Галия Сафиуллина. Заһидә. Ирек белән Ира заводта бергә эшләгән иптәшләрен чакырып, кафеда кечкенә генә туй ясадылар. Мәчеткә барып никах укыттылар һәм матур гына яшәп киттеләр. Правком аларга шул ук тулай трактан зур бүлмә бирде. Барына шөкер итеп, югына риза булып яшәделәр. Бер ел була дигәндә, тормышларын матурлап уллары Илдар дөньяга килде. Менә Илдар тугач тотынды мугҗизалар. Ирек нишләптер эштән соңга калып кайта башлады. Кая булдың дигәч, подработка дип алдады. Ира башта түзде. Бер-ике ай узу белән Ирек кунарга да кайтмады. Илдарын да сагынып кайтмый иде ул. Нидер булды Иреккә. Шуннан соң Ира уртага салып яхшылап сөйләшергә уйлады. Чираттагы кайтмый калган көннең иртәгесен Ира күзен дә йоммыйча аны иртәнгә чаклы көтеп утырды. Бераз төшереп алган, бик күтәренке кәеф белән кайтып керде Ирек. «Я, әйт инде, кадерлем, бүген кайда булдың инде? Тагын подработкадамы? Зинһар дөресен сөйлә, алдаганыңны кичерә алмыйм», диде Ира. «Алдамыйм, дөресен әйтәм, Ира. Үзем дә сөйләшергә теләгән идем. Мин бит башка берәү белән очрашып йөрим. Ул миннән бик күпкә яшь, тиздән безнең балабыз туачак». Ираның башына әйтерсең лә чүкеч белән китереп суктылар. Ул берни дә әйтә алмады. Бары тик яшь тулы күзләре белән Иреккә тутырып карап: «Ә Илдар? Илдарның нинди гайбе бар? Ул бит ятим булып үсәчәк», дип кенә әйтә алды. «Мин дә, син дә ятимлектә үстек бит әле. Ул да үсәр», дип ишекне шап итеп ябып, киемнәрен дә алмыйча өйдән чыгып китте Ира. Ира катып калды. Кулына япь-яшь баласын тоттырып, бер тиен акчасыз калдырып, язмыш аны тагын яр кырыена илтеп ташлады. Аның озак вакыт башына сыймады бу хәл. Ләкин ул тырышты, тырмашты, идән юды, базарга чыкты, улын кеше итәр өчен бөтен көчен куйды. Һәм бөек Аллаһ Тәгалә аңа ярдәм бирде. Сынауларны сабырлык белән узды ул. Еламады, зарланмады, түзде. Бәхет тауына менү өчен Ирага бик күп тартыкрыкларны узарга, пычрак инешләр аша йөзәргә туры килде. Шулай уйланып бара торгач, алар шәһәрнең икенче ягына да килеп җиттеләр. Ислам аны тулайтрак янында төшереп калдырды. Яхшы тормышка инде яләшеп баручы Ираның тулайтракка килеп керү белән тыны кысылды. Мондагы тормышы исенә төште. Бу истән, тынчылыктан аның башы әйләнеп китте. Килеп керүгә борынын тымалады. Икенче катка күтәрелгәндә әздән генә егылмый калды. «Эх, нинди матур тормыш бирде бит миңа Аллаһым», дип сөйнеп куйды. Ике кулында ике пакет, көч хәл белән күтәреп менде. Башта үз бүлмәсенә керергә теләсә дә, иң беренче итеп Заһидәнең ишеген шакып карарга булды. Шакый, ачучы юк. Тагын шакый. Тик ачучы һаман юк. Күрше бүлмәдән гомер буе шушы йортта яшәүче Мәрзия карчык башын чыгарып: «Шакымада, ул йоклый. Кичә төне буе алар Гадилә белән ичеп яттылар. Баласының елаганын да ишетми, оятсыз. Тихоня гына йөрүче кыз алкашка әйләнеп бара бит, Ира. Син кара бу кызыңны», диде дә ишеген шап итеп ябып куйды. Шул ишек тавышы Ираны сискәндереп җибәрде. Ул Мәрзия карчыкның сүзләрен ишетүен ишетте, әмма башына сыйдыра алмыйча аптырап калды. Булмас. Дөрес түгелдер, булмас. Аның ишекне кабат шакырга хәле калмады. Ул сыгылып төште. Кулындагы авыр пакетларының шап итеп идәнгә төшеп китүеннән айныган сыман булды. Шул арада эчке якта бала елаган тавыш ишетелде. Берәү торып, шыгыр-шыгыр ишек ачкычын борырга тотынды. Ира һаман аңына килә алмыйча ишеккә карап катты. Ишек ачылды, чәчләре тузып беткән Гадилә: «Сезгә кем кирәк?» диде, ачылып бетмәгән күзләрен Ирага текәп. «Мин сиңа хәзер күрсәтәм кем кирәген. Бар, эзең булмасын бу бүлмәдә. Чыгып кит хәзер үк», дип аны төртеп җибәрде. Үзе тизрәк бала яткан кровать янына юнәлде. Мәрьям әнисенең уянганын көтеп җиткезә алмаган булса кирәк. Асты юешләнгән, өсте ачык, бер бармагын шуп-шуп суырып ята. Ира тизрәк баланы кулына алып күкрәгенә кысты. Күзеннән яше атылып чыкты. «Балам, сине карамыйлармы нисың? Нишләттеләр сине, сабыем?» диде, үпте дә үпте. Ыштаннарын алыштырып, соскасын каптырды. Шул арада Гадилә киемнәрен җыштырып чыгып сызды. Ә Заһидә йоклый. Беркемне ишетми. Ира бүлмәгә күз йөртеп алды. Тәртип беткән.
Нишләгән соң бер-ике ай эчендә Заһидә? Нишләгән? Аны кем бутаган? Үзе эше түгел, иренең ишүенә дә түзә алмый иде бит ул. Эх, бу иратлар, хатын кызның юлдан язуына күпчелек аларга ипле бит. Илнарын көтеп туйганнан соң эшәргә тотынды микән? Әллә чарасызлыктан аптырап микән? Бүлмәсендә леккеге кебек чисталык юк. Почмактагы шүп савытында буш шишәләр. Димәк, бу инде күптәннән башланган. Килеп китәргә вакыты да булмады бит иренең соңгы араларда. Заһидәне ничек тә булса бу хәлдән коткарырга кирәк. Ире тиз генә барып форточканы ачты. Балага ашарга ботка пешерергә куйды, бүлмәне җыештырды. Ул арада Заһидә башы каты авыртудан ыңгыраша күзләрен ачты. Ирапа, син каян килеп чыктың? Мин сине шундый сагындым, Ирапа. Ул Ира апасына килеп ябышты. Аны кочаклап, каты итеп еларга тотынды. Ире башта аны каты итеп ачуланырга, кирәген бирергә уйлаган иде. Аннан йомшарып китеп, үзе дә кочаклап алды. Икесе бергә елый-елый барып утырдылар. Заһидә, ни булды сеңлем? Ни эшләвең бу? Әнә шул рюмкаңны кулыңа алганда балаңны уйламыйсыңмы? Уйлыйм, Ирапа, уйлыйм. Юк, монда уйлаганга охшамаган. Күптәнме? Күптән башладыңмы? Заһидә дәшмәде. Аның акланырга хәле юк. Каты итеп башы авырта. Хәер, нәрсә дисең соң? Гаепле ул, гаепле. Ира куркып калды. Калдырып китсә, Заһидә аякка баса алмас дип курка. Алып та китә алмый. Үзе дә әле берничә ай гына яши бит исламда. Исламга бу турда сөйләргә дә читенсенә. Һәр көнне аның янына килеп тә йөри алмый. Казанның икенче башы бит. Коткарырга да кирәк. Бераз чиста һава суларсың дигән булып, Заһидәне урамга чыгарып җибәрде. Ул чыгып китүгә, паспортын алып, тиз генә адресын карады. Кайсы районнан икәнлеген укыды, авылын белде. Ничек булса да вакыт табып, әнисен алып киләсе иде дип уйлады. Ислам аңа ышандырды бит. Тик әнисен алып килгәнче Заһидәне айнытып, туры юлга бастырасы бар. Анысы җиңел булмас. Ара ерак. Ул Заһидә йөреп кергәч, аның белән бик әйбәтләп сөйләште. Заһидә елый да елый, башка эчмим дип ант итте. Ира аңа алып килгән әйберләрне бушатып, бүлмәсен җыештырып, баласын карап чистартып чыгып китте. Заһидә уйга чумды. Чыннан да, аның алдында ике юл бар. Берсе уңга, берсе сулга. Үзенең дә, баласының да тормышлары нинди юлдан китүенә карап төзеләчәк. Ул катгый карар кылды. Гадилә аның янына шишәсен тотып көн сайын диярлек керде. Заһидә аны бурып кына чыгарды. Әкренләп үзен кулга алды ул. Ләкин аның акчасы бетте. Ул ни эшләргә белми аптырады. Кемнән сорарга да кыймый. Ир апасы да юк ичмасам янәшәсендә. Мәрьям дә бәләкәй бит, эшкә дә чыга алмый. Иртән баласын күтәреп, ул эшләгән җиренә ашхана директоры янына керде. Барысын да сөйләп бирде. Аңа 1-2 сәгатькә савыт-саба юрга рөхсәт иттеләр. Кичен күрше әбигә баласын калдырып, ул эшкә йөрергә тотынды. Җиңел булмады әлбәттә аңа. Шулай да ашарлык эчәрлек кенә акча эшли алды. Аннары төнлә баласын йоклатып, ир апасы урынына идән юарга да урнашты. Анысы тагы да авыр булды. Бер-ике ай чамасы узды микән, Ира куркып кына булса да исламга үзенең яңа планы турында сөйләде. Ислам тыңлап та бетермәде, ярар диде. Ира күчтәнәчләрен алып, алар юлга чыктылар. Казаннан шактый ерак урнашкан бу авылга төш авышкан вакытта гына килеп җиттеләр. Кешеләрдән сораша Заһидә яшәгән өйне таптылар. Ишек алдына керделәр. Ишектә йозак. Кая киткән булырга мөмкин икән дип аптырап басып торганда, иске халаттан кулына сетка белән печән тоткан бер карчык килеп керде. Беренче булып Ира дәште. Исәнмесез, Гөлсем апа? Хәлләрегез ничек? Ни хәлләрдә яшисез? Аллага шөкер, кызым. Син кем буласың? Бер дә күргән кешем түгел. Ни кирәк сиңа дип, Гөлсем ишеккә таба баруын дәвам итте. Кесәсеннән ачкычын чыгарып, ишектәге йозакны селкеткәләп алды. Мин, апа, Заһидә яныннан кайттым. Сезгә хәбәр алып кайттым. Гөлсемнең кулыннан ачкычы төшеп китте. Маңгайыннан бұршақ тир бәреп чыкты. Ул кинәт кенә Ирга борылды да
Ул кайда, кызым? Ул исәнме? Әллә ул исән саумы, кызым? Исән сау, апа, исән сау. Әйдәгез өйгә керик. Мин сезгә барысын да әйбәтләп сөйләрмен. Гөлсем кире борылып, ишектәге ачкычны борырга теләп матаукланды. Әмма ачкычның ярыкка төшеп киткәнен үзе дә сизми калган иде. Ул кабалана баскычның идәннәрен куптара башлады. Үзенең куллары калтырый, балтасын таба алмый интекте. Гөлсем апа, утырыгыз әле, борчылмагыз, бар да яхшы. Хәзер Ислам ачкычны алыр да ишекне ачып өйгә узарбыз. Мин сезгә барысын да сөйлим. Кайгырырлык берни юк. Тынычланыгыз дип, ул Гөлсем апасын иң башыннан тотып, кырыйгарак алып китте. Үзе Исламга ачкычны эзләргә кушты. Ислам ачкычны табып ишекне ачты да, ире белән Гөлсем өйгә уздылар. Гөлсем көч хәл белән үзен кулга алды. Син кимсең, кызым? Кая минем кызым? Ник ул миңа хат та язмый? 1 ел бит инде. Үләргә генә калды бит. Йылы-йылы күзләрем күрми башлады бит, сеңлем. Тынычланыгыз, апа, тынычланыгыз. Ул йылы юк башлаган Гөлсем апасының иңнәреннән кычып алды. Исән сау, исән сау диде. Тик кызы бар дип ничек әйтергә соң? Ул бит аның авырлы килеш чыгып киткәнен дә белми. Әгәр ул хәбәрне әйткәч егылса, без бит ул Илнарны эзләп Казанга чаклы бардык, Заһидәнең укытучысы белән. Ул торган йортка кердек. Илнарның хатыны әйтте, мин сезгә булышам, аны эзләп табам диде. Ә ул Илнарны күрдеңме соң син, кызым? Илнары аның беләнме? Юк, апа, ул аны Казанга алып килеп тулай тракка урнаштырган да ташлап киткән. Я Аллам, шулай буласы билгеле иде инде. Тыңламады ул мине, тыңламады. Ул кеше түгел дип күпме әйттем. Укырга бармыйча шуңа ярып китте бит. Тыңламады. Аның гаиләсе 2 улы бар бит. Хатыны да аптырап калды. Без барганда Илнар тагын эшкә китте диде. Ул өйдә юк иде. Өйдә булмагач, аны хатыны каян тапсын? Көндә хәбәр көтәм. Көндә. Әйе, Заһидә тормышын бик авыр гына башлап җибәрде, апа. Сез аны ачуланмагыз, зинһар. Аның язмышына шулай язылган булгандыр, күрәсең. Ул аңлады, ләкин соң аңлады шул. Иң мөһиме, ул исән сау, Гөлсем апа. Урыны бар, тулай торактан 1 бүлмә бирделәр үзенә. Ул нинди акчага яши? Эшлиме соң? Әйе, диде Ира. Хәзергә эшләми әле. Нигә? Нигә эшләмәгәч синең белән утырып кайтмадысың? Әнисе кирәк түгелдер шул. Иске халатының чабуына күзләрен сөртеп алды ул. Юк, кем, Гөлсем апа, алай димәгез, зинһар. Ул бик үкенде, бик елады. Сезне сагына, тик кайтырга курыкты. Нигә курыкты? Мин бит шайтан түгел, кызым. Үлеп китәм бит инде шул кайгыдан. Күрә дә алмыйча үләм бит дип, сулкылдап елады. Гөлсем апа, әйдә алып китәм аның янына, барасыңмы соң? Бармый кая, барам, кызым. Сез утырып торыгыз. Мин идарәгә төшеп эш урыныма кеше табуларын сорап менәм. Ирегезгә дә сезнең янга керергә әйтермен, диде Гөлсем. Ул өйдән чыгып китте. Ишек алдында басып торучы Иратка өйгә керергә кушты. Ира ул арада чәй әзерли башлады. Ислам керде. Ислам, мин Гөлсем апаны алып китәргә булдым. Син каршы түгелме? Юк инде, Ирочкам, нишләп каршы булыйм? Вәт Заһидә шатланыр. Шатлануын шатланыр, ләкин бит аның кызы барын әйтергә курыктым, Ислам. Ничек әйтергә соң? Ира, әйдә бине башта безгә алып барыйк. Ничек итеп очраштырырга, Мәрьям турында ничек әйтергә икәнлеген аннары уйлашырбыз. Рәхмәт инде сиңа, кадерлем минем. Рәхмәт, Ислам, дип, Ира аның битеннән үбеп алды. Минем өем синең өең, Ирочкам. Әйдә алып китә бине. Аннары мин Заһидәне баласы белән алып килермен. Аңлашырга бездә яхшырак булыр икесенә дә. Алар юлга кузгалганчы, Гөлсем тиз генә сарай янына кереп хәбәрне әйтеп чыкты. Юлда барысы да тын гына бардылар. Ара-тирә ир гына әбинең хәлен сорашкылады. Гөлсем юл буе кызын уйлап барды. Әле Заһидәсен каты итеп ачуланды, әле исән сау булуына сөенеп бит алмады. Ярар, нишлисең? Сәламәт кенә булсын. Аннары күз күрер. Киләсе елга бәлки укырга керер. Тормышын яңадан башлар дигән фикергә килде. Ул күбрәк шатланды.
Теге затсыз әдәм Илнарның кызы янында булмавы күңеленә бераз җылылык бирде. Көн суынып, бераз иңгер-миңгер төшә башлады. Кояш байып, дөньяга төн караңгылыгының хуҗа буласы килә. Казанга килеп керделәр. Гөлсем Казанны быел икенче тапкыр күрә. Озакта бармый, алар зур гына 2 катлы йорт янына килеп туктадылар. Апа, килеп җиттек. Әйдә, әкрен генә төшәбез дип, Ира аны култыклап диярлек машинадан каршы алды. Әйдә, Гөлсем апа, өйгә керик. Бүген бездә йокларсыз. Иртәгә Заһидәне барып алып киләбез. Юк, кызым, юк. Мин сезгә кермим, балакаем. Кая керү? Мине Заһидә янына гына илтеп куймассыз микән дип, аяк терәп өйгә кермәскә булды Гөлсем. Апа, керәбез әле. Кереп, Ирочкам пешергән тәмле ашларны ашыйсыз. Аннары мин кызыгызны алып киләм. Ярыймы дип, Ислам апаны җилтерәтеп өйгә алып кирип китте. Ул Исламнан әллә курыкты, әллә башка чара калмады, ризалашты. Ира тиз генә ашарга әзерләде. Гөлсемне йокы бүлмәсенә кертеп яткызды. Бераз ял ит, апа. Шәйләр эчкәнче ял ит, яме дип, аш бүлмәсенә кирип китте. Янына Ислам керде. Алар шыпырт кына озаклап сөйләштеләр дә, Ислам Заһидәне алырга китте. Ира Мәрьям турында ничек әйтергә соң дип куркуга калды. Ничек? Әллә соң әйтмәскәме? Әгәр баласы белән кирип баручы Заһидәне күргәч егылып китсә, нишләргә? Я Раббым, үзең ярдәм ит инде, үзең җиңел юлын тап дип Аллаһыга ялварды ул. Ислам килеп кергәндә, Заһидә баласын йоклата иде. Ислам абый, ни булды? Әллә Ира апа белән берәр нәрсә булдымы дип куркып калды кыз. Юк, Заһидә. Ира апаң да, улыбыз да исән саулар. Мин сине алырга килдем бит. Нигә? Ислам абый, нигә шулай төнлә килдегез? Берәр нәрсә булдымы әллә? Заһидә, утыр әле. Утыр син дип, җайлы гына Заһидәне утыртты. Без бит Ира апаң белән уйладык та, синең әниең янына бардык. Әни янына? Каян таптыгыз сез аны? Ничек бардыгыз? Заһидә калтыранган куллары белән күз яшьләрен сөртеп, Ислам абыйсына тутырып карап куйды. Ислам да куркып китте. Ул Заһидәнең акырып елаганына, каршы килүенә әзерләнеп килгән иде бит. Ислам белән Ирга хәзер саваплы да, бик авыр да мәсьәләне шишәргә туры килә. Ира апаң каян алгандыр адресыгызны, белмим сеңлем, ләкин ул дөрес эшләде дип уйлыйм, Заһидә. Мин дә бардым әниең янына. Ул исәнме, Ислам абый, исәнме? Ничек ул? Заһидә сулкылдап елый. Аның шул хәтле әрнүле, үкенүле йөрәк ярасы аша чыккан күз яшьләреннән Ислам югалып калды. Заһидәне ничек итеп тынычландырырга белмәде. Әйе, авыр хәл бу. Әле аның әнисе белән очраштыру тагын да катлаулырак булачак. Я Аллам, ярдәмеңне бир инде дип, Ислам авыр сулап куйды. Заһидәнең бераз тынычланганын көтте ул. Шулай да барыбер әйтергә бит. Ул бит Заһидәне баласы белән икесен алырга дип килде. Ислам абый, әни минем монда икәнемне белдеме соң? Баламны әйттегезме? Әйе, Заһидә, синең монда яшәүеңне әйттек без. Мәрьям турында сүз кузгатмадык. Заһидә, әйдә киен, җыен сеңлем. Ул бездә. Сездә? Сез әниемне Казанга алып килдегезме? Шул чак Заһидәдә курку хисе белән шатлык хисе көрәшергә тотынды. Ул шатланды да, шул ук вакытта бик курыкты да. Әнисен бик сагынды бит ул. Төннәр буе кызы йокыга киткәч, ул башка берни уйлый алмады. Бары тик әнисен уйлады, аны сагынды. Кайсы вакытта төнлә торып, баласын алып әнисе янына кайтып йыгласы килде аның. Ләкин әнисе өчен бик курыкты. Аның бала табуын күтәрә алмас дип шикләнде. Ул үзенең нык ялгышканын, тормышында зур хата ясаганын да аңлады. Ләкин кызы тугач, күкрәгенә кысып, аны бер нәрсә белән дә алыштыргысыз йөрәк җимешен, иң зур бәхет кышын, ул тере Аллаһ бүләге дип кабул итте. Тик әнисе күзенә ничек күренәсен генә белмәде. Ислам абый, мин әниемне бик сагындым, бик. Сагыну хисем үлчәүләргә сыймаслык. Ләкин бит ул минем бала тапканымны белми. Нишләргә соң? Баламны күрсә, йыгылып үләчәк. Үлмәс, сеңлем, үлмәс. Алла ярдәмен бирер. Аллаһ Тәгалә сиңа бу кызыңны бүләк ясап биргән. Әниеңә дә юлны ул үзе күрсәтүче. Җаен табар дип уйлыйм.
Мин Ира апаңа әйтеп калдырдым. Ул әниеңне әзерләргә тиеш. Заһидә тиз генә бала әйберләрен җыйды да Ислам абыйсы белән аларга китеп бардылар. Юлда Заһидә бик курыкты. Билгеле, аның хис-тойгылары буталып бетте. Ул нишләргә дә белми. Әнисен сагынуы, аңардан оялу, курку барысы да башын калкытты. Алар зур гына йорт янына килеп туктадылар. Машинадан чыгарга аларга Ислам булышты. Машина тавышы якын ук ишетелгәч, Гөлсем яткан җиреннән торып тәрәзәгә килде. Ләкин урамда караңгы иде, берни күренми. Ишек ачылган тавышка алгы якка чыкты. Аннан Ислам кирип килә иде. 2 пакет белән бала киемнәре тоткан. Каршы алыгыз. Мәрьям килде дип сөйләнә. Гөлсемнең дөп-дөп типкән йөрәге бераз тынычланды. Юк, бу аның кызы Заһидә булмады бит дип бүлмәсенә таба кире борылды. Дуслары яисә туганнары килә ахры дип уйлады ул. Озак та үтмәде, кулына баласын күтәргән Заһидә килеп керде. Аның куркудан аппак булган йөзен күреп, Ира апасы да көчкә аягында басып калды. Заһидә ишек төбендә, өйдә тынлык. Ярый әле кулындагы баласы изрәп йоклап киткән. Кинәт кенә зал яктан йөрәге кушуы буенча Гөлсем чыгып басты. Ана белән кыз. Йылдан артык очрашмаган, күрешмәгән ана белән бала кара-каршы, күзгә-күз карашып катып калдылар. Заһидә әнисен күргәч, көч-хәл белән баскан урынында егылмый калды. Әнисе күзгә күренеп ябыккан, бөкрәйгән, уң күзе чак кына ачыла. Кара әле әнисен ничек картайткан бит ул. Шундый матур, таза, ак Гөлсем иде. Заһидә бер мизгел эчендә үзен күрә алмас булды. Хәтта ул үзеннән җирәнде. Газиз анасын нинди хәлгә төшергән бит. Адәм хурлыгы. Шулмы баласын ялгызы үстергән анага мәрхәмәт, рәхмәт. Ул менә хәзер генә үзенең әнисенә нинди авыр хәсрәт ясаганын аңлады. Гөлсем нарасыйны Заһидәнең баласы икәнен чамалады. Аның ел буена кызын сагынып, ачуланып, әрнеп елап ятудан булган йөрәк яраларын нәкъ менә шул бала юып алган кебек булды. Ул кызына каршы килде дә, үзе дә сизмәстән Заһидәнең баласын, оныгын кулына алды. Күз яшьләре оныгының киемнәренә агып төште. Аны күкрәгенә кысып елап җибәрде. Бу күз яшьләре шатлык яшеме, кайгы яшеме? Гөлсем үзе дә белмәде. Заһидәнең калтыранган тавышы белән «Әни, әнием, саумы син» дигән соравын Гөлсем әллә ишетмәде, әллә ишетеп тә дәшмәде. Ул Мәрьямне тоткан килеш елады да елады. Заһидә аяк киемен салып, әнисе артыннан атлады. Гөлсем Ислам белән Ирадан оялыпмы, әллә инде ни эшләгәнен белмичәме, беренче каттагы кунак бүлмәсенә юнәлде. Заһидә түзмәде. Әнисе белән баласын кочаклап, үкереп елады. Әни бәгърем, гафу ит мине, кичер, зинһар, кичер алсаң. Мин сине нинди әрнүләргә салдым бит, әнием. Сине тыңламадым, качып чыгып киттем. Әнием, мин бит авылдан чыгып киткәндә авырлы идем, сиңа әйтергә курыктым. Син мине баладан арындырырсың дип курыктым мин, әнием. Шуңа күрә качып китәргә мәҗбүр булдым. Син мине бер үзең тәрбияләп үстерүеңне, минем өчен генә яшәүеңне һәм минем өчен күпме хәсрәт күрүеңне тоеп яшәдем. Мин барысын да аңладым, әнием, ләкин соңрак аңладым шул. Әйе, мин кызым бу елны яшәмәдем. Кеше синең турында сорамасын дип башымны еп йөрдем. Әйтерсең, барысы да миңа бармак төртеп күрсәтәләр. Иртән эшкә төне буе йокламаган, ашамаган гәүдәмне көч-хәл белән алып чыга идем. Ашаудан калдым. Хәтта айлар буе кайнар аш та пешергәнем булмады. Уң күзем күрми башлады. Аякларым атламый торган булды. Пенсиягә дә берничә ел бар, шуңа өстерәлеп йөрдем эшкә. Нигә соң бер кисәк хат булса да язып салмадың? Мин биргән ул йөрәгең ничекләр түзде соң, кызым? Каян эзләргә дә белмәдем бит сине. Миңа бик авыр булды, кызым, бик авыр. Казанга Сарапаң белән теге әдәм, кем әле ул, каһәр суккан Илнарны эзләп бардык бит. Хатыны берни белми, 2 улын кочаклап утыра. Ир дигәне каядыр эштә ди. Әни, минем аның турында ишетәсем дә килми. Ул мине алдады. Мәрьям әнисе белән әбисе сөйләшсеннәр дип ахры
татлы гына йоклый. Гөлсемнең Заһидәне алып кайткан беренче көннәре исенә төште. Мәрьям гел кызына охшаган. Әллә шуңа дамы ул оныгыннан күзен ала алмый. Шундый матур түгәрәк йөзле, чәчләре дә Заһидәнеке төсле бит. Кыйып куйган Заһидә. Заһидә мондый җылы очрашуны көтмәгән иде. Ул кызы туганнан бирле әнисе янына ничек кайтасын уйлап йөрде. Тик әнисе кызын кичермәс, кабул итмәс дип курыкты. Ничекләр итеп авылга, күршеләргә кайтып күренергә дип күпме йокысыз төннәр уздырды ул. Менә ул мизгел, менә ул көн килде. Аллаһ Тәгалә үзе ярдәмен бирде. Мәрьям Гөлсемнең чарасыздан, аптыраудан, кайгыдан катып беткән йөрәген дә йомшартты. Кыз белән ана бик озак сөйләштеләр. Заһидә әнисенең кулларын үбә-үбә елады да елады, гафу сорады. Ирочкам, син чәй янында әбигә Заһидәнең кызы турында әйтмәдеңмени дип сорап куйды Ислам. Юк шул матурым, юк, әйтә алмадым бит. Аллаһ ярдәмен бирсен дип аңа ялвардым. Курыктым мин, Ислам, курыктым. Без аның белән чәй эчтек, ашаттым мин аны, әмма әйтә алмадым шул. Аның күзе гел тәрәзәдә булды. Ул кызын көтте. Ислам, карале. Аллаһыбыз безнең ялваруларны ишетте бугай, үзе ярдәм итте бит, үзе. Мәрьямне күргәч, әби тавышланыр, я авып китәр, я булмаса каты итеп елар дип бик курыккан идем. Шул гынахсыз сабый бала барысын да җайга салды бит шөкер. Әнә ничек матур итеп сөйләшәләр. Озак бит инде. Аңлашсыннар. Аларның сөйләшер сүзләре бик күп. Заһидә бик бетеренде. Аның вөҗданы газап чигеп яшәде. Мин яхшы беләм, ул нык борчылды. Әнисен сагынды ул, бик сагынды. Кем абынмыйсың бу дөньяда, Ислам, кем? Барыбыз да ялгышлыклар эшлибез. Бу Аллаһның сынавымы, күрәчәкме, тәкъдирме? Ислам, рәхмәт сиңа, кадерлем. Заһидәнең әнисен табып алып килдек. Аларны очраштырдык. Ничә кешене бәхетле иттек. Рәхмәт, минем алтыным. Ярый инде, Ирочкам, мине уялтма. Гел рәхмәт тә рәхмәт. Сиңа рәхмәт, Ирочкам. Минем бәхетем бит син. Син килгәч, минем тормышым 100%-ка үзгәрде. Мин яңадан яши башладым, рәхмәт, кадерлем. Ирочкам, сиңа атап шигырь чыгардым әле бүген. Тыңла әле зинһар өчен дип ул, күлмәк кесәсеннән бөгәрләнеп беткән бер кәгазь кисәге чыгарып, яшь малайлар кебек каршысына басып, ирга шигырь укыды. Ирга шигырь укыды. Тормыш матур, нинди рәхәт яшәүләре дөньяда. Язмышыма шөкер итәм, бәхет язган миңа да, бәхет язган миңа да. Гомерләр бик тиз уза, беликче кадерләрен. Ирочкама шигырь яздым, салып йөрәк серләрем. Күңел күгем гел кояшлы, урын юк болытларга. Син булганга яшәү җиңел, бирешмим сагышларга, бирешмим сагышларга. Яшик бергә синең белән, санамый гомерләрне. Үкенерлек итмигәле Ходай биргән көннәрне, Ходай биргән көннәрне. Каян мондый матур сүзләр таптың, Ислам? Матур хатын тапканны сүзләреңне таптым инде җимешем. Анысы авыр булмады. Алар кочаклашып, тәрәзә каршына килеп бастылар. Ислам, карале син бүгенге төннең матурлыгына, карале. Ай үзе тулган, үзе бөтен йолдызларны янына җинаган да, үзенең серле нурын сибеп йолдызларга нидер сөйли. Әллә безнең шатлыкны уртаклаша микән? Шулайдыр, әйме, Ислам? Шулайдыр, минем күз нурым, шулайдыр. Бәлки ул безнең бәхтебез турында сөйлидер. Без бик бәхетле бит, Ирочкам, әйме? Әйе, Ислам. Мин бу бәхет турында күп хыялландым. Хыяллар тормышка аша дигән сүзләрне уйдырмагына дип уйлыйдым. Ул чын икән, Ислам. Күз тимәсен бәхтебезгә. Аннан ул айга карап мондый җыр башкарды. Күз тимәсен бәхетемә, сыкланмагыз артыгын. Язмыш җиле кырытмасын яшәвемнең шатлыгын. Бәхеткә күз тия диләр, сакларга кирәк аны. Минем бит гүзәл тормышның шау чәчкә аткан чагы. Бәхетемә күз тимәсен көнләшмәгез сокланып. Бәхетемне бүлешәмен моңнарыма көй салып. Бәхеткә күз тия икән, Сөбханалла диегез. Аллаһ биргән бүләккә шөкер итә белегез. Ирочкам, син каян алдың бу җырны? Җырлаганыңны беренче тапкыр ишеттем. Бик моңлы икән бит тавышың.
Бүген радиодан җырлыйлар иде. Миңа атап язылган ахырысы. Сүзләрен отып алдым. Менә, ай белән йолдызларга җырлавым. Миннән көнләшмәсеннәр дим. Күз тирә күрмәсеннәр тагын. Яшь вакытымда гел сәхнәдә идем мин. Әби генә җырчы булу теләген сүндерде. Моңлы кеше бәхетле булмый. Онот дип, мине кичләрен клубка чыгармый иде. Анардан качып сәхнәгә менә идем. Аннары Казанга килгәч тә, заводта эшләгәндә үзешчән сәнгатьтә катнашып урыннар алдым. Тормышка чыгып бала тапкач ынтылды ул сәхнә тормышы. Гәрчә бик сагынсам да. Әле яры җырчы булып китмәгәнсең, җаным. Нигә? Соң миңа инде точно эләкмәгән булыр идең аннары. Шуннан куркам дип, ирыны кычып алды Ислам. Җүләрем, безне Аллаһ Тәгалә барыбер кавыштырган булыр иде. Чөнки безнең язмышлар күкләрдә үк кушылып язылган инде дип, Исламның кочагына тагын да ныграк сыенды ира. Әйе, алар бүген бик бәхетлеләр. Алар бүген ана белән баланы кавыштырдылар. Ана белән бала арасындагы üzülгән җепне мәңгелеккә дип ялгадылар. Моннан да изге эш була аламыни? Заһидә белән Гөлсем төне буе сөйләшеп чыктылар. Иртән аларны борыннарын кытыклап өй эченә таралган тәмле бәлеш исе уятты. Кечкенә Мәрьям дә әнисе белән әбисен сөйләштерде. Йыклады да йыклады. Аның уянганын көтеп арыган Гөлсем анаган кулына алды. Шул хәтле газиз, якын булыр дип уйламаганда иде ул аны. Аерыла алмыйча, күкрәгенә кысып яратты. Кызына булган сагышлы ачуы да юкка чыкты. Әйтерсең, Гөлсем өчен бүген яңа тормыш башланды. Тиз генә бәләкәчнең өстен башын алыштырды да Заһидәгә имзергә бирде. Кызым, әллә минем белән авылга кайтасызмы? Әнием, әлегә мин Казанда калыйм инде. Бираздан кайтырбыз. Әле Мәрьямне хастаханәгә дә йөртәсем бар. Аннары авыл халкыннан да ыялам әни. Кеше күзенә ничек кайтып күренергә? Башта синнән куркып яттым, әнием. Буласы булган инде, кызым. Минем Мәрьям кызым бар бит бу дөньяда. Теләсә ни әйтсеннәр. Бик күп сөйләделәр инде. Әни, мин гел сине жәлләп яттым. Әни ничек түзәр бу хурлыкка дип. Минем, синең тәкъдир шулай язылгандыр, кызым. Аннары бала ул хурлык түгел бит. Юк, әни, мин әлегә кайта алмыйм. Алар сөйләшкән арада тавышларын ишетеп бүлмәгә ире килеп керде. Ничек йокладыгыз, туганнарым? Безнең өй бит бик тыныч. Тавышыгыз ишетелмәде. Мәрьям дә йоклады бугай. Әйе, йокладык, ире кызым, диде Гөлсем. Балакаем, сиңа Алланың рәхмәтләре яусын инде. Минем кызым янәшәсендә син булмасаң, белмим, ул ни эшләгән булыр иде. Төне буе сиңа рәхмәтләр укыдык, кызым. Әйе, без бер-беребез өчен зур таяныч булдык, Гөлсем апа. Вакытында ул да миңа нык булышты. Саздан тартып чыгарды дисәм дә ялгышмам. Ярый, хәзер бар да яхшы, Гөлсем апа. Сез кичерегез кызыгызны. Калган тормышы аның яхшы булачак, ант итәм менә. Рәхмәт, ире кызым, рәхмәт. Гөлсем апа, хәзер ашыйбыз да сине Ислам хастаханәгә алып барыр. Ул әле эшләре белән чыгып китте. Кая? Нинди хастаханәгә? Апа, Исламның энесе табиб булып эшли. Күзегезне күрсәтеп алабыз әле. Эй, балакаем, мин бит сорамадым да, кирәкмәс иде инде. Кирәк, Гөлсем апа, бик кирәк. Авылга булай җибәрмибез. Күзегезне каратырга кирәк. Күзегезне генә дә түгел, әле бөтен җирегезне күрсәтү кирәк булыр, Аллаһ буйырса. Авылда хатын-кыз гел эштә инде ул. Үзен карарга аның вакыты юк. Шуңа да сине ремонтка кертәбез, апа җаным. Эй, ирапа, дип Заһидә сүзгә кушылды. Бигрәк әйбәт булыр иде ул. Әнине бик тә табибларга күрсәтәсем килгән иде. Рәхмәт яусын сиңа, ирапа, рәхмәт. Я ярый, күзләрне чылатмыйбыз, кечкенәбез уянганчы ашап эчеп алабыз. Аннары Гөлсем апаны Ислам кайтып алып китәр. Заһидә, син әниең белән барырсың. Мәрьямне үзем карап торырмын. Ярыймы? Барам, ирапа. Алар ашап эчкәч, Мәрьям дә уянды. Тик Ислам бик тиз кайтып җитте. Алар тиз генә киенеп, хастаханәгә юнәлделәр. Анда аларны уртача буйлы, бик ягымлы бер ир-ат каршы алды. Ул Исламга абый дип дәшкәч, Заһидә аптырап та калды. Бу кем булыр икән?
Ислам абыйга охшаган да җитмәсә дип уйлап алды. Бу кеше аларны эшкә калып кирип китте. Заһидәгә бу ир заты нигәдер якын, таныш булып тоелды. Әллә соң Ислам абыйсына охшаган булганга микән? Ярый, хәзер әнисен күрсәтергә кирәк. Бу табибның кем икәнлеген ачыклау мөһим түгел. Ул бер кабинеттан чыкты, икенчесенә керде. Аннан чыгып, аларны икенче катка алып менеп китте. Аннары бераз көтегез дип, янә башкасына юнәлде. 10 минутлап вакыт узды микән? Чыгып, Гөлсем апаның паспортын сорап алды. Озак та үтмәде, ул аларны беренче катка алып төшеп, бер кабинет янында утырып торырга кушып, үзе шунда кирип китте. Заһидә сүз дәшәргә дә куркып, артыннан чапты да чапты. Ниһаят, шәфкать туташы Гөлсемне чакырып алды. Заһидәне кертмәделәр. Заһидәгә бу вакыт бик озак тоелды. Көтә-көтә арып бетте. Ярты сәгать чамасы вакыт узгач кына Исламга абый дип дәшкән, аларны каршы алган мөлаим табиб чыкты. Сез апаның кызы буласыз бугай дип сорады. Әйе, мин аның кызы дип Заһидә торып ук басты һәм Илгиз белән аларның күзләре очрашты. Бу нинди очрашу? Бу нинди сихри күзләр? Бу бит күзләр генә түгел. Бу үзе бер серле дөнья. Шаулап үскән урманнары, ак шымыртлы язлары, шау чәчәкле җәйләре, саф чишмә сулары булган искиткеч матур, серле дөньяны үз иченә алган күзләр. Заһидәнең әле бу вакытка чаклы мондый матур, серле күзле кешене күргәне юк иде. Ул телен йоткан кеше сыман озак карап торды аның күзләренә. Башка сүз дәшмәсә ярар иде дип вакытны сузарга теләп, күзләрен ала алмый катып калды. Бу кешенең хәтта җиле дә шундый җылы иде. Язгы шымырт исле кичке яз кебек тоелды Заһидәгә. Аның катлаулы тормыштан каткан күңеле кинәттән йомшарып китте. Хәзер дөньяның ак төсегенә хакимлек иткән кебек булды аңа. Ул үзен биек тау башында хис итте. Шул тау башыннан төшәсе килмичә, мөлдерәмә күзләре Илгизгә карап торды. Илгиз Заһидәдән күзен ничек алырга дип тартышты. Алар икәү беркемне ишетми, күрми шулай басып тордылар. Нәрсә соң бу? Нинди очрашу, нинди тойгы? Аларның икесенә дә таныш булмаган хис. Илгиз олы яшьтә булып, тормышында бик күп хатын-кызлар белән очрашса да, аның мондый хисне татыганы булмады. Аңа ничә хатын-кыз күз салып, хәтта үзенә килеп яратам бергә булыйк дип әйтүчләр булса да, аның йөрәге кабул итмәде. Ул үзенә лаек парны ишрата алмады. Әлегә кадәр мәхәббәт утында янганы булмады. Ул аны хәтта аңламады да. Шулай үзе төзеп кергән өендә бер үзе яши бирде. Илгиз Рашатович дип шәфкать туташының кат-кат әйткән сүзен алар икесе дә ишетмәде. Илгиз Рашатович, сезне операциягә көтәләр. Ашыгыгыз. Хәзер, киләм, көтегез дип ул шәфкать туташының бу сихри ләззәтле мизгелне бүлеп керүенә бераз ачуланган сыман аңына килде. Сезне көтәләр бит, диде Заһидә. Сез миңа ни дидегез әле? Дип сораулы карашы белән оялып кына Илгизгә кабат күтәрелеп карады. Ул Илгизнең күзендә айралар бит дигән караш укып, үзен гаепле санап, тизрәк аннан җавап алмакчы булды. Илгиз көч-хәл белән үзен кулга алып Заһидәгә: "Сез әниегез белән мине көтеп торыгыз. Без операциядән чыкканчы утырып торыгыз. Әниегезнең күзенә операция кирәк булачак. Шунда аның анализларын да алып, бөтен әгъзаларын тикшерербез. Ярыймы? Хәзергә гафу итегез, зинһар. Мине көтәләр." Ул китте. Заһидәгә табибның "Мине көтеп торыгыз" дип әйткән сүзе гомерендә ишеткән иң татлы сүзләрнең берсе булгандыр. Юк, ул артыгын өметләнмәде. Аның бу сүзе бәлки аның назга сусаган күңеленә җан азыгы гына булгандыр. Бу кешедән башка нәрсә көтәргә аның хакы да юк. Ул бит бала анасы. Ләкин ул да кеше, хатын-кыз. Аның да өметләнергә хакы бар. Шулай түгелме соң? Заһидәнең язмышына, тормышына нокта куелмаган. Әле аңа тормыш дәфтәрен чиста биттән яза башларга соң түгел. Шәфкать туташы белән әнисе кабинеттан чыгып Заһидәне дә алып башка бүлеккә киттеләр. Заһидә:
Без кая барабыз соң, ханым? Безгә табиб көтеп торырга кушкан иде дип әйтеп караса да, шәфкать туташы тиз-тиз атлавын дәвам итте. Алар бер якты гына палатага килеп керделәр. Менә шунда урнаша торыгыз. Әлегә табибыгыз операциядә. Ул чыккач, нишләргә кирәклеген үзе әйтер дип, кырт кисеп чыгып та китте. Заһидә әнисен караватка утыртты. Киемнәрен шкафка куеп, аны ял итәргә яткызды. Үзе урындык алып, әнисе янына утырды. Заһидә күзгә күренеп яшәреп матурайып китте. Аның кәйфе яхшы. Әнисен дә хастаханәгә алып килгәч, тагы да сөенде. Әни, табиблар ни диделәр? Белмим, кызым, яздылар да яздылар. Күзләремне ниндидер аппаратта карадылар. Операция ясарга туры килер, апа, диделәр. Барысы да яхшы булачак, диделәр. Кызым, сезгә авыр йөк булдым инде мин, дип әнисе авыр сулап куйды. Әни, әнием, башка мондый сүзне әйтү түгел, хәтта уйламады. Рөхсәтем юк. Менә сине тәмам терелтеп бетермичә, авылга җибәрмим, әнием. Хыялланмады. Әлегә ял ит. Менә табиб кергәч сөйләшербез барысы турында да. Ял ит, әнием. Заһидә әнисенең кытыршы кулларын битенә куйды. Аның күз яшьләре әнисенең кулы буйлап агып төште. Кызының кайнар күз яше Гөлсемнең кулын гына түгел, хәтта йөрәген дә пешерде. Ул Заһидәнең сулкылдап елаганына кушылып, үзе дә яшь түкте. Әйе, әнисенең монда килеп эләгүенә тулысынча үзен гаепле саный Заһидә. Һәм бу дөрестә. Төннәр буе йокламыйча борчылып, күз яшьләрен агызып, көндезләрен кешегә сиздермәскә тырышып, тешен кысып, нык булырга тырышып яшәгән Гөлсемнең тәмам саулыгы какшады. Аңа әле монда озак дәваланырга туры киләчәк. Нишләп тә булмый. Язмыш. Язмыш ул гел ак төс белән генә язылмый шул. Кара төс белән күбрәк тә языла бугай әле. Әнә шул кара төсләрнең язылуына кемнәрнеңдер ялгышы сәбәп була. Аллаһ Тәгалә кешене бу дөньяга чип-чиста, гөнаһсыз итеп яратса да, кеше тормыш дәврендә бик күп хаталар ясый. Илгиз Рашатович операциядан шактый соң чыкты. Тешке аш вакыты якынлашкан иде. Ишек тавышына Заһидә дә, Гөлсем дә икесе бер юлы борылып карадылар. Ничек монда минем авыруларым? Мине гафу итегез, операция бик катлаулы булды. Озак көттердем сезне, дип, ул арган булса да шат күңел белән алар янына килеп керде. Заһидә табибның күзләренә карарга курыкты. Тагын кирип батармын дип, бу юлы аңа карамаска тырышты. Ләкин сихри тартылу көче үзенекен итте. Аларның күзләре кабат очрашты. Бу юлы ул күзләр әллә кайчан очрашып, сагынышып беткән ике яр кебек шашып-шашып кочаклаштылар. Илгиз башлаган сүзен онытты. Аның күзләре Заһидәнең кара бөдрә чәчләрен, шымырт кара күзләрен иркәләде. Син кайда булай озак йөрдең? Ник мине тилмерттең дигән сораулы карашын хәтта Заһидә дә укыды. Заһидәнең күзләре: мин сине озак эзләдем, ниһаять таптым. Хәзер инде югалтмаска сүз бирәм дип ант итте. Менә шулай аларның гашыйк булу мизгилләре бик тә татлы, онытылмас, гомер буена җитәрлек җан җылысын туплады. Инде шәхси тормышына зур нокта куйган, мәхәббәт дигән нәрсәгә бертөк чаклы да ышанычы калмаган Заһидәнең тормышы бүген яңадан башланган кебек булды. Ул бер аягы белән бәхет дөньясының бусагасына баскандай булды. Һәммә узган тормышы, яшьлек ялгышуы әле тагын бер адым алга атларга кымачаулап тора. Шуңа да ул бик уялып кына, никадәр татлы һәм ялкынлы булуына карамастан, бу караштан бераз курыкты. Икенчедән, ул үзен бу табибка өмет чаткысы бирергә хакы юк дип уйлады. Мин кемдә, ул кем? Заһидә үзенең баласы барлыгын, авылдан чыккан, туры урыны булмаган, белемсез, эшсез, ялгыз хатын икәнен үзенең күңеленә кабат-кабат пышылдады. Ә ул зур кеше, табиб. Бәлки әле аның гаиләсе дә бардыр. Алай булса тагы да катлаулырак. Юк, ул башка хаталар ясамаска тиеш. Бу турыда ул үзенә сүз бирде. Һәм йөрәгенә эченнән генә: тукта, ашыкма, ялгышма дип боерык яңгыратты. Илгиз Заһидәнең кинәт моңсуланып киткән йөзеннән күзен һаман ала алмады.
Не булды соң бу? Әлегін аларның күзләре шунды матур яшьлек аланында очрашудан янып тора иде бит. Заһидәнең карашын яшереп, әнисе ягына каравы табибны бераз борчыса да, ул кәефен төшермәде. Ярый дип уйлады Илгиз. Мин гомрем буе эзләгән мәхәббәтемне очраттым. Мин аны башка югалтмам, Алла буйырса. Аның йөрәгенә ачкычны ничек тә табармын дип үзен тынычландырды. Сез апа биредә калырсыз. Кызыгыз кайтып китәме, әллә яныгызда кунамы? Мин сезгә икегез яшәсәгез дип 2 кешелек урын әзерләттем. Миңа кайтырга кирәк. Бүген әнием янында куна алмыйм шул. Ярый, борчылмагыз. Әниегезгә кирәк яракны кертергә, булышырга шәфкать туташларына әйтермен. Сез кайтыгыз, диде Илгиз Рашатович, йөзе кып-кызыл булган Заһидәгә борылып. Заһидә әнисе янында утырып калды. Илгиз чыгып китте. Бүлмәдә тынлык урнашты. Кызым, Мәрьям сагынгандыр инде. Борчыладыр. Кайт инде, имзәсең бар бит. Ярый әнием, бимазаланма. Аны ир апа карый. Әзрәк яныңда торам да кайтам. Әнием, барысы да яхшы булыр. Мин иртәгә килермен, яме? Сиңа кирәк яраклар алып килермен, әнием. Заһидә кайтыр юлга чыкты һәм аптырап калды. Кайсы якка таба барырга соң? Ул бит каланы бөтенләй диярлек белми. Ислам абыйсы тулай трактан үзләренә машинага утыртып алып килде. Хастаханәгә дә ул китерде. Ул хәтта аларның яшәгән урыннарында белми. Шулай килгән җирен исенә төшереп басып торганда, янына бер машина килеп туктады. Әйдәгез, утырыгыз. Мин сезне кайтарып куям. Сез юлны белмисез бугай. Илгиз Рашатович? Илгиз мин. Сезнең өчен Илгиз, диде табиб. Мин сезне абыйларга илтеп куям. Димәк, бу табиб чынлап та Ислам абыйның энекәше булып чыга бит. Заһидә ипләп кенә алгы якка кирип утырды. Үзем дә кайтыр идем инде. Рәхмәт инде сезгә. Кайта алмыйсың. Алар биредән ерак яшиләр. Заһидә, әйдә син дип дәшик әле бер-беребезгә. Мин бит, Илгиз Рашатович, мин бит... Мин барысын да беләм, Заһидә. Мәрьям турында да, синең турында да. Тик миңа ул мөһим түгел. Ул турыда борчылма, ярыймы? Мин беренче тапкыр шундый кешене очраттым. Зинһар, мине тыңла, Заһидә. Барысы да бүген булды. Гомерем буе эзләгән кешене мин бүген очраттым. Син каршы булмасаң, аралашыйк. Зинһар, каршы килмә. Заһидәнең өстеннән тау төшкән кебек булды. Аңа җиңел, рәхәт булып китте. Күзеннән кайнар булып шатлык яше агып төште. Ник дәшмисең, Заһидә? Ни булды? Авыр сүз әйттем әллә? Юк, сез нәрсә? Авыр сүз әйтмәдегез. Мин менә үз язмышыма сорау биреп кайтам. Ник миңа шундый хаталы тормыш яздың дип? Мин сезгә лаек микәнсең, Илгиз Рашатович? Минем бит узган тормышым матур түгел, беләсезме? Беләм, Заһидә. Андый ялгышларны бу җирдә бер син генә ясамаган. Аннары кызыңны алай ялгышлык нәтиҗәсендә дияргә бер кайчан да ашыкма. Аллаһыдан ул бала, беләсеңме? Әйе, минем кызым, минем тормышым ул. Тик ярый, Заһидә. Калганын икенче очрашкач сөйләшербез. Мин сине югалтудан бик куркам. Мин сине бер күрүдә үземнең киләчәгем икәнен аңладым. Ә синең кызың минем кызым булачак. Бу сүзне ишетү Заһидә өчен иң татлы сүз булды. Аллаһым, нинди яхшылык эшләдем соң мин синең каршыңда? Миңа бәхет капкаңны ни өчен ачарга булдың соң, Раббым? Минем бит гөнаһларым хисапсыз күп. Әниемне рәнҗитеп, аңа күпме газап китердем. Бу соң минем төшем генә түгелме? Селкенергә куркып, үзенә үзе сорау биреп кайтып баручы Заһидәнең күңеле елый. Күзеннән яше ага. Заһидә, менә кайтып та җиттек. Мин сине калдырам. Иртәгәнең янына үзем кирип алам сине. Мине көтеп тор. Рәхмәт сезгә. Мин китәрмен инде, Илгиз Рашатович. Шулай дип ишеккә тотынган Заһидәнең кулына сак кына кагылган Илгиз. Кара әле, Заһидә. Минем аңлавымча, син мине ышатмадың, диде. Юк, киресенчә, ышаттым шул. Миңа тулай тракка кайтырга кирәк. Кызымны алып. Ислам абыйларда озак тора алмыйм. Мин бит кунакка гына килгән идем. Заһидә, алайса булай сөйләшик. Син кичкә чаклымында тор. Кич эштән кайтып, мин сезне үзем илтеп куям.
Шунда барысын да сөйләшербез, ярыймы? Әнең турында борчылма, мин аны карармын. Аңа операция ясарга туры килер. Бер күзендә катаракта азынган. Аннары бераз даваларга кирәк булыр аны. Мин барысын да үз өстемә алам. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Заһидә, кире кабатла әле дөрес итеп. Сезгә түгел, сиңа. Рәхмәт сиңа, Илгиз. Вәт, монысын дөрес әйттең. Рәхмәт үзеңә, матурым минем. Тик бер нәрсә әйтәсем килә, Заһидә. Күрде дә ябышты, бәйләнде дип зинһар мине гаепләмә. Мин бик озак көткәнмен икән сине. Шуңа күрә югалтасым килми. Аңлыйсыңмы? Бик озак. Машина исламнар яшәгән 2 катлы йорт каршына килеп туктады. Заһидә ачмакчы булып ишеккә тотынган иде. Илгиз машинадан мизгел эчендә сикереп төште дә, ишекне үзе ачып, Заһидәне чыгарды. Һәм капкадан ук назлы күз карашы белән кертеп җибәрде. Тәрәзәдән аларны күзәтеп торган, кулына кечкенә Мәрьямне күтәргән Ира Заһидәне ишек төбендә түземсезләнеп көтеп басып тора. Кер тизрәк, Заһидә, я сөйлә матурым. Ничек? Ышадымы Илгиз? Шундый акыллы ул. Бер үзе яши. Хатын кызга борылып та караган кеше түгел. Заһидә, бу бит синең бәхетең, җаныем. Мәрьям, бәләкәчем дип күкрәгенә кысып, аны да нык итеп кочаклап торган ир апасы һаман сөйли. Ә Заһидә керде дә, ишек яңагына терәлеп, чыланган күзләрен кызына төбәп, әллә шатлыктан, әллә нәрсәдән елап басып тора. Ни булды, Заһидә, ни булды? Сөйләшмәдегезмени? Ул бит исламнан синең турында барысын да сорашкан. Ир апа, бу ни соң? Бу бәхет миңа микән? Мин куркам, ир апа, куркам. Нигә куркасың, Заһидә? Соң балакаем, сиңа гел шулай тилмереп, сагынып, сыгылып яшәргә димәгән бит инде. Белмим, ир апа, мин бу бәхеттән нигәдер куркам. Ә менә мин курыкмадым. Куркытма, Заһидә, куркытма бәхетеңне. Мәле, тот Мәрьямны, аның ашыйсы килә, кулдан төшми, кулга бик ирәнгән сандугачым минем. Кулларыңны ю да имез балаңны, аннары үзең дә ашамагансыңдыр әле син, үзеңне дә ашатырмын. Мәрьям йоклаганда аш пешергән идем. Мәле, матур кызымны. Заһидә кызын кулына алып күкрәгенә кысты. Кызым, бәләкәчем минем, белсәң икән бүген әниеңнең кайда булганын. Мәле, мә имин кабәле. Әниең бүген бәхет утравында кунакта булды, кызым. Ай, ничек татлы булды минем бәләкәчем. Ул утрауда тормыш башка икән шул. Миңа бераз уят булды булуын, әмма анда яхшы, кызым. Кызы авызына ими капкан килеш, ирен кырые белән елмаеп, әнисенең күзенә карады. Әбиең хастаханәдә калды, бәләкәчем. Ул бераз ял итә дә алана, аннары синең яныңа кайта. Иштәсеңме, бәләкәчем? Мәрьям аңлаган кеше сыман әнисенә карап, шырык-шырык көлә. Бүген Заһидә бәхетле. Бу бәхетле мизгелләр турында уйларга да курка иде бит ул. Әле һаман ышанмый. Шул арада аш бүлмәсеннән тәмле исләр килә башлады. Ир апасы аш суга бик уңган шул. Тиз арада ашын әзерләп, Заһидә белән Мәрьям янына керде. Баланы ашаткач, үзең дә ашарга чык, Заһидә. Ярый, ир апа. Кызым күзләрен йоммакчы, йокысы бар. Хәзер ашатып йоклатам да чыгам. Ярый, мин сине көтәм. Ниһаять алар икәү аш бүлмәсендә. Ира, сөйлә тизрәк, түземсезлек белән көтәм бит. Нәрсә сөйлим инде, ир апа? Бу бәхет дигән нәрсә миңа кунакка гына килде микән? Аңламыйм әле. Заһидә сеңлем, мин дә нәкъ синең кебек куркып калдым бит башта. Ислам абыең кинәт кенә тәкъдим ясагач. Валлаһи, йыгылып китәм дип торам. Хәтерлисеңме, сиңа сөйләгән идем бит. Аптырадым да киттем. Әллә ышанырга, әллә ышанмаска дип куркып калган идем. Эй, была не была дидем дә, күземне йомып, ярар дидем. Ә нишлим соң? Улымны кочаклап шул тулай тракта күпме интегергә була иде. Соң аптыраганнан салгалый да башлаган идем бит инде, үзең беләсең. Сөйлисем дә килми ул чакларны. Менә бит, ялгышмадым, күрәсең. Ислам мине дә, улымны да күтәреп кенә йөрми, күз алдыңда. Так что, монда хәзер кунак уйный торган вакыт түгел. Илгиз ул акыллы егет. Безгә кирип йөри. Әнә кара әле, бармагы белән төртеп күрсәтеп, теге урамда безнең тәрәзәдән күренеп тора аның 2 катлы өе. Күрәсеңме? Ул аны бер үзе җиткезгән. Дөрес, эшенә хатын-кыз кулы кирәк. Үзенчә ясады ул, күрерсең әле.
Өйләнмәгән. Без әйтеп, кылларын тартып карыйбыз. Минем кешем очраганы юк әле ди. Бер Фәсилә дигән үзләрендә сестра булып эшләүче кыз янына да килгәли. Ул аны куып җибәрә. Ул минем кеше түгел ди. Бүген Илгиз исламга шалтыратып синең турында сорашкан. Аннары Ислам абыеңны чакырган үз янына. Барысын да белешкән. Ислам әйткән, баласы, кызы бар, ялгыз хатын дигән. Ул беләсеңме ни дигән? Хәтта ире булса да минем эшем юк. Мин бер күрүдә аңа гашыйк булдым, абый. Нәкъ мин эзләгән кеше ул. Минем аны югалтасым килми. Зинһар миңа ярдәм ит дигән. Минем шатланганымны белсәң иде, Заһидә, синең өчен. Әйдә риза бул сеңелем. Бу бит синең бәхетең. Кара әле. Без соң килендәшләр булабыз түгелме? Кара син. Аллаһ безне юкка гына очраштырмаган бит. Син үзең ни уйлыйсың, Заһидә? Ник дәшмисең? Ирапа, мин риза. Әмма мин нишләптер бу бәхеттән куркам әле. Кинәт кенә булды бит барысы да. Күпме вакыт куркып яткан әнием белән очрашу, тагын бу кешене очрату. Бу миңа бик күп була түгелме соң? Мин Аллаһыма нинди яхшылык эшләдем соң, Ирапа? Сиңа гына әйтәм, сер итеп, Ирапам, Илгиз миңа беренче күрүдә үк ошады, беләсеңме? Дөньям әйләнде. Сүз белән генә әйтеп аңлата алмыйм бу хәләтемне. Мин Илнарны үлеп яраттым дип ялгышканмын икән бит. Ул нәрсә булды икән соң, Ирапа? Минем бит ул чакта күзләрем томаланган булган ахрысы. Әниемне дә, укытучы Сара апаны да ишетергә теләмәдем бит мин. Яратам и все дидем. Ул ни булган икән соң? Әмма Илгизне күргәч, мин дөньяда яшәүемне, мәхәббәтнең бөтенләй башка нәрсә икәнен, хисләрнең аерым бер серле, моңлы, татлы дәрья икәнен аңлый башладым. Аның күзләрен әйтерсең лә гомерем буе күрергә тилмереп көткәнмен. Әле дә күз алдымнан китми шул зәңгәр күзләре. Аны күргәннән соң мин гүя күкнең икенче катына мендем. Очып китүемнән куркып, чак кына басып калдым аның каршында. Шанасыңмы, Ирапа? Кара әле, Заһидә. Менә син үзеңне гел гаеплисең. Аллаһ Тәгалә синең язмышыңны шулай тәртипләп язган, сеңлем. Әгәр дә син Илнардан бала табып, әниеңнән качып, укытучы апаңны тыңламыйча качып китмәгән булсаң, менә бу очрашу булмаган да булыр иде. Димәк, Аллаһыга шулай кирәк булган. Бәлки шулайдыр да, ләкин бит әнием минем аркамда күпме хәсрәт күрде. Миңа бу бик авыр. Үземне кичерә алмам сыман, Ирапа. Укытучы апамны әйтмәдем бит әле. Ул инсульт белән азаплана икән. Бик зур ялгышлыклар эшләдем мин. Бу язмышымдыр, белмим. Эй, бала, бер син генәмсең шундый ялгышучы. Менә төзәтерсең хаталарыңны. Илгизгә отказ бирмә, Заһидә. Бик зур ялгышу булачак бу. Икенче тапкыр хаталану булачак. Кич җиткәнен бик каты көтте Заһидә. Бу аның Илгизне көтүе иде. Тагын аның күзләренә карыйсы. Шул күзләргә бөтенләйгә кереп чумасы килде аның. Илгиз озак көттермәде. Ул бүген хастаханәдән гадәттәгедән иртәрәк кайтырга уйлады. Гөлсем янына кат-кат кереп чыкты. Аңа иртәгесе көнгә нинди анализлар бирергә, кайсы табибны чакыртырга, ашау эчүен барысын да кайгыртты. Аңа хәтта Заһидәнең әнисе дә үз әнисе кебек якын иде. Ул Заһидәне күңеленнән бер генә мизгелгә дә чыгармады. Чынлап торып гашыйк булды. Тиз-тиз генә эшләрен тәмамлап, эшләрем бар дигән булып, хастаханәдән чыгып китте. Абыйларның үй каршысына килгәндә, аның бер кайчанда булай бәргәләнмәгән йөрәге дөп-дөп сикерә башлады. Ул яшь малайлар сыман куркып та калды. Заһидә юк димәсә дә, ул аны югалтудан бик курыкты. Шундый саф күңелле, җитмәсә күз яун алырдай чибәр дә бит Заһидә. Күңеле, йөрәге белән аңа тартылды ул. Илгизнең чыннан да былай гыйшык утында янганы юк иде. Менә нинди серле, тылсымлы, кайнар икән бит бу мәхәббәт дигәннәре. Илгизнең очып китәсе килде. Әмма бары тик Заһидәсе белән генә. Шул баш әйләндергеч уйларыннан ул кайтып җиткәнен дә сизмәде. Керергә ярый микән дип ишекне шакып килеп керде ул. Ишек ачылуга Заһидә югалып калды. Кулындагы Мәрьямын бер алды, бер куйды. Кызын күтәргән килеш тиз генә шифонер ишегендәге зур көзгегә барып, чәчен башында карарга өлгерде. Аның тәне буйлап кайнар, татлы хис сигерде.
Дөньяларны оныттырырлык мондый хисне ул нәкъ бүген кичерде. Бүгенге көнгә чаклы Заһидә мәхәббәтнең ни икәнлеген аңламаган булган ич. Илгиз ишек төбендә таптанып торган арада, кулын ул япкычына сөртә-сөртә аш бүлмәсеннән Ира килеп чыкты. Уз әйдә иркәм, уз, ашым пешкән, ашап эчеп чыгарсың, кулларыңны юып, аш бүлмәсенә кер, Илгиз дип кире кирип китте. Илгиз һәр вакыттагыча түгел иде бүген. Бераз тартынып, оялып кына узды. Заһидә килеп чыкса, ни эшләрмен дип бераз югалып та калды. Шуңа да ул тиз-тиз генә кул юарга дип юыну бүлмәсенә узды. Һәм уйланып куйды. Заһидә күренми, китеп бармагандыр бит. Ул аш бүлмәсенә керде. Ир апа, җиңгәм, сезнең кунак кызыгыз кайда соң ул? Китеп бардым әллә? Илгизнең йөзе үзгәрде. Кинәт кенә кәефе төште. Юк, дип, аны тизрәк тынычландырырга кереште Ира. Илгизнең куркып калганын сизде. Ул баласы белән кунак бүлмәсендә сине көтә, дип серле итеп елмайды һәм уң күзен кысты. Илгизнең йөзе яктырып китте. Мине көтә? Дөресме, җиңгәм? Әйе, Илгиз, ычкындырма, искиткеч акыллы, уңган булган кеше ул, дип Заһидә ишетмәсен өчен әкрен генә бүлмә ишеген барып япты. Илгизенем, мин сиңа шуны әйтмәкче идем. Сиңа Заһидә ошадымы? Ошады, җиңгәм, ошамый кая? Ошаса, син аны бүген тулай тракта калдырма. Әйтәләр бит, тимерне кызуында сук дип. Вәт шулай ит. Син аны алып бар, әмма калдырма. Киемнәрен, кирәкле әйберләрен ал да, туп-туры үз өеңә утыртып алып кайт. Җиңгәм, кайтыр микән соң ул? Кайтыр. Син егетме юкмы? Вәт егетлегеңне җик. Аңардан сорап торма. Миңа шыпырт кына әйтте ул, сине бик ошаткан. Аның яшьлек хатасы, баласы сине борчымыйдыр бит. Җиңгәм, син ничек алай уйлый аласың? Юк, әлбәттә. Безгә Аллаһ биргән бүләк ул, Ир апа. Шулай булгач, уйларга вакыт бирмә аңа. Синең кешең икән, бүген үк үзеңә алып кайт. Ни көтәсең син? Ярар, Ир апам. Мин даже аны тулай трагына да алып кайтып тормыйм алайса. Өйгә алып кайтам туп-туры. Менә монысы шәп фикер, Илгиз. Ничек минем башыма килмәде соң бу уй? Всё, апа, шулай итәм. Ул торып киткәндә, Ира апасы: "Тукта, кая барасың? Башта әйбәтләп аша, аннары." Илгиз ашыга, йотлыга ашады. Ул нигәдер курыкты. Заһидәсе каршы булмасмы икән соң? Ничек итеп башкарырга бу эшне? Да, өйләнү ул сөйләнү генә түгел икән. Дөрес әйткәннәр икән. Монда ярату, яну, курку кебек хисләр урын алыша икән бит. Аллаһка тапшырдык инде, дип ул кунак бүлмәсенә юл алды. Кызын кочаклап утырган Заһидә ишек ачылуга тырып басты. Үзе дә сизмәстән "Илгиз" дип әйтеп куйды. "Заһидә" диде Илгиз дә. Һәм аларның тагын күзләре күзгә магнит сыман тартылды. Менә моны мәхәббәт димә инде син. Мәрьям да аларның яратышуларын аңлады бугай. Бер Илгизгә, бер әнисенә карады. Бүлмәдә тынлык. Бу сихри тынлыкны бала да бозмады хәтта. Алар бер-берсенә караган килеш, дәшми генә күзләре белән генә сөйләштеләр. "Мин сине көттем, Илгиз", диде Заһидәнең күзләре. "Мин кичне җиткерә алмадым", дип пышылдады Илгизнең карашы. "Минем бит кызым да бар, Илгиз. Син икебезне дә яратырсыңмы?" Шунда Илгиз аларның икесен бергә кочып алды. Заһидәнең күзеннән бөртек кайнар бәхет яше агып чыкты. Илгиз Мәрьямне кулына алып кычты да: "Заһидә, мин сине башка бер секундка да янымнан җибәрмим. Ачуланма, җаным. Кызымны хәзер үк үземнең өемә алып кайтам. Әгәр Мәрьям кызымны һәм мине яратасың икән, хәзер үк минем машинама киенеп чыгып утыр." "Илгиз, син нәрсә сөйлисең? Без бит бүген генә таныштык." "Мин беләм, Заһидә, ләкин мин сине гомерем буе көттем бит." "Юк, мин алай булдыра алмыйм, Илгиз. Әйдә мине кайтарып куй." "Юк, Заһидә, булдыра алмыйм, сорамада. Кызымны алып кайтам, кая киендерим дә." "Ничек инде? Без кызым белән өйгә кайтабыз, әйме, Мәрьям? Әйдә, кызым. Үземә алып кайтам сине", дип аны киендерә башлады. Мәрьям да бит шырык-шырык көлә, әйтерсең үз әтисе белән сөйләшә. Гу килеп, аның буйрыгына буйсына. Шул көннән башлап Заһидә белән Мәрьям Илгиз йортында яшәп калдылар. Бүген Гөлсем дә хастаханәдән чыгарга тиеш. Заһидә алъяпкычын кигән, очып бәлеш бөгеп ята. Илгиз бер кычак розалар, пакетта бүләкләр алып кайтып керде. "Матурым, бу нинди розалар? Нигә бу чаклы бүләкләр?"
Җаным минем, Заһидәм. Мин бүген әбидән рәсми рәвештә кызының кулын сырыйм. Бүләкләр дә аңа. Син бит аңардан мине алып барып ризалык сорадың инде. Ул бит хастаханәдә. Син качмасын дип сорадым. Әйдә бөтенләй башкача ул җаным. Эй Заһидәм, син кайда йөрдең соң мине тилмертеп? Казанда, матурым, Казанда. Юк, син бик ерак булгансың бит, Казанда гына түгел. Эх, минем яшьлегем, ялгышым, хаталарым. Алай дип әйтә күрмә, Заһидәм. Мәрьям ишетеп калмасын берүк ул сүзеңне. Син ялгышмаган булсаң, минем шундый матур кызым булыр идемени? Илгиз Мәрьямне кулыннан да төшерми. Заһидә бу йортка аяк басканнан бирле бераз ял итте. Яшәреп, матурланып китте. Мәрьямне карашырга әле ир апасы белән Илдар керә. Әле эштән кайтуга Илгиз үз кулына ала. Баштанрак бик курыкса да, бу бәхеткә ияләшә башлады Заһидә. Тулай трактан соң биредә ул үзен җәннәттә кебек хис итте. Теге көнне Илгиз туп-туры үзенә алып кайткач, башта бу тормыштан куркып калды ул. 2 катлы йорт, җиһазландырылган, бары тик хатын-кыз җылысы гына җитенкерәми. Заһидә йортка бар җылысын бирде. Шул көннән башлап, өйдә гаилә учагы кабынды. Дөрләп янган учакка аларның мәхәббәт чаткылары өстәлеп, тагын да яктырып, тулыланып китте өй. Кайбер көннәрне Илгизнең эшкә чыгып китәсе дә килми. Менә шулай яңа тормыш башланып китте. Бүген алар бик бәхетле. Кырыйдан гына кызының тормышын күзәтеп сөенеп торса да, Гөлсем әле барыбер ышанып бетми. Кызым, ашыкмыйсыңмы, тагын ялгышмыйсыңмы дип, килгән сайын аның күңеленә тамчы булса да икеләнү хисе салып китә. Аңа үпкәләми Заһидә. Ул әнисенең аның өчен курыкканын яхшы белә. Әмма Заһидә артка чигенмәячәк. Ул Илгизне чынлап та ярата. Шуңа да ул әнисен дәшми генә тыңлый. Менә бүген әнисен каршы алырга зур табын әзерлиләр. Ислам абыйларын да чакырдылар. Бүген Илгиз Гөлсем апасыннан кызының кулын сырыячак. Илгиз Гөлсем утырган машинаны йорт каршына алып килеп туктатты да, ишекне ачканчы бер сүз әйтергә дип аңа борылып утырды. Гөлсем апа, сез бер дә шикләнмәгез кызыгыз өчен. Мин аны бәхетле итәрмен, Алла кушса. Мәрьям өчен дә борчылмагыз. Үз кызым кебек тәрбиялим мин аны. Аллаһы буйырса, үзегезне дә алып килербез монда. Каршы булмасагыз. Эй, улым, ни әйтергә дә белмим инде. Бер кат ялгышты бит инде ул. Шуңа куркам. Гөлсем апа, урыслар бик дөрес әйтәләр. Не было бы счастья, да несчастье помогло дип. Менә бу нәкъ безгә әйтелгән. Аның бәхетсез көннәре тәмамланды. Ул бик бәхетле булачак, менә күрерсез. Гөлсем апаның ишенә җылы йөгерде. Амин, амин дип ишеннән кат-кат укыды. Өйгә керделәр. Аларны шаугыр килеп торучы халык каршы алды. Алдына алъяпкыч бәйләгән шат күңелле, балкып торган кызын күргәч, Гөлсем апаның йөзе яктырып китте. Заһидә әнисен кочаклап, менә тамам дип торган күз яшьләренә ирек бирде. Аның кайнар күз яшьләре әнисенең битен юды. Гөлсем апаның бу хәтле зур, якты өйгә кызының килен булып төшүенә шатлану йөзенә үк чыкты. Кияү дә бик ошады. Я Аллам дип уйлап алды ул. Минем дугаларымны кабул итүеңдер бу. Шөкер сиңа Аллам. Шөкер дип ишеннән генә сөенеп куйды. Күзе белән оныгын эзләде. Бик сагынды ул Мәрьямне. Бер айга якын хастаханәдә ятып, тәмам сагынды. Әнә аның оныгын, аны кызы Заһидә янына алып килүче, кызын бәхетле итәргә тырышучы ире күтәреп, әбисе каршысына алып чыкты. Гөлсем Мәрьямне кулына алып, кысып-кысып кочаклады. Әйтерсең бу өйгә фәрештәләр бәхет капчыгы алып кереп, барысына да бәхет дигән бүләк өләшеп чыккан. Һәр кайсы шат күңелле, һәр кайсы бәхетле. Табын янына утырышырга дип Илгиз кунакларны аш бүлмәсенә чакырды. Ул бераз дулкынлана. Аңа бүген бик җитди адым ясарга кирәк. Табын түренә Гөлсем апаларын утырттылар. Ул күпме карышса да, оялса да, аның урыны бүген түрдән иде. Аның янына ир белән Ислам һәм уллары Илдар утырды. Өстәлнең икенче ягында кызы Мәрьямне итәгенә утырткан Илгиз белән Заһидә. Илгиз әкрен генә торып сүз башлады. Хөрмәтле кунаклар, туганнарым, Гөлсем апа, рөхсәт итсәгез, җылы итеп әби дияр идем. Заһидәм, кызым Мәрьям, минем иң якын туганнарым Ислам абый белән ире җиңгәм һәм инде Илдар инем.
Бүген мин сезнең барыгыз алдында да баш иям һәм шиксез рәхмәтемне әйтәм. Гөлсем апа, әби, мин сездән кадерле, газиз кызыгыз Заһидәнең кулын сорыйм. Мин аны гомерлеккә үземә тормыш иптәшем, хатыным итеп алам. Мин алар бәхетле булсын өчен бар көчемне бирәчәкмен. Кызым Мәрьямне үз кызым итеп үстерәчәкмен. Сүз бирәм. Алар иң бәхетле кешеләр булачаклар. Без бәхетле булачакбыз. Шулай бит, Заһидә? Әби, сез ни диярсез дип, Гөлсемгә карап, аның җавабын көтте. Дулкынланудан ике як бите кып-кызыл булган Илгиз, Гөлсем бераз дәшми торгач, Заһидәгә карап, куркып та калды сыман. Гөлсем утырган җиреннән торды да, булачак кияүенә карап: "Балакайларым, мин сезгә фатихамны бирәм. Аллаһымнан сезгә бәхет сорыйм. Бәхетле, тигез яшәгез. Илгиз улым, сиңа Аллаһымның рәхмәте яусын. Мине бала караган кебек карап, дуалап чыгардың. Инде минем өйгә кайтасым килә. Мөмкин булса, авылга китәр идем." Әби, Илгиз кабат торып басты. "Тыңлагыз әле. Бик кайтасыгыз килсә, ял итеп, бераз кунак булгач кайтырсыз. Нигә ашыгасыз? Бездә торып калсагыз да була. Минем Заһидәне укырга кертәсем килә. Сез Мәрьям белән икегез өйдә торыр идегез." "Илгиз, син әле мине укырга кертергә телисеңмени? Миңа ник ул турыда әйтмисең?" диде Заһидә. "Мин әле уйлап кына йөрим, җаным. Икебез сөйләшербез, ярыймы?" дип, аны Илгиз тынычландырырга тырышты. "Монда сүз башка нәрсә турында бара бит. Нигә мин әйтәм, әбигә авылдан нужа куарга? Безнең йорт зур, рәхәтләнеп торсын биредә. Эй, улым, без шул нужа куып туган, шулай гомер итәбез инде. Мин әлегә кайтыйм, аннары кышка таба килермен, иншалла", диде Гөлсем. "Ярый, әби. Мин сине бераз бездә кунак булгач, ял иткәч кайтарып куярмын. Шунда Заһидәнең укытучысы Сара апаны да дәваларга алып килермен." Гөлсемнең күңеленә тагын шатлык ычкыннары керде. Бик игелекле адәм бит бу бала, Аллаһым, мең шөкер сиңа, Аллаһым, дип уйлап алды. Ул кызы өчен бераз тынычланды. Аны бирегә алып килгән, кызына бик булышкан ирга иченнән рәхмәтләрен укыды. Шулай алар табын артында озаклап сөйләшеп кунак булып утырдылар. Билгеле инде, ир апаларына рәхмәтнең иң улысы, иң кайнарын әйтергә онытмадылар. Менә шулай ике туган, дус, тату булып яши башладылар. Заһидәнең укырга кертү теләге Илгизнең күңеленә тынычлык бирмәде. "Җаным, минем бер хыялым бар бит", дип куйды кич яткач Илгиз. "Нинди хыял инде ул?" дип, иренең бу уе башына да килмәгән Заһидә аның матур күзләренә карап аптырап калды. "Сине медицина университетына укырга кертү теләге мине һич тынычлыкта калдыра алмый. Эй, бәгърем, полегче берәр ни әйтсәң яхшырак булыр иде. Кем алсын ди мине анда? Җүләрме әллә син?" "Ник? Җүләрләр генә шундый хыял белән яшиләрме соң?" "Юк инде, мин образны гына әйтәм. Минем хәзер имтиханнарга әзерләнергә вакытым да юк бит, җаным." "Ник булмасын ди. Менә мин отпуск алам. Син шәп иттереп әзерләнәсең. Без кызым белән сине борчымыйбыз. Мин сиңа булышам, Заһидә. Әйдә, иртәгә үк университетка барып, имтиханнар турында белешәбез. Минем анда таныш деканым бар. Бездә ул күптән түгел генә ятып чыкты. Үз кулым белән аңа операция ясадым. Шунда миңа әйтте, йомышың булса, туп-туры үземә кил, диде. Нигә әле шул мөмкинлектән файдаланмаска ди, ә? Белмим инде, белмим. Илгиз, куркам мин. Вдруг имтиханда провалюсь. Син бит башлы, минем Заһидәм. Әйдә, биреп карыйк. Бир алмасаң, киләсе елга әйбәтләбрәк әзерләнерсең." "Ярый, уйлап карармын, җаным." Илгиз тырыша торгач, барыбер Заһидәне университетка алып барды. Алар деканатка да керделәр. Заһидәгә имтиханга әзерләнергә китаплар, кирәк-яраклар да алдылар. Декан абзый аларны кочаклап каршы алды. Ул Заһидәнең аттестатын карагач шаккатты. "Аха", диде ул. "Монда бит гел 5 генә синең сеңлем. Безнең уку йортына һич шиксез керә аласың. Бераз хәтереңне яңартып, әзерләнәсе генә булыр сиңа. Ә мин имтиханда үзем утырачакмын, сезгә булышырмын." Илгиз белән Заһидә сөенешеп кайтып киттеләр. Аларга хәзер документларны кайсы факультетка бирергә икәнлеген генә ачыкларга калды. Кич белән алар озак бәхәсләштеләр. Заһидәнең бик тә психолог булып эшлисе килә иде. Ул кешеләр белән аралашып, аларның күңелләренә юл ярып, кеше тормышын җиңеләйтергә тели иде. Илгиз каршы килмәде. Гәрчә бик тә терапевт итәсе килсә дә.
Ярый, анысына да укыр. Вакыт күрсәтер, башта әле керәсе бар дип, алар бу теманы нокта куймый гына яптылар. Башта алар авылга кайтып, Гөлсем белән киңәшләшергә булдылар. Илгиз чираттагы ялын алып, алар авылга кайтып киттеләр. Авылда бер атналап яшәделәр. Гөлсемнең шатлыгы ишенә генә түгел, өенә дә сыймады. Балкып торган йөзендәге нуры бөтен кешегә дә җитәрлек иде. Әлбәттә инде шатлыгын Сарага да сөйләргә өлгерде. Сара Заһидәнең тормышына сөенеп кайтты. Аны теге вакытта Гөлсемне кайтарганда Илгиз алып китте бит. Сара апаларын хөрмәтләп каршы алды алар. Заһидә үзен бик гаепле санап, апасыннан гафу үтенде. Алар узган хаталарга нәтиҗә ясап, озаклап сөйләшеп утырдылар. Илгиз Сара апаларын үзе эшли торган хастаханәгә урнаштырды. Заһидә көн сайын аның янына тәм-том пешереп алып барды. Бер ай дәваланып, шактый тернәкләнеп чыкты ул хастаханәдән. Илгиз бар көчен куйды. Профессорларга чаклы чакыртты. Әле хастаханәдән чыккач та, аны Заһидә белән Илгиз бер атна өйләрендә тоттылар. Кунак иттеләр. Бик сөенде. Яңа көчләр туплап кайтты Сара апалары Казаннан. Ул кайткач, бөтен авыл гөр килде. Имеш, Заһидә бик зур кешегә тормышка чыккан, кыз үстерә дип. Зур табиб булып, хәтта бүлек мөдире булып эшли, акыллы кеше дип халык телендә озак йөрде. Гөлсемнән һәр кеше кирип сорашып чыкты. Инде Сара быел мәктәпкә укытырга да чыкмакчы. Заһидә югары уку йортына укырга кирде. Бик сөенеп укып йөри. Мәрьямне балалар бакчасына бирделәр. Илгиз иртән үзе алып бара, эштән соң үзе алып кайта. Әле кичләрен әнисе укысын, әзерләнсен дип, Мәрьямне урамга алып чыгып китә. Ир апаларына да еш керәләр. Өйдә төрле уеннар уйныйлар. Мәрьям Илгизгә әти дип дәшә. Шатлыгыннан күкләргә менгән сыман була Илгиз. Ул да кызым, сандугачым дип, Мәрьямне кочаклап кына тора. Заһидә укуга бик теләп йөри. Таң белән торып, гаиләсенә ашарга пешереп, кызын бакчага әзерләп, укырга китеп бара. Барлык фәннәрне дә тиз үзләштерә. Алдынгы укучылардан санала. Шулай матур гына яшәп киттеләр ике гаилә. Бер-берсенә булышып, кунакларга ирешеп, рәхәтләнеп яшиялар. Ә бер көнне төнлә Илгизләрдә телефон шалтырады. Ислам абыйсы иде бу. Төнге шалтырату булгач, Илгиз белән Заһидә куркып калдылар. Ислам озак сөйләнеп тормады. Ире авырта, Заһидәне чакыра диде. Заһидә өстенә халатын гына элде дә, тиз генә Ире апасы янына чапты. 5 минут узды микән, Заһидә инде килеп тә җитте. Ире урталай бүкләнгән, селкенергә дә куркып ята. Абау җаным, Ире апам, ни булды сиңа? Белмим, Заһидә, минем эчем авырта, укшыта. Көндез түзеп йөрдем, хәзер курка калдым, ни булды икән? Айрым нәрсә дә ашамадым бит. Бер атналап инде кәефем юк. Исламга әйтмәдем, аны борчысым килмәде. Ире апа, ничек инде борчысым килмәде? Әле кичә генә күрештек бит. Нигә аны миңа әйтмәдең? Икебез хастаханәгә барыр идек. Әллә хәзер ашыгыч ярдә машинасы чакыртыйкмы? Әйдә чакыртыйк әле, Ире апа. Заһидә шалтыратып озакта тормады, табиблар килеп тә җиттеләр. Заһидә Ире апасыннан калмады, җыенып китеп бардылар. Хастаханәгә килгәч, аны иң беренче хирург карады. Алар хатын-кыз табибын чакырдылар һәм аны хастаханәгә ятарга, анализлар бирергә дип алып калдылар. Заһидә кайтып китте. Иртән Ире апасы туруга, ул инде хастаханәгә кире килеп җитте. Ашарга һәм башка кирәк-яраклар алып, ул аның ята торган палатасына килеп керде. Ире апасы турып утырган, шат күңелле, Заһидә бераз аптырап та китте. Ире апа, хәлең ничек? Юлмайып утырасың әле, булай булгач, хәлләребез иншалла әйбәттер, кәефең шәп күренә дип көлеп, аның аркасыннан яратып кагып куйды. Заһидә сеңлем, ничек кәефем яхшы булмасын соң? Иң беренче итеп шатлыгымны сиңа әйтәм. Минем бәбием булачак бит, кечкенә Исламым булачак. Кит аннан, Ире апа, дөресме? Бу зур сөенеч бит. Ислам абый ничек түзәр бу шатлыкка? Ул тиздән килергә тиеш. Үземә дә әле генә киреп әйтте табибә. Шатлыгымны кем белән уртаклашырга белми утыра идем, ярый әле син килеп кирдең сеңлем. Ире апам, шатлыкның да шатлыгы бит бу, Ире апам. Димәк, Илдар белән Мәрьямгә энекәш туачак. Белмим,
Энекәшме, сеңелкәшме, әмма бәләкәш туачак, Алла боерса. Заһидә, мин шундый бәхетлемен. Ислам Илдарны күпме яратса да, аның үз баласында сөясе киләдер. Үлгән хатыны да бала бүләк итә алмый киткән бичаракаем. Ислам өчен шатланам. Ул ни эшләр икән белгәч. Миңа да 35 яшь бит инде. Вакытым да үтеп бара. Эх, Заһидә, минем чынлап та бала табасым килә иде. Алла бирә икән. Бәхетле булдык бит икебез дә, Заһидәкәем. Һей, апам, мин бик шатмын сезнең өчен, бик шатмын. Рәхмәт, сеңелем, рәхмәт, килендәшем, дип, икесе кочаклашып көлешеп утырганда, палатага оппак халат кигән Ислам килеп керде. Вәт, килендәшләр, нәрсә әле гөрләшәсез сез? Ирочкам, ничек син? Эш авыртуың беттеме? Әйе, бетте. Авыртмаганда кебек әтисе. Сине котлыйм, әтисе. Нәрсә белән, Ирочкам? Вроде туган көнемдә түгел иде. Кадерлем, син әти булачаксың, әти. Шуның белән котлыйм. Шаяртма әле, Ирочкам, мин бит булай да әти инде. Ислам, Аллаһ боерса, тиздән икенче улың да туачак. Ир, мин дөрес ишетәмме? Безнең бәбиебез буламы? Әйе, әтисе, әйе. Безнең улыбыз яки кызыбыз туачак, Ислам, кадерлем. Ирочкам, рәхмәт сиңа, җимешем, рәхмәт. Рөхсәт ит сине күтәреп әйләндерергә. Ислам абый, әлегә ярамый, диде аларның шатлыкларын уртаклашучы Заһидә. Аңа бераз ял итәргә кирәк. Әлегә ярамас. Исламның сөенечтән маңгайында бөртек-бөртек тир тамчылары күренде. Ул бик шат, шатлыгы эченә сыймый, күрәсең, нишләргә белми. Ирыны кочаклап, аңа сулыш алырга да бирми утыра. Әллә инде күзләре дә чыланды, күрсәтмәскә тырышса да сизелә шул. Заһидә уртак шатлыкларын икесе генә татысыннар дип собуллашып чыгып китте. Менә алар бүлмәдә икесе генә. Заһидә чыгып китүгә, Ислам күз яшьләренә ирек бирде. Рәхмәт, җаным, рәхмәт, кадерлем. Син мине бәхетле иткән идең инде. Бүген тагы да ныграк шатландырдың. Ничекләр итеп әйтим икән сиңа яратуымны? Мин болай да синең яратуыңны тоеп яшим, кадерлем. Алла безгә шуңа да бала җибәргән. Ул бездән риза димәк. Сиңа да рәхмәт, Ислам. Мин бик бәхетле, җаным. Син ял ит, Ирочкам. Мин хәзер, дип, ул чыгып китте. Озак та үтмәде, Ислам бер кочак роза чәчәкләре тәм-том күтәреп кире керде. Бүген ул көне буе диярлек ирысы янында булды. Илдар кайтыр вакыт җиткәч кенә өйгә кайтып китте. Атнаун көн эчендә Ира хастаханәдән чыкты. Хәзер Ислам аңардан чашка да күтәртми. Балага зыян килмәсен дип аны саклый. Аңа ни генә ашатмый, ни генә алып кайтмый. Ира малай тапты. Аны туйга әзерләнгән кебек каршы алдылар. Бүтән өй эче чәчәкләр белән тулды. Бала өчен бүтән нәрсәне дә Ислам ныклап кайгыртты. Заһидә иртән үк кирип аш-су әзерләде. Бүген бәйрәм, бүген шатлык. Менә хәзер кайтып кирерләр инде. Мәрьям дә матур күлмәкләрен киеп кирде. Барысы да җыелыштылар. Илдар энекәшен түземсезлек белән көтә. Хәтта исемне дә аңа сайларга рөхсәт иттеләр. Ул озак уйламады, энем Идел исемле булачак диде. Бу исем бөтенесенә дә ошады. Шулай итеп, гаилә тулыланып китте. Тормышлар гөрләп бара. Заһидә 4нче курста укый. Җәйләрен авылга кайтып йөриләр. Әнисенең йортын өр-яңа итеп ясап куйдылар. Гөлсем яңадан туган кеше кебек булды. Кызының тормышына сөенеп бетә алмый. Оныгы Мәрьямның авылга кайтуын түземсезлек белән көтеп тора. Заһидә авылга еш кайта. Әнисе белән төннәр буе сөйләшеп туймыйлар. Әле дә әнисе алдында үзен гаепле саный ул. Ана белән бала арасындагы җеп сүтелмәслек булып бәйләнде. Гөлсем апаны ел сайын шәһәргә кунакка алып китәләр. Ай буе кызларында ял итеп, Илгиз эшләгән хастаханәдә дәваланып кайта ул. Күпме генә чакырсалар да, аларга бөтенләйгә торырга бармый. Авылдан китәсе килми аның. Шәһәрдә бары ял итеп кайтырга гына рәхәт шул. Анда бөтенләй күченеп яшисе килми. Йорт тулы тавык чебеш, үрдәкләр, казлар. Соңгы 2 елда кәҗә дә алып җибәрде әле. Кызы булачак табибә. Бу шатлыклы хәл турында хәтта уйласа да, Гөлсемнең күкләргә очасы килә. Соңгы вакытта ул яшәреп киткәндәй булды. Миңамы соң бу бәхет дип сөенеч яшьләрен бик еш түккәли.
Бишлегә генә укыганлыктан, соңгы курста Заһидәгә хәтта түләүле эш урны да бирделәр. Шундый яратып йөри башлады ул эшкә. Ак халатын киеп, чәчләрен матур итеп өскә иеп, бизәнеп утыручы Заһидә нәкъ менә чып-чын табибәгә охшап калды. Аның матурлыгына хастаханәнең һәрбер кешесе соклана. Аны кичләрен ире Илгиз килеп ала. Ул Заһидәгә көннән-көн ныграк гашыйк була бара. Китереп куйганда да, барып алганда да аны үбеп, син минем тормыш бүләгем, назым, алтыным дип кенә тора. Заһидә дә иренә үлеп гашыйк. Аларның шундый матур тормышларына сокланмаган кеше бар микән? Күзләр генә тимәсен. Эшендә нык ярата Заһидә. Иртән атлыгып яратып эшкә килә. Кичен ашкынып кызы белән ире янына кайта. Шул бәхет түгелме соң? Яраткан кадерле әнисе янына килеп йөри, кызларын да караша. Заһидә эшен бик ярата. Кешеләргә һәр төрле ярдәм күрсәтә ул. Йылап янына килеп кергән кешеләр рәхмәтләр укып, йылмаеп чыгып китә. Әле алай гынамы соң? Вакыт узгач, янәдән килеп аңа рәхмәтләр әйтеп китәләр. Бер көнне көтелмәгән хәл булды. Керергә ярыймы дип, ишеккә башын тыккан яшь кенә, мөлаем гына хатын-кыз ни керергә белми, ни чыгарга дигәндәй, табибәнең җавабын көтеп басып тора. Сезнең чират булса рәхим итегез, диде Заһидә. 25-30 яшьләр тирәсендәге бу мөлаем ханым эчке якка узып, аяк киемен салгач, Заһидә аңа: "Кирип утырыгыз, кем буласыз, кайдан килдегез?" дип язарга кереште. "Нидән башлыйм икән, доктор? Иң элек исем фамилиягызны, туган елыгызны, кайдан килүегез турында әйтегез", дип җавап бирде Заһидә. Мин Зәлия Хәсәнова булам, Казаннан. Дөресрәге, Казанда яшим." Ул елап җибәрде. "Туктагыз, еламагыз, тынычланыйк башта", дип Заһидә стаканга графиннан су салып аңа сузды. "Әйе, менә шулай, аңа һәр кешенең күңел ярасын дәваларга туры килә." Ул тыныч кына бу ханымның елап бетергәнен көтте. Зәлиягә күрәсең җиңел булып китте. Ул сүзен дәвам итте. "Мин Казанга 15 яшемдә чыгып киттем. Дөресрәге, мәҗбүр булдым. Яратып сөйгән егетем аркасында. Ул мине..." Зәлия тагын күз яшьләрен тыя алмыйча елап җибәрде. "Ул мине алдады. Бергә булабыз дип, мине үзенеке итте. Аннары туачак баламны төшерттерде." Заһидәнең өстенә салкын су сипкән кебек булып китте. Эшнең җитдилеген аңлап, әллә бу ханымның йөрәк ярасын дәвалау бик авыр булачагын белепме, ул Зәлиянең иң башыннан килеп кычып алды. "Туктагыз, нигә сез риза булдыгыз соң, Зәлия? Нигә баланың гомерен үздегез?" Әни бик каты кысты. Күземне дә ачтырмады. Төнлә хастаханәдә эшләүче бер табибәнең өенә алып барып ясадылар. Зәлия елый, күз яшен берничек тә тыя алмый. Заһидә Зәлия башын иеп утырганда аңа игътибар белән карады. Искиткеч чибәр ханым. Тик яшь булуына карамастан, алдагы чәчләре бераз агарган, маңгаенда тирән яра бар. Димәк, ул бу хәлне бик авыр кичергән. Ничек авыр кичермәсен инде? Беренчедән, аны яраткан егете алдаган. Икенчедән, газиз баласын төшерткән. Хәшәрәт. Заһидә үзенең яшьлеген исенә төшереп, әллә кая уйлар диңгезенә чумды. Ул да бит Илнарга үлеп гашыйк булган иде. Ул да бит шулай яшьлек хатасы белән балага узган иде. Шул вакытта әнисенә сөйләгән булса, бәлки, аның да газизен, Мәрьямын төшерткән булырлар иде. Юк, Алла сакласын. Андый адымны ясамас иде ул. Әнисен катты хәсрәткә салды ул. Анысы өчен үзен әле дә гафу итә алмый. Тик бәгыр җимеше Мәрьямны саклап калды. Я Аллам, бу ханымның хәле минекеннән күпкә авыррак бит. Ничек кенә ярдәм итәргә соң Зәлиягә? Менә бит кешенең күңел яралары нинди тирән, нинди катлаулы икән. Эш барышында әллә нинди язмышлар белән очрашырга туры килә. Иртән күтәренке күңел белән эшкә килгән Заһидәнең йөрәге әллә нишләде. Яшьлегендә үзен алдап калдырган Илнар исенә төште. Аңа нәфрәте уянды. Әмма эштә тәрәзәгә карап уйланып утырып булмый шул. Яныңа ярдәм сорап килгән пациентыңны дәвалау бурычы бар. Ул тирәнгә киткән уйларыннан көч-хәл белән аңына килгәндәй, янында елап шешенеп беткән Зәлиянең иңнәренә кабат кагылды. Сүзнең кайда тәмамланганын исенә төшерә алмыйча аптырады һәм шуннан дип Зәлиянең сүзен көтте. Шуннан каным бик каты акты.
Иртәнгә чаклы әни мине саклап утырды да, кеше күрмәсен дип, таңнан кайтып киттек. Озак кына үз хәлемә кайта алмадым. Хәтта мәктәпкә барудан тылды. Антибиотиклар кадамадылармы үзеңә? Нинди антибиотиклар, доктор? Әни мәтрүшкәле чәй генә эчертте. Җитмәсә, суқкалады да, ачуы килгәндер инде. Аны да аңлыйм. Чаршау артында качып яттым. Өйгә кеше керсә, йөткерергә дә курка идем. Зәлиянең күзләреннән яшь акты да акты. Эчем авыртты. Әнигә әйтү түгел, сиздермәдем дә. Ул мине күрәсем дә килми диде. Минем өйдә бөтенләй кирәгем калмады дисәм дә була. Аннары Казанга килгәч, училищега укырга кирдем. Кибетчелеккә. Иптәш кызыма эчем нык авыртуын сөйләгәч, ул мине хатын-кыз табибәсенә алып барды. Анда мине хастаханәгә салдылар. Озак ятып чыктым. Әмма миңа шунда бик кайгылы хәбәр җиткерделәр. Нинди? Балаң булмаячак диделәр. Зәлия тагын да кычкырыбрак еларга тотынды. Мин бит быел кияүгә дә чыктым. Ирем бала сорый. Аңа бу хәлне сөйли алмыйм. Балабыз кайчан була дип, минем башымны ашый. Ә мин әйтә алмыйм. Доктор, миңа нишләргә? Илнар турында сөйли алмыйм бит инде. Нинди Илнар дип кырыс итеп сорап куйганын абайламыйча да калды Заһидә. Әнә шул, мине алдап качкан Илнар инде, доктор. Минем белән шундый хәл булгач, машинасына утырып, авылдан ук чыгып качты. Ул безнең авылга урып җыю эшенә булышырга килгән иде. Заһидәнең башына чүкеч белән суккан кебек булды. Ул әздән генә аңын җуймады. Бу мине дә алдаган Илнар түгел микән дип, аның фамилиясын сорарга җыенды. Тик аңа нидер булды. Ул башына килгән фикерен әйтә алмыйча озак җәфаланды. Куллары калтырый башлады. Эшеннән моны да Илнар алдап качкан бит. Бу шул Илнар микән соң дигән уй йөгерде. Тик ничек хәл җыеп сорарга икәнен генә белмәде. Су эчәргә дип өстәлдә торган графинга үрелгән иде. Графин авып, су бөтен өстәлгә түгелде. Зәлия куркып калды. Ни булды бу докторга дип урыныннан сикереп торды да, аның кәгазьләрен судан арындырга кереште. Су кирәк иде. Су дип тәрәзәне барып ачты Заһидә. Ул үзенең пациенткасы алдында көчсез иде. Үзен югалып калуда гаепләде. Бераздан аңына килеп, Илнарның фамилиясын сорарга дип Зәлиягә карады. Зәлия каяндыр чүпрәк табып, өстәлдәге суны сөртеп маташа иде. Кем дидегез әле, исемегезне дип Зәлиягә сорау бирде. Зәлия, доктор, Зәлия. Сезгә ни булды, доктор? Әллә нишләп хәлегез бетеп китте, диде Зәлия. Беләсезме, минем шул Илнарга бик каты ачуым килде. Сезне әрәм иткәнле баса ул. Эй, әле ярый ирем әйбәт кеше булды. Тик менә балабыз гына юк шул. Фамилиясын хәтерләмисезме сез ул Илнарның, Зәлия? Хәтерләмимме соң? Шәмсуаров Илнар. Казаннан килеп, 2 ел рәттән безнең авылда эшләде. Минем белән шундый хәл булгач, башка килмәде. Ничек сезгә барсын? Ул бит мине алдады киләсе елны дип, эшеннән уйлап алды Заһидә. Кабахат. Тагын ничә кызны алдады икән ул җир бит. Хәзер кайда йөри икән? Тотып, үз кулларым белән буып үтерер идем мин аны. Аның бу дөньяда яшәргә хакы юк. Аның хәтта бу бичара Зәлиягә киңәш бирергә дә хәле калмады. Ярты сәгать эчендә ул ярты тормышының кычытканлы сукмагын узган төсле булды. Заһидә янында аның киңәшләренә мохтаҗ булган, күңел ярасыннан кан саркып торган Зәлия. Бүген ул аңа берничек тә ярдәм итә алмый. Бүген ул көчсез. Юатырлык, аны дуаларлык сүзләр таба алмады ул. Бары тик аларның икесенең дә тормышларын шилпәрәмә китергән, софлыкларын пычраткан Илнарга нык ачуы килде. Аның бу ачуы хәтта Илнараны ташлап киткән вакытта да бу кадәр каты булмагандыр. Үзен кулга алгач, Зәлиягә бары тик шуны гына әйтә алды. Сез миңа адресыгызны калдырыгыз әле. Ант итеп әйтәм, мин сезгә булышачакмын. Хәзергә гафу итегез мине. Хәлем начарайды кебек. Ярый, доктор. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Менә минем адресым, телефоным. Мин сезнең шалтыратуыгызны көтәм дип, Зәлия чыгып китте. Зәлия чыгып китүгә, Заһидә урынына килеп утырды да, янә уйларына чумды. Эй, Илнар, Илнар. Нинди кабахат кеше икәнсең ләбаса син. Балаң Мәрьям генә сиңа охшап үсмәсен. Ярый әле
Илгизем яхшы кеше. Ул аны бик дөрес тәрбияли, Аллага шөкер. Зәлиягә ничек ярдәм итәргә соң? Иң элек аңа шәһәрдәге иң яхшы хатын-кыз табибын табарга кирәк. Эшне шуннан башларга. Ишек шакып ачкан тавышка Заһидә ялт итеп борылып карады. "Сөеклем, сине алырга килдем", дип, Илгиз ярым шаярту белән аның битеннән килеп үбеп алды. "Миңа синең йөзең ошамый бүген, Заһидәм. Әллә авырыйсыңмы?" "Юк, авырмыйм. Бүген авыр язмышлы кешегә ярдәм итә алмавыма үземне начар хис итәм, кадерлем." Әнисе, бу бит тормыш. Беләсеңме, ул кино карау гына түгел, анда үзеңә актер булып эшлисе. Борчылма, матурым, барсы да яхшы булыр. Миңа таян. Мин сиңа булышачакмын. Рәхмәт, Илгизем. Мин синең тәҗрибәле сүзләрең, киңәшең, карашың белән яшим. Менә бүген дә синең ярдәмеңә мохтаҗмын. Ни кирәк, кадерлем? Әйт кенә, менә хәзер үк эшлим, дип, хатынын үзенә таба борып кочаклый. Түзеп тора алмыйм, сөеклем. Заһидәм, сине шул чаклы яратам мин. Гомерем буе яратачакмын сине. Әйдә җыен, юлда сөйләрсең борчуларыңны. Мәрьямне бакчадан аласы бар. Кызымны үлеп сагындым. Киттек. Бүген Заһидәнең ире кочакласа да, кәефе күтәрелмәде. Аның уеннан Зәлия бер генә секундка да чыкмый. Юлда да, кайткач та, йоклаганда да бүген Заһидә гел Зәлия белән булды. Йокларга яткач та уйланып ятты. Тагын кемнәрне шулай тилмертте, бәхетсез итте икән бу Илнар. Әле бит бу очраклы рәвештә генә беленде. Беленмәгән, елаган кызлар тагын күпме икән? Үзенә урын таба алмады Заһидә. Илгизе моны сизде билгеле. Ул әкрен генә Заһидәне кочаклап алды да, "Мин барында берни өчен дә борчылма. Әйт әле, сине ни борчый хәзер? Мин сине яхшы беләм, кадерлем. Син бүген мин белгән Заһидә түгел. Сине эштәге булган пациент белән очрашу тәэсире шулай борчыймы?" диде. "Әйе, бүген бер бәхетсез кыз бала язмышы мине тетрәндерде, Илгиз. Эш барышында кемнәр белән генә очрашмыйсың да, нинди генә бәхетсез кешеләрне күрмисең, Заһидәм. Ярдәм итә алганча тырышабыз бит инде. Менә мин дә аңа бик әйбәт кенә хатын-кыз табибы табарга тиеш. Тиеш булгач табарбыз, җаным. Минем республикада иң яхшы хатын-кыз табибым бар. Иртәгә үк аңа чыгармын. Хәзер йом күзләреңне, Заһидә. Син бик катаргансың, сиңа ял итәргә кирәк." Илгиз эшкә бару белән Камил Әнвәрович дип язылган дустын тапты. Алар аның белән аспирантурада укыганда танышканнар иде. Аның турында врач от Бога дип сөйлиләр. Бала таба алмыйча тилмереп, аның кулына килеп эләккән бер генә хатын-кызда балага узмыйча калмый икән. Үз эшенең остасы булган Камил бер шалтыратуга ук телефонын алды. "Камил дустым, сәлам, хәлләрең ничек?" "Шөкер, Илгиз дустым, шөкер. Син ни хәл? Минем синең белән сөйләшәсем бар иде. Кайчан һәм кайда очрашырбыз икән? Бүген мин 7дән соң буш. Кил, теге без утырган кафега." Илгиз кичнең җиткәнен сизми дә калды. 2 операция ясады ул. Бик арыса да, очрашуга бармый кала алмый. Соң гына кайтты ул өйгә. Заһидә аның очрашасын белә иде. Ирен зур дулкынлану белән көтеп алды. "Кайттыңмы, Илгиз? Ашарга әзер?" "Юк, без кафеда ашап алдык, Камил белән. Сөйләштек. Икенче атна башыннан ук син теге пациенткаңны аңа алып бара аласың, кадерлем." "Илгиз җаным, зур рәхмәт сиңа. Бүген ук аңа шалтыратып шатландырыйм әле үзен", дип, ул Зәлиянең телефонын эзләргә кереште. Һәм ул шулай эшләде дә. Куркып кына телефонын алган Зәлия Заһидәнең яхшы табибка күрсәтәчәген ишеткәч, сөенечен яшерә алмады. "Рәхмәт, доктор, рәхмәт сезгә. Сез минем өчен җибәрелгән фәрештәдер. Әлбәттә киләм. Дүшәмбе иртәнге сәгать 7дә шунда булам. Тагын бер кат рәхмәт сезгә." Заһидә дә канатланып китте. "Эх", дип уйлады ул, "Зәлиягә булыша алсаммы, шул Илнарга булган ачуымның биразын булса да юып ташлар идем. Аллаһы гына ярдәмен бирсен. Мин сәбәпчесе генә булсам иде. Илнар җәзасын алачак, һич шиксез." Шулай Заһидә дә, Зәлия дә дүшәмбене көттеләр. Заһидәгә әллә кемнәр килеп бетте. Әнә бер олы яшьтәге апа килеп, 1 сәгать буе моң зарын сөйләп китте. Күп еллар элек кыз баласын югалткан булган. Ул бала яшь вакытында су кыйынганда суга батып үлгән икән. Бик зур тетрәнү үткән бу ханымга да җанының яртысын бирде Заһидә.
Шуннан бирле апа елый алмый икән. Ул катып калган. Бик авыр төере күкрәгендә әле дә тора. Менә шундый авыр җан ярасы белән килгән бик күп кешегә ярдәм итәргә кирәк була Заһидәгә. Әз генә булыша алса да, канатланып, эшеннән ләззәт алып кайта. Эшен бик ярата Заһидә. Дүшәмбе көнне Заһидә хастаханәнең бүлек мөдире Наил Шаһидовичтан бик мөһим эшем бар дип сорап китте. Дүшәмбе кабул итү булмаячак дип, авыруларны алдан ук кисәтеп куйды. Ул ашыга-ашыга Зәлия белән очрашуга китте. Хастаханәгә чаклы автобуста барды. Уйларының иге-чиге юк. Без бит Зәлия белән икебез дә мәхәббәт корбаннары. Мәхәббәт иде микән ул? Яшьлек хатасы дисәң, дөресрәктер бәлки. Ул да бит Зәлия кебек япь-яшь килеш, беренче тапкыр гашыйк утларында янып, егет кочагына кергән. Икесе дә хаталанган. Бу Илнарның кабахәтлеге генә. Хатыны, ике баласы була торып, япь-яшь кызларның намусына кагылган. Шулай уйланып бара торгач, ул тукталышка килеп тә җитте. Хастаханәгә керүе булды, ишек катында ук аны Зәлия көтеп тора иде. Исәнмесез, доктор? Мин инде әллә кайчан килдем. Менә сезне көтәм. Рәхмәтемне ничек әйтеп бетерим соң сезгә? Исәнме, Зәлия? Тукта әле, ашыкма. Иң элек безгә табиб белән сөйләшергә кирәк. Әйдә икенче катка. Мин башта аның белән үзем кирип сөйләшеп чыгам. Син көтеп торырсың. Аннары сине чакырырбыз. Әлегә утырып тор дип, аны ишек төбендә утыртып калдырды да, үзе ишекне әкрен генә шакып, эчке якка үтте. Зәлиянең күңелендә ниндидер өмет чаткысы уянды. Ул әле булмаган шатлыктан еларга әзерләнеп тора. Нинди әйбәт доктор булды бу. Мин кем соң инде аңа? Үзе үк яхшы табиб табып, мине үзе үк алып килде. Эх, бу дөньяда шундый кешелекле кешеләр күбрәк булса, ярдәм итә алса, нинди зур бәхет булыр иде. Эх, теге вакытта баламны саклап калган булсам, әнидән курыктым шул. Яшьтә идем бит. Илнарның баллы сүзләрен тыңлап, шул адымга бардым бит. Ашыктым шул. Ялгыштым, бик нык хаталандым. Шундый уйлар дәрьясында буталып утырганда, ишекне ачып, аны шәфкать туташы чакырып алды. Ул ярты сәгатьләп табиб янында булды. Табибның күзләренә мөлдерәп карап, "Ни диярсез? Өмет бармы?" дигән сорауларга җавап көтте. Мондый очракларда бала табып була, Алла насыйп итсә. Тик озак дәваланырга туры килер. Ярты еллар чамасы. Иңелексез иртәгә үк ятарга килерсез. Аннары карарбыз. Вакыт күрсәтер дип, табиб Заһидә белән Зәлияне озатып калды. Чыккач, Зәлия түзеп тора алмады. Заһидәне кочаклап, күз яшьләренә ирек бирде. Заһидә дә аны юатты. Үз туганы сыман иркәләп, алар икесе хастахана коридорында озак басып тордылар. "Рәхмәт сезгә, Заһидә апа. Апа дип әйтим әле. Сез миңа апам кебек бит." "Ия, ярый. Әлегә алай ук каты рәхмәт әйтмә. Балага узык башта. Аннары сөйләшербез, ярыймы?" дип, аңа җылы итеп өмет чаткысына үзенең ялкынын салып куйды. "Бу табибны минем ирем врач от Бога ди. Бик зур өметләр баглап килдем мин аңа. Син инде, Зәлия, аның һәрбер сүзен тыңла, ярыймы? Ул кушканнарны төгәл үтә. Әнә бит, Алла насыйп итсә булыр" диде. "Воспалениеңне яхшылап дәваларга кирәк. Аннары тагын башка сулларны кулланырбыз" диде. "Әйе, шулай" диде. "Минем күңелем бер генә тамчы да шикләнми, Заһидә апа. Минем өметем уяну гына түгел, чәчәк атты кебек тоела миңа. Димәк, эш барып чыгачак, Алла буйырса. Әле бәләкәйләрне кочарбыз биргән булса" дип, Заһидә дә аның сүзләрен куәтләде. Аның да канатлары үсте. Ләкин ул ашыга иде. Аны авырулары көтә. Ул тиз генә саубуллашып кайтып китте. Заһидә хастаханәгә канатланып килеп керде. Ишек төбендә аны әллә ничә кеше көтеп утыра иде. Зәлия берәр ай чамасы ятып чыкты. Һәр көнне Заһидәгә шалтыратып торды. Кәйфе күтәренке булды. Гүя фәрештәләр аңа ике канат куйганнар. Бер ай ял иткәч, тагын дәваланырга керергә кирәк. Ул риза, күпме көтәргә дә риза. Аның күкрәгенә кычып-кычып бала сиясе бик тә килә. Ул барысына да риза. Заһидәнең соңгы имтиханнарын бирер көннәре. Тиздән ул дипломлы белгеч булачак. Институтта бик тырышып, яратып укыды ул. Гаиләдә тынычлык, өйдә тәртип. Ара-тирә авылга кайтып, әнисенә дә булышып йөриләр.
Әнисен күпме тырышса да үзләренә Казанга алып килә алмыйлар әле. Авылда гомер иткән кеше ничек шәһәрдә торсын инде? Ансы аңлашыла, кызының әнисен үз янында тотасы килә. Ә олы кеше авылда гомер кичергән бит. Аның яшьлеге, гомер җәе, гомер көзе авылда узган. Кич белән соң гына капка тавышыннан сискәнеп куйган Заһидә урыныннан тора алмый аптырап калды. Илгиз, кем булыр икән булай соң? Бу вакытта кем йөрер? Бар әле, ишеккә каршы чык зинһар. Аның күңеленә ниндидер шом кунды. Илгизнең кергәнен түземсезлек белән көтте. Мәрьям йоклый. Озак та узмый, Илгиз аның артыннан Ира апасы килеп керде. Ираның йөзенә караганда нидер булганы билгеле иде. Һәр вакыттагыча елмаеп килеп кермәде ул. Заһидәнең башына килгән иң беренче уе шул булды. Ислам белән нидер булган. Сорау биргә бик курыкты. Утыр, Ирапа. Үз әйдә. Нигә соңлап йөрисең, берәр нәрсә булмагандыр бит. Шалтыратып тормадым, Заһидә. Анда авылда сүзен ишетүгә, Заһидә әнисе белән берәр нәрсә булгандыр дип куркып катып калды. Ирапасы да һаман хәбәрне әйтә алмый тора бит. Заһидә дә кабат сорарга шикләнә. Бу билгесез мизгелдә Заһидәнең башыннан әллә нинди уйлар узды. Ничек итеп әйтим икән инде? Авылдан әниең шалтыратты, Заһидә. Аның белән бар да яхшы, Аллага шөкер. Тик анда Сара апаңның гына. Ни булган Сара апага, Ирапа? Ул авыр хәлдә. Ничек? Ул бит укытып йөри иде. Тирелеп эшләп йөри иде бит ул. Әйе, Заһидә. Ул аварияга очраган. Илгизгә әйтәм дә, иртәгә үк кайтып китәбез. Тик минем 1-2 көннән имтиханым. Ярый, ансы ярар. Тик менә Сара апаны коткарып каласы иде. Рәхмәт, Ирапа, әйтүеңә. Нигә әнием миңа шалтыратмады икән? Сине куркытасы килмәгән аның, Заһидә. Шулайдыр инде. Әнием минем эчендә куркып яши, алтыным. Ирапа, иртәгә үк кайтып китәбез, Алла буйырса. Ул хастаханәдәдер инде. Әйе, аны юлдан ук алып киткәннәр ди. Бигрәк жәл инде. Ул сезгә дәваланырга килгәч, сез эштә вакытта мин аның янына кирип сөйләшеп утырган идем. Искиткеч сабыр, акыллы ханым ул. Я Аллаһым, нигә шундый кешеләргә гел биреп тора икән кайгы хәсрәтен? Аллаһ Тәгалә сынау бирә кешегә, Ирапа, сынау. Әйе, ул бик күп күрде инде, минем аркада да. Заһидәнең күзләре чыланды. Ира апасы ник әйткәненә үкенде бугай. Кая барырга белми аптырады. Синең аркада түгел инде ул, сеңлем. Бөтен нәрсәне үзеңнең бер ялгышыңа бәйләп үтте инде гомерең. Туктарга вакыт, Заһидә. Шулай да бит, Ирапа. Минем аркамда ул инсульт кичерде. Ну ник елыйсың инде, Заһидә? Менә хәзер дә аварияны син ясадыңмы инде? Юк та. Ул бик тилмерә бит, Ирапа. Ярый, мин чыгыйм, Заһидә. Идел уянса, мине югалтып елар. Авылга кайтканда Мәрьямне калдырга уйласагыз, мин алып калам, ярыймы? Апа, без кызымны алып кайтырбыз мөгаен. Әни бик сагындым диде аны. Бәлки әле әбисе янында берәр атнага калдырырбыз да. Борчылма син, Ирапа. Тынычлыклар сезгә дип, Ира апасы саубуллашып чыгып китте. Заһидәнең күзенә йокы кермәде. Ә иртәнге якта ул әнисен төшендә күреп уянып китте. Имеш, әнисе алгы якка бишек эләргә сиртмә әзерләп йөри. Аппак киемнәрен кигән, бик шатлыклы кыяфәттә. Ни булыр икән бу дип аптырады Заһидә. Сара иртән генә комадан чыкты. Ике кызы, ире хастаханәдә кундылар. Табиблар күпме кусалар да иләренә кайтып китмәделәр. Шәфкать туташы Сараның уянганын чыгып әйткәч, әтиләре ике кызын кочаклап елады. Хатыны районга җыелышка барган булган. Кайтканда бер җиңел машинага утырып, авыл кырыена чаклы кайтырга уйлаган. Ярты юлга җиткәч, аларның өстенә бер КамАЗ менгән. Күз ачып йомган арада машина кыймакка әйләнгән. Машина йөртүче шунда ук җан биргән. Сараның да башына бик каты зыян килгән. Кызларының бәхтенә генә исән калгандыр бичара. Иренә табиб Сарага бик катлаулы операция булачагын әйтте. Әмма операцияны райондагына башкарып чыга алмаячаклар. Казанга алып китәргә туры килер диде. Шул чакны хастаханәгә туп-туры авылга да кайтмыйча Илгиз белән Заһидә килеп керделәр. Илгиз кызын күтәргән, икесе дә ак халатларын кигәннәр. Алар шунда ук табиб бүлмәсенә юнәлделәр. Операция сүзен ишетүгә Илгиз: "Гафу итегез, Илгиз булам, табиб-хирург.
Любой катлаулы операцияны ясыйм. Хәзер үк алына алам. Кайда операционныйгыз дип шишенә үк башлады. Билгеле инде Казаннан ук килгән алтын куллы хирургны бик теләп каршы алдылар. Операция хәзергә уңышлы бара. 2 сәгатьтән соң Шәфкать туташы беренче группа кан кирәк булачак дип чыгып әйтте. Каян табарга? Шулай баш ватып торганда Заһидәнең үз каны беренче группа икәнлеге исенә төште. Баш табибка хәбәр иттеләр. Заһидә Сара апасын коткарыр өчен канын кызганамысың? Шул арада лабораториягә кирип тә ятты. Шәфкать туташы канын алырга әзерләнгәндә, аның йөзенә игътибар итте. Заһидә агарынып киткән иде. Сез үзегезне яхшы хис итәсезме? Әйе, бик яхшы. Сара апа өчен генә борчылдым бераз. Ярый, ятыгыз, диде Шәфкать туташы. Ул әзерләнә башлады. Процедура башлануга Заһидә аңын җуйды. Карагыз әле, ни булды сезгә? Уяныгыз, дип ул Заһидәнең битенә суккалап алды. Шәфкать туташы тиз генә йөгереп чыгып китте дә табибны чакырып алды. Аны әйбәтләп карадылар һәм палатага чыгарып яткырдылар. Анализлардан Заһидәнең бәби көткәнлеге ачыкланды. Заһидә бу шатлыкка бик сөенсә дә, Сара апасы өчен борчылды. Аңа инде тиешле группа канын таптылар. Операция ясау бүлегенә дә керттеләр. Заһидә палатада ята. Нинди сөенеч, нинди бәхет. Аллаһ Тәгаләмә мең шөкер. Укуым беткән җиргә Илгиземә бүләк ясаячакмын бит. Мәрьямемә кечкенә сеңел яисә энекәш алып кайтачакмын. Бу шатлыкка ничек түзәргә соң? Аның чыгып чабасы килде. Тизрәк әнисенә, Илгизенә хәбәр итәргә кирәк. Әмма бу шатлыкка киртә булып Сара апасы тора. Менә ул да исән калса, бу бәхетнең дә иң зурысы булачак бит. Заһидә кулы белән эшен тотып, туачак нарасыена матур сүзләр әйтеп сыйпап ята. Хәлен белергә кергән Шәфкать туташы аңа Сара апасына кан салынуы, операциянең тиздән бетәчәге турында әйтте. Сеңелем, мин хәзер үземне яхшы хис итәм. Әгәр яраса, Илгизне операциядән каршы алыйм әле дип ялварды ул. Юк апа, менә ирегез чыккач, үзе кирип алыр. Бу шатлыкны үзегез әйтәсезме? Әйе, үзем әйтергә телим, зинһар аңа әйтмәгез, ярыймы? Булай гына хәле китеп ятып тора диегез. Ярый апа. Ничек сорыйсыз, шулай булыр. Бу беренче балагызмы? Юк, икенчебез була, Алла боерса. Кытлыйм сезне. Хәзергә ял итегез апа дип, ул чыгып китте. 4 сәгать ярымлык операциядән Илгиз арып килеп чыкты. Арыса да, аның йөзендә шатлык билгеләре чагыла иде. 4 күзләп көтеп торучы Сараның ире һәм 2 кызы Илгиз ишектән чыгу белән торып бастылар. Аларның сораулы карашларын күрүгә Илгиз: "Бер дә борчылмагыз. Сара ханым тагын 100 ел яшәячәк, Аллаһ боерса. Бик уңышлы операция булды. Тиздән ул уяначак. Үтенеп сорыйм, хәзергә аны борчымагыз. Аңа ял итәргә кирәк. Башына нагрузка ярамый. Барыгыз да иләрегезгә кайтыгыз. Аның янына барыбер бүген берегезне дә кертмәячәкләр." Кызлары бик үтенеп сорасалар да, әниләре янына кертмәделәр. Алар әниләренең исән калуына бик сөенделәр. Барысының да күзләрендә яшь иде. Сараның ире Гайсә кат-кат әйтте рәхмәтен. Кулын да кысты, аркасыннан да какты. Илгиз күзе белән Заһидәне эзләде. Яна палатадан килеп чыккан Шәфкать туташы аны чакырып алып, Заһидәнең хәле китеп, палатада ятканын әйтте. Илгиз тизрәк шул палатага йөгерде. Ишекне ачып кирүгә, йөзе агарган, күзләреннән мөлдерәп яше аккан Заһидәсен күреп, ул катып калды. Илгиз җаным, Сара апа ничек анда? Әйбәт ул матурым, барсы да яхшы чыкты. Аның исәнлегенә хәзер куркыныч янамый. Менә син мине борчыйсың. Ни булды җаным дип, аның яткан караваты янына барып чүгәләде дә кулларын тотты. Менә мин кан бирергә дип җыенган идем. Кинәт хәлем китеп егылганмын. Сиңа соңгы вакытта булай да күп борчылырга туры килде бит, Заһидәм. Булай да арыдың, кирәкмәс иде сиңа андый адымга бару. Илгизем, син бит әле бер шатлык, сөенечне белмисең. Нинди сөенеч ул, Заһидәм? Илгиз, син тиздән әти булачаксың икән бит. Кит инде җаным. Бу чынлап та дөресме? Әйе, син операциядә чакта мине табиб карады. 2 айлык бәбиебез бар. Илгиз күз яшьләрен тыя алмады. Ул Заһидәне үбә-үбә елады. Алар икәүләшеп шул шатлык җиһанында дөньяларын онытып елашып сөенделәр.
Ишектән Мәрьямнең «Әни, син кайда» дигән сүзен дә ишетмәделәр. Аларны бу халәттән Мәрьямнең Илгизнең халат чабуыннан тартуы гына айнытып җибәрде. Кызым, алтын кисәгем, бәхетем минем. Тиздән без сиңа кечкенә энекәш алып кайтабыз бит. Иштәсеңме? Елама җаным, кил кызым, икегезне дә кычимәле каты итеп. Әйдәгез, авылга кайтып, әбиебезне шатландырыйк. Мәрьямне Заһидә янында калдырып, Илгиз тиз генә коридорга очып чыгып китте. Башта ул сарай янына реанимациягә керде. Аның хәлен белешкәч, Заһидәне караган табиб янына йөгерде. Ишектән керүгә табиб Илгизне котлады. Кат-кат рәхмәтен әйтте. Шундый зур операция ясап, безнең авыруыбызны үлемнән алып калдыгыз. Сезгә зур рәхмәт, коллега. Минем бүген шатлыгым дөньяга сыймый. Хатынымны алып китәргә рөхсәттер бит, диде. Рөхсәт, әмма аңа ял дәвалану курсы узарга кирәк булачак, коллега. Анысын үз өстемә алам, доктор. Борчылмагыз, рәхмәт сезгә, дип чыгып китте ул. Гайсә барыбер авылга кайтмаячагын, коридорда булса да утырачагын әйтте. Ә кызларын ул көч хәл белән җайлап, Заһидәләргә ияртеп җибәрде. Әнием, әни, син кайда, без кайттык, дип кычкырып кайтып керде Заһидә өйгә. Сара апа сау, операция уңышлы булды, әни. Беләсеңме, кем ясады аны? Киявең, әни. Эй, кайттыгызмы, балакайларым? Кит аннан, исән саумы? Бигрәк авыр диделәр. Я кала, я үлә дип кытыбызны алдылар бит, балакайларым. Я Аллаһ, минем киявем Аллаһның фәрештәседер. Валлаһи менә, син кайтмасаң шәт үлгән булыр иде. Аллам сакласын, дип каршы алды аларны Гөлсем. Мәрьямне бик сагынган булган әбисе итәгеннән дә төшермәде. Миңа калдырыгыз инде кызымны, бер атнага булса да, бигрәк сагындым бит мин аны, диде Гөлсем. Әнием, бу юлы калдырабыз инде. Минем бу көннәрдә имтихан тапшырасым бар. Диплом вакыты бит. Бик әйбәт булыр ул, кызым. Рәхәтләнеп икәү торырбыз. Әле ял итәм какрас. Минем савым сыерларын башка бер яшь кешегә бирделәр. Апа, син ял ит бераз, диделәр. Инде пенсиягә дә санаулы айлар калды. Аннан соң эшкә чыкмам, дим. Әнием, сиңа кайчаннан бирле әйтәбез бит, тукта эшеңнән, дип. Акча кирәк булса, булай да булышабыз бит без сиңа. Шул сыерларымны сагынып барам бит, кызым, акчасы өчендә түгел. Яле утырыгыз табын түренә. Ашым пеште, хәзер самавырым кайный. Утырыгыз, балалар. Әби, безнең синең өчен бик шәп яңалыгыбыз бар бит, диде Илгиз. Без сиңа икенче онык бүләк итәбез, дип сөенечен тизрәк әйтте ул. Әби, минем энекәшем була, әби, дип сүзгә кушылды Мәрьям. Аны әбием бары тик мин генә карыйм. Ул бит минем белән кечкенә караватымда йоклаячак, әнием, шулай бит? Шулай, кызым, шулай, диде әнисе. Гөлсем алъяпкычы белән битен каплап, оялса да кычкырып елап җибәрде. Нинди шатлык! Бу чаклы яхшы хәбәрдән чак кына егылмый калды ул. Әби, тынычлан. Әби, мин дә сөенечемнән хастаханәдә еладым. Шатлык яшьләремне агыздым мин дә, әби. Безнең бәхтебез тагын да тулыланды, шулай бит, Заһидәм? Шулай, җаным, шулай. Кызы өчен шатланган Гөлсем чаба-чаба йөрде. Әле аны пешерә, әле моны пешерә. Мәрьям дә кала дигәч, очып кына китмәде куанычыннан. Заһидә бер көннән дәүләт имтиханын бирәчәк. Ул тиздән табиб булачак. Икенче көнне алар район хастаханәсенә кирип чыгарга булдылар. Сара апалары уянган, хәле яхшы. Илгиз реанимациягә кирип, аның хәлен белеп чыкты. Заһидәне кертмәделәр. Ире Гайсәгә дә палата янында кунса да кирергә рөхсәт булмаган. Җаным, безнең шатлык турында сөйләдеңме Сара апага? Юк, Заһидәм. Аңа андый шатлык та көйнеш тә ярамый әлегә. Икенче атнага мин кайтам аның хәлен белергә. Шунда әйтермен, ярыймы? Ничек инде кайтам? Мине алып кайтмыйсыңмы ни? Юк, Заһидәм. Сиңа әлегә имтиханыңны биргәч, бераз ял итәргә кирәк булыр. Хастаханәгә керерсең, 10 көнгә булса да. Ярый, мин сине тыңлыйм, әтисе, дип Заһидә аның белән килеште. Шул көннән ул Заһидәне өрмәгән җиргә дә утыртмады. Заһидә имтиханны яхшы бирде. Тагын бер атнадан ул кулына табиб белгечлеге алачак. Күп еллык хезмәте, укуы аңа кызыл диплом алырга мөмкинлек бирде. Аның юллары ачык. Диплом алган вакытка туры китереп, ял йортына эшчесенә юллама да кайгыртты. Бүген Илгиз районга
авылга кайтырга җыена. Заһидә Сара апасына да, әнисенә дә бик мулдан күчтәнәчен дә әзерләде. Тик үзен Илгиз алып кайтмады. Сара айрым палатада ята. Аның кәефе шәп. Инде әкрен генә палата эчендә йөри дә. Илгизнең кайтуын бик тә көтте ул. Аларның бәбиләре булачагын ишетте. Ишетмиме соң инде? Аны айрым палатага чыгаргач, хәл белергә килүче Гөлсем апасы йылый-йылый шатлыгын уртаклашты. Алар хәзер бер гаилә кебек. Шатлыклары да, көйнешләре дә уртак. Саумысыз дип килеп керде Илгиз. Кулында чәчәк бәйләме, бер пакет күчтәнәчләре белән Илгиз аның янына ук килеп утырды. Хәлләрегез ничек? Баш авыртмыймы, Сара апа дип сорап куйды. Элек авырта торган башым хәзер юып алган сыман, Илгиз улым. Әллә сез аны операция вакытында шис тартып та чыгардыгызмы соң дип шаяртты ул. Элек башым иртән үк авырта башлый иде. Хәзер авыртмый бит, диде ул. Күз тидермәгез, Сара апа. Аллага шөкер дип әйтегез. Мин бик шатмын сезнең өчен. Мин сезнең өчен шатмын, улым. Заһидә ни хәлсең? Әйбәт кенә ул. Диплом алырга йөри, Алла буйырса. Дипломны котлап, улыгыз да туар. Мин сезгә бик рәхмәтлемен, улым. Гомеремнең азагына чаклы рәхмәт укырмын сезгә. Мине коткарып калдыгыз бит, Илгиз энем. Сара апа, мин бит сөенечне үзем алырмын дигән идем. Сезгә бу сөенечле хәбәрне кем әйтте? Гөлсем апа хәл белергә килде. Ул бит әни кеше, түзеп тора аламысың инде ул, Илгиз энем? Әйе, аңлыйм. Бик зур сөенеч инде, Сара апа. Исән сау гына булыйк барыбыз да. Сер итеп кенә әйтәм сезгә. Минем чаклы шатланган кеше юк бу дөньяда. Күңелем сизә, фамилия дәвамчысы туарга тиеш. Исән генә булсын дип дәвам итте. Мин сезгә дәвалау курсын язып калдырырмын. Өйгә кайткач та ул даруларны ишәргә кирәк булыр, ярыймы? Ярый, улым. Сез минем фәрештәм. Ни әйтсәгез, шуны эшлим. Алланың рәхмәте яусын сезгә дип, аны озатып калды. Аннары Илгиз авылга кайтты. Гөлсем белән Мәрьям төшкә ашны ашап утыралар иде. Әтием кайтты дип йөгереп каршы чыкты Мәрьям машина тавышына. Капка төбенә килеп туктаучы машинаны тиз танып алды ул. Әтисенең кочагына ук кирип утырды. Әнием ник кайтмады? Мин аны да сагындым бит, диде кыз. Менә мин сине әниең сагынганга кайттым, кызым. Сине алып китәргә. Әби, әйдә җыен, сине дә алып китәм дип, Илгиз чәй эчәргә утырды. Улым, мин соңрак барырмын инде, Заһидә декрет ялына чыккач, булышырга барырмын, Алла буйырса, улым, диде ул. Юл ерак булганга, алар зактырмый китәргә дә җыендылар. Заһидәнең ниһаят диплом алыр көннәре дә килеп җитте. Ул көнне иртүк торды, тәмле итеп иртәнге аш әзерләде. Мәрьямне бүген балалар бакчасына илтмәделәр. Илгиз дә эшеннән ялсырады. Бүген бит аларда зур бәйрәм. Әниләре диплом ала, табибә булачак. Әле Заһидә укуын тагын дәвам итмәкче була. Ул кичке бүлеккә хатын-кыз табибы белгечлеге алырга укырга кермәкче. Бүгенге шатлыкларын алар кич Ира апаларын да чакырып бәйрәм итмәкчеләр. Заһидә бик матур итеп чәчләрен ясады, матур күлмәк, биек үкчәле туфли алды. Искиткеч шибәр Заһидә тагы да сөйкемлерәк иде бүген. Илгиз аңардан бүген күреп гашыйк булган төсле күзләрен дә ала алмый. Ул аңа әйтмичә сюрприз да ясады. Алтын муенса белән алкалар алды. Аппак розаларны диплом алган җиргә алып барга булды. Сәгать 10-да алар инде мединститутта иделәр. Барысы да актлар залына җыелды. Заһидә белән Илгиз, кызлары Мәрьям иң алдынгы рәттә утыралар. Иң беренче итеп кызыл диплом алган белгечләрне кутладылар. Ректор Илгизне танып алды. Аларның икесен дә каршыга чакырып чыгарды. Менә безнең укучыбыз, безнең горурлыгыбыз дип, бераз Илгизне мактап сөйләделәр. Чыннан да, Илгиз бөтен шәһәргә дан казанды. Кайсы хастаханәдә катлаулы операция бар, шунда Илгизне чакыралар. Һәрбер операцияны уңышлы башкарып чыга ул. Менә шул хакта аны гел мактап телгә алдылар. Заһидәнең күңеле тагы да күтәрелде. Ул үзе дә кызыл диплом ала бит. Шундый матур парны ректор үзе кытлап, аларга зур чәчәк гөлләмәсе бүләк итте. Аннары Заһидәгә диплом тапшырдылар. Шунда ук Илгиз хатынын кочаклап, аңа бер кочак аппак розалар бүләк итте. Заһидә чәчәкләр һәм кызыл дипломы белән урынына килеп утырды. Илгиз белән Заһидә бүген бик бәхетле. Алар бүген 4тәү бит.
Шуннан да зуррак бәхет булырга мөмкинме соң? Әлбәттә юк. Диплом алгач та Заһидә шул эшеннән китмәде. Чөнки ул инде коллективка да ияләшкән иде, эшен дә бик яратты, авыруларын да якын итә. Шул көннәрдә аның исендә гел Зәлия буталды. Ул ни эшли икән? Авырга калмадымы икән? Аны ничек тә булса күрәсе иде дигән уй аңа тынгылык бирмәде. Бер көнне ул Зәлия янына барга булды. Телефонын алып шалтыратты. Берничә тапкыр шалтыратса да, Зәлия телефонын алмады. Иртәгә адресын табып, өенә барып кайтырга кирәк дигән карарга килде. Бәлки, ул авырга калгандыр. Нинди шатлык булыр иде бит бу. Икебез дә бер юлы бәби алып кайтсак, вәт сөенеч булыр иде. Иртәгесен озакка сузмыйча, ул аның өенә барга булды. Адресы буенча эзләп китте Зәлияне. Әллә нинди караңгы җирдә торалар икән. Сталин заманыннан калган 2 катлы иске генә йорт. Ул 2нче катка менде. Мондагы сасы истән чак кына башы әйләнеп егылып китмәде. Әллә бу коридорларны юмыйлар да микән дип аптырап, ишек төбенә килеп шакырга тотынды. Хәтта кыңгыраулары да юк. Менә нинди шартта яши икән бу балакай. Аның тизрәк һавага чыгасы, кысасы килде. Шактый торгач, күршедән бер апа килеп чыкты. Кем кирәк сезгә? Шундый озак шакып торасыз. Анда кеше юклыгын сизмисезме ни? Исәнмесез апа, миңа Зәлия дигән кеше кирәк иде. Зәлия бүлнистә бала үстереп ята. Ире эчеп йөри, әле бер хатын алып кайта, әле икенчесен. Алкаш, бомж ул. Зәлия жалко. Аңа кулда күтәргәли даже. Әллә аңардан качып кирдеме, белмибез. Бер атнауын көнләп юк ул өйдә. Кайсы хастаханәдә икән ул апа, белмисезме дип, көч хәл белән сорый алды Заһидә. Менә моннан ерак түгел инде. Зур урам дигән җирдә диде апа. Заһидә рәхмәтләрен әйтте дә, тиз-тиз атлап урамга чыкты. Озак басып торды ул анда. Башыннан әллә нинди уйлар узды. Димәк, ул авырга калган. Шунысы шатлык. Җаныкаем, теләге тормышка ашкан икән бит. Нинди сөенеч. Кичекмәстән аның янына барга кирәк. Шу, башта өйгә кайтып ашарга пешерим. Аңа бит ризык илтүче дә юктыр. Базардан яшелчә, җиләк җимеш алыйм. Иртәгә эштән соң барырмын дип ул өенә таба атлады. Уенда гел Зәлия иде. Без икебез дә мәхәббәт корбаннары. Икебезне дә бер кеше һәлак итте. Миңа Аллаһым мәрхәмәтлерәк булды. Раббым, сиңа рәхмәтем чиксез. Син миңа бала бирдең. Син миңа әйбәт ир бирдең. Зәлиягә дә ярдәмеңне бирче. Кара инде язмышы шулай язылгандыр инде бичаракайның. Инде балага узган, шатлыгы да арткан, тик ире кеше булып чыкмаган. Бер булмаса, гел булмый диләр бит. Аллаһым, мәрхәмәтле бул зинһар, ярдәмеңне бир Зәлиягә дип ялварды Заһидә. Уйлана ул чак кына үзләренең тукталышларыннан узып китмәде. Кайткач та уеннан Зәлия чыкмады. Кич буе тәм-тым пешерде. Гаиләсен дә ашатты, Зәлиягә алып барырга да әзерләде. Иртәгесен иртәрәк эшкә чаклы аны Илгиз хастаханәгә илтеп куйды. 2нче каттагы хатын-кызлар ята торган бүлекне тиз тапты ул. Шәфкать туташыннан Зәлия дигән кешенең кайсы палатада ятуын белешкәч, туп-туры шунда юнәлде. Палатада чиста, бераз эссерәк кенә. Зәлия иң почмакта түрдә ята. Күз төпләрендәге кара тапларны күрүгә Заһидә аңлады. Ире кыйнаган. Ничек кулы барды икән бала көтүче әни кешегә кул күтәрергә. Ул урындык алып Зәлия янына килеп утырды. Хатын шатлыгыннанмы, белмим нидән, аны күрүгә елап җибәрде. Доктор, сез мине ничек таптыгыз? Каян белдегез минем биредә ятканымны? Соңгы вакытта уемнан бер дә чыкмадың, Зәлия. Бу диплом эшләре, авыл проблемалары белән яныңа килә алмадым. Мин әле 2нче атнамны гына ятам. Беләсезме минем шатлыгымны? Мин бит авырлы доктор, бала көтәм. Бу бит бары тик сезнең тырышлык аркасында гына булды, доктор. Рәхмәт сезгә. Елама әле, Зәлия. Тукта, монда еларга кирәкми, борчылырга да кирәкми. Бу бит зур сөенеч. Аллаһы бирде аны сиңа, мин түгел, Зәлия. Аллаһыга рәхмәт әйтик. Зәлия, тагын бер сөенеч әйтимме? Тыңла әле, мин дә бәби көтәм. Зәлия чынлап та шатланды. Доктор, димәк, икебез бергә табачакбыз. Ул сөенеченнән Заһидәне каты итеп кочаклап алганын сизми дә калды.
Алар шулай икесе дә шатлык яшьләрен түктеләр. Тик минем ирем хәзер бала табуымны хупламый, доктор. Нигә? Ул бит сине аптыратып бетерде дидең башта, дип эшнең нидә икәнлеген сиздермәскә тырышты Заһидә. Белмим инде. Әйе, ул мине баштарак нигә бала тапмыйсың дип үтерә язды. Хәзер әйтә, син миңа кыз кие чыкмадың, димәк бала да минеке түгел ди. Анысы начар. Әйдә мин аның белән сөйләшеп карыйм, Зәлия. Юк, зинһар буталмагыз. Ул хәзер башка кешегә әверелде. Элекеге ирем түгел диярсең. Ишеп тә кайткалый, кул да күтәрә. Әнә минем күзләрне карагыз. Әле монда килгәч чистарды, кап-кара иде. Башымны тия, йөземә суга. Нишләргә соң, Зәлия? Әлегә берни дә эшли алмыйбыз, доктор. Балам урнашып бетсен инде. Угроза выкидышы диде табибә. Әле бер ойлап чамасы ятарга туры киләчәк. Бәлки ойныгач акылына килер. Әнине дә чакыртып карыйм. Ул ни дияр? Ярый. Әлегә син борчылма, ярыймы акыллым? Сиңа борчылырга ярамый. Нәниеңә зыян килмәсен. Синең яныңа мин килгәләп йөрермен. Ял ит. Берни дә уйлама, сөйләштекме? Менә сиңа тәм-тым, җиләк җимеш алып килдем. Витаминнар аша. Мин эшкә ашыгам. Рәхмәт, доктор. Заһидә хастаханәдән күңелсезләнеп чыкты. Зәлиянең язмышын нык борчыды аны. Шулай атнасына 2 мәртәбә янына килеп йөрде. Заһидә бала ялына чыккач та эшләп йөрде. Эшен ярата ул. Чөнки кешеләргә ярдәм итә ала. Аның яныннан кемдер гомер буе җыелган ачуын калдырып, кемдер кайгыларын йотып, кемдер сөенеп чыгып китә. Менә шул нәтиҗәләргә ирешү аңа зур куаныч була. Инде бала табу йортына кирегә дә бер атналап вакыт кына калып бара. Илгиз кайтып, авылдан Гөлсемне алып килде. Мәрьям кичкенә инесенә тырышып уенчыклар әзерли. Илгиз дә җыена. Балага карават, кыендырга ләгән, киемнәр барысы да әзер. Заһидә дә авырлык белән генә йөри башлады. Тиздән аларның көткән сабыйлары дөньяга аваз салачак. Бу шатлыклы көнне барысы да түземсезлек белән көтә. 1 март иртәсе. Заһидәнең эше катайтып авырта башлады. Илгиз бу көннәрдә өйдә. Аны бала тудыру йортына алып килде. Ак халатын киеп, хатыныннан калмады. Эшкә якка узды. Заһидәне әзерли башладылар. Илгизнең бу чаклы бер кайчанда дулкынланганы булмагандыр мөгаен. Аның күпме генә чыгып торуын сорасалар да, ул хатыны яныннан бер генә минутка да китмәде. Баш табибка кирип, алдан ук тудыру вакытында аның янында булу өчен рөхсәт алды ул. Аллага шөкер, 4 сәгатьләп вакыт узгач, Илгизнең малае, бәхет җимеше дөньяга аваз салды. Ул баланы кулларына алды. Бәләкәчем минем, сабыем, дөньяга туың белән котлыйм. Җаным, сине исән сау котылуың белән тәбрик итәм. Рәхмәт, бәгърем, миңа малай бүләк иткәнеңә. Безнең уртак мәхәббәт җимешебез туды. Ура! Аның кычкырганын бөтен палата хатыннары ишетеп, сыкланып тыңлап тордылар. Бала 4 килограмм, таза, сау-сәламәт булып дөньяга килде. Заһидә дә исән сау. Аның маңгаендагы борчак тирләрен Илгиз ирне белән үбеп җыеп алды. Заһидәне палатага чыгарып салгач, һәм баласын да әнисе янына китергәч кенә, Илгиз өенә кайтып китте. Заһидә бик бәхетле. Ул бүген бәхет тауының иң очында, иң түрендә басып тора кебек. Баласын имезергә бирделәр. Аның капкара чәчләренә, зәңгәр күзенә игътибар итте. Илгизем булган бит улым, шат Илгизем, бәхтең белән кил бу дөньяга улым. Сине апайың көтә бит иде. Ул сиңа уенчыклар әзерләп куйды. Үз янына, үз караватына яткырга урын хәстерләде. Тиздән әбиең, апаң, әтиең янына кайтырбыз улым дип, улы белән беренче тапкыр сөйләште. Икенче көнне иртән нигәдер бөтен халык коридорда чабыша башлады. Тизрәк операционныйны әзерләгез, баланың сулышы начарайды. Шундый куркыныч тавышлардан җыерылып килде Заһидә. Баласының өстенә одеялын тартып куйды. Йыкла, сабыем, зур, бәхетле булып үз балам, диде ул. Кем шулай җәфалана икән? Я Аллам, исән сау гына котыла күрсен. Үзе дә, баласы да сау булсыннар. Ярдәмеңне бир, Аллам. Бераздан тавыш бетте. Төшке аш кертүче кыздан: "Сеңлем, иртән бик каты чабыштылар, исән сау калдылармы алар?" дип кызыксынды Заһидә. "Әйе,
Бер хатын беренчегә баласын таба алмады. Ярып алдылар. Кан күп югалтты. Әле реанимациядә. Кыз баласы туды. Баласы тупырдап тора. Ими изләп ята сабый. Әнисенең хәле бик авыр. Аңына килә дә саташа бишаракай. Әле үзенең бәби тапканын да белми ята. Кертегез. Минем сөтем күп. Үзем имезәм. Яхшы булыр иде апа. Табиптан сорыйм да рөхсәт бирсәләр кертермен диде кыз. Балакаем тилмереп ятмасын. Әнисе җайланганчы имезәм, ник имезмәскә? Ашыгып туалар бит алар. Алмаларым, әй улым. Кил улым. Сине дә ашатып алыйм әле, кил әле. Менә, йоклыйсың килдем әллә улым. Әнә ничек авызларын матур итеп ача бит ул сабыем. Аша, улым бәләкәчем минем. Апаң, әтиең, әбиең сагынып беткәннәрдер инде үзеңне. Менә киндегең төшү белән кайтырбыз балам, ярыймы дип, ул улы белән сөйләшеп аны ашатып яткызды. Бәләкәч тә әнисе имезгәндә генә зәңгәр күзләре белән тутырып әнисенең күзләренә карап имде дә кую белән йокыга китте. Кичкә таба шәфкать туташы палатага пеленкага төрелгән бәләкәй генә кыз баланы Заһидәгә имзергә алып керде. Апа, сөтегез булса ашатыгыз әле зинһар. Иреннәрен шопылдатып ята сабый. Шикәрле су бирәбез дә, йотагына, аның бик каты ашыйсы килә. Әлбәттә ашатам, кызым. Бир әле үзен. Кил сабыем яныма. Тиздән газиз әнкәең дә терелеп сине үзе ашатыр, Алла буерса. Мә бәбием, мә. Кап әле. Вәт малачина кызым. Кара әле ничек итеп ашыйсы килгән бит бер бәләкәчнең. Аша, кызым, аша дип, бик тәмле генә сөйләшә, кызчыкны имезде ул. Ике имен дә бушатты. Ай-һай, ашыйсың килгән балам. Тагын кер миңа ярыймы дип озатып калды ул аны. Шулай 2-3 көн Заһидә 2 бала ашатты. Өйдән көн сайын тәмле ризыклар килә. Бүген дә менә Илгиз белән Мәрьям Заһидәгә әнисе пешергән тәмле пилмән ашы китерделәр. Илгиз белән Мәрьям балага карап сокланып туя алмыйлар. Тәрәзә ашагына булса да, балага нинди исем сайлауларын әйттеләр. Разил исемле булачак уллары. Разил Илгизович. Ничек матур яңгырый бит. Исемне Илгиз тапты. Әлбәттә, Мәрьямгә дә ошады. Ира апасы белән Ислам да иделләрен күтәреп көн сайын диярлек Заһидә янына килделәр. Ира апасының тәмле бәлеше, әнисенең кыймаклары белән бер атна буе барлык бәби тапкан әниләр сыйланды. Әле менә янә алар китергән бәлешне ашап утырганда, коридорда халык чабыша башлады. Заһидә тиз генә кашыгын куеп, палатасына кирип улын карап алды да, ишекне әз генә ачып, ни бар икән дип күзәтә башлады. Табиблар әле бер якка чабалар, әле икенче якка. Операционныйны әзерләгез, тизрәк дигән тавыш Заһидәнең йөрәген этеп алды. Я Аллам, тагын кемгә операция ясыйлар икән инде? Аллам, ярдәмеңне бир. Хәзер күп хатын кызларның балаларын ярып алалар. Нинди дөнья киттесең? Бу экология шулай кешене бетерә күрәсең. Исән сау-гына кутылсын инде дип, эченнән генә изге теләген теләде. Кирип утырды да, улын кулына алып, озаклап аңа карап торды. Озак та үтмәде, үлде дигән тавыш Заһидәнең йөрәген боз белән туңдырган шикелле булды. Ул кулындагы улын ни куярга, ни тотып торырга белми аптырады. Нигәдер бу тавыш аны катырып китерде. Дәшәргә теле әйләнмәде. Я Раббым, кайсысы шулай бала тапканда китте икән? Әллә сабые китеп барганмы? Коридорга чыгарга теләде, аяклары тыңламады. Нинди хәсрәт. 9 ай буе сабыен күрергә теләгән ана баласын имезә дә алмаган бит. Аллам сакласын инде. Ул көч хәл белән кулындагы сабыен караватына салып, коридорга чыгарга теләде. Андагы ыгы-зыгыны күреп, тагын куркып калды. Аңа һава җитми башлады. Кире караватына килеп утырды. Бераз тын алгач, ниндидер көч аны тартып коридорга чыгарды. 2 шәфкать туташы каталка белән бер хатынны алып киләләр. Бите ачык яткан хатынга Заһидәнең ирексездән күзе төште. Ул чак кына аңын югалтмады. Бу Зәлия түгелме соң? Әйе, Зәлия, ни булганыңа? Әйтегезче зинһар, ни булды бу ханымга? Кая алып барасыз аны? Туктагыз әле 1 минутка гына, зинһар өчен туктагыз. Тынычланыгыз, барыгыз палатагызга барыгыз. Монда сезгә йөрү тыела дип, аны шәфкать туташы кырыйга этте. Туктагыз зинһар дип, тагы да катырак тавыш белән кычкырды Заһидә.
һәм Зәлиянең битен сыпырды. Ни булды аңа? Ни булды? Ул үлде, диде шәфкать туташы. Аңа 2 көнлек операция булган иде. Аңына килә алмады. Баласы кайда соң аның? Баласын сез 2 көн буе имездегез бит инде, диде шәфкать туташы. Ничек? Ул диде дә Заһидә идәнгә шуышып төште. Ул аңын югалтты. Тизрәк, табибны чакырыгыз. Тагын бер ана аңын югалтты. Я Аллам, нинди көн соң бүген? Нәрсә булды бу әниләргә, дип бимазаланды шәфкать туташы. Заһидәне палатасына кертеп яткырдылар. Табиб аңа беренче ярдәм күрсәткәннән соң, Заһидә күзләрен ачуга, Зәлияне күреп калырга дип торырга маташты. Аның аякларына әйтерсең таш бастырып куйганнар. Ул кузгала да алмый. Biraz ятыгыз, ханым. Сезгә тынычландыра торган укол ясадык, ял итегез. Кем ул сезгә, Зәлия? Нигә шулай каты борчылдыгыз, дип сорады табиб. Әйтегезче, зинһар, аңа ни булды? Зәлиягә ни булды? Ул баласын тапканда рецидив килеп чыкты. Һәм без операциясы баласын алырга мәҗбүр булдык. Кызы исән сау калды. Үзе 2 көн аңына килә алмыйча үлеп китте. Минем уйлавымча, аны кемдер бик каты кыйнаган. Тәнендә күгәрәкләр бар иде. Менә эшне прокуратура тикшерә, ирен эзлиләр. Ник алданрак сорашмадым икән? Ул бит минем якын танышым иде. Мин үземне бер кайчан да кичерә алмаячакмын. Мин бит Зәлиянең сабыен имзгәнмен. Әйтәм, ул бала миңа бик якын тоелды. Ничек соң мин аны аңламадым икән? Аллаһ Тәгалә бит ул сабыйны миңа имзергә юкка гына китермәгән. Заһидә такмаклый сулкылдады. Мин бит Зәлияне күреп кала ала идем. Ник? Тынычланыгыз. Белсәгез дә аның янына кирә алмас идегез. Ул система, аппаратура астында, ясалма сулыш астында торды. Үпкәләре бөтенләй диярлек эшләмәде аның. Операциядан соң аңына килә алмады. Кызын да күрә алмадымы, дип Заһидә ачынып елады. Юк, кызганычка каршы күрә алмады шул. Күрә алмады бичара. Урыны ыжмакта булсын. Заһидә елады. Әнә ишекне ачып, Зәлиянең кызын имезергә китерделәр. Ул кызчык күз яшьләремне күрмәсен дип, кесәсеннән кулъяулыгын чыгарып күзләрен сөртте. Кил, кызым, кил балакаем минем, ашатыйм үзеңне, дип, назлы итеп, нәкъ Газиз әнисе кебек назлый имезде аны. Тыелып буламыни? Аның күз яшьләре сабыйның битенә тамды. Эй, бала, син бу дөньяга туганда ук бәхтеңне урладылармыни соң инде? 9 ай буе сине күрергә тилмереп йөргән әниең йөзеңне дә күрә алмый китеп барды бит. Әнә ул безне хәзер күкләрдән күзәтеп тора. Заһидә тыела алмый. Үзе баланы имзә, үзе сулкылдап елый. Бала, нигә елыйсың, ни булды дигән сыман, Заһидәнең иминнән авызын алып, аның күзләренә туп-туры зурларча карап ята. Үзең нәкъ әниең төсле чибәрсең, кызым, дип, Заһидә тагын баланы ашатырга тотынды. Аның уена кинәт кенә, нигә бу кызны үзебезгә алмаскасың дигән уй килде. Менә хәзер ул балаларны ашатыр да, бүлек мөдире янына кирип чыгар. Илгизенә дә әйтер, икесен бергә ашатырмын, карармын, дип уйлап куйды ул. Аның исерек ире баланы карында ятканда ук кирәкме дигән иш. Ул Зәлия белән соңгы очрашып сөйләшүен исенә төшерде. Заһидәне телефонга чакырдылар. Янында авыруы булса да, гафу үтенеп телефонга ашыкты. Алло? Заһидә ханым, минем докторым, саумысыз? Сезнең белән очрашасым килгән иде. Вакыт табарсыз микән? Зәлия җаным, саумы? Сине үзем дә эзли идем бит әле. Телефон номерыңны сакламаганмын. Инде өеңә барырга җыенып йөри идем. Әле ярый, үзең шалтыраттың. Әйдә иртәгә теге без очрашкан кафега сәгать 7-гә кил. Мин дә туры эштән соң шунда юллармын. Сөйләштекме? Сөйләштек. Шундый сагындым сезне, бик күрәсем килә, диде Зәлия. Икенче көнне Заһидә Зәлиягә күп итеп тәм-томнар алды да, аның янына үзләре очраша торган кафега ашыкты. Ул килеп кергәндә, Зәлия аны көтеп утыра иде инде. Заһидәне торып басып каршы алды да, артына яшереп куйган чәчәк гөлләмәсен һәм бер төргәккә төрелгән ниндидер күчтәнәч бирде. Бу нәрсә, Зәлия? Нигә шулай расходландың инде? Кит әле, берни дә кирәкми. Менә мәле, сиңа бераз витаминнар алып килдем, кызыңа ашат, дип көлеп куйды. Әмнә монысы миннән, дип, Заһидәгә ул матур зур яулык бирде.
Минем кызымның икенче әнисенә бүләк дип, аны каты итеп кысып кочаклады. Заһидәнең йөрәгендә серле тибрәнеш булды. Ничек әнисе? Кызым сөйләшә башлагач та, сезгә әнием дип әйтергә кушачакмын. Чөнки сезнең катнашыгыз зур булды, доктор. Әгәр дә сезнең янга бармаган булсам, мин әле дә бала күрмәгән булыр идем. Зәлиянең күзеннән бөртек-бөртек яшь тамчылары түгелде. Тукта әле, Зәлия. Аны Аллаһ Тәгалә бирде сиңа, җаным. Аллаһ Тәгалә. Юкка түкмәле яшеңне. Әйдә әле сөйлә, ничек син? Ниләр эшлисең? Нишлим инде, доктор? Кызымны, Зәринәмне үстереп ятам. Ирем һаман шулай, эчеп күңел ачып йөри. Бу бала минеке түгел, кирәкми миңа ул, чыгып кит өйдән дип куркыта. Фатир аныкы бит. Башка хатын кыз белән чуала ахрысы. Кич кайтканда үзеннән әллә нинди хушбуй исләре килә. Иннек сөртелгән якалар белән дә еш кайта. Тик минем чыгып китәр җирем юк шул. Мин бит аңа тулай трактан кияүгә чыктым. Менә кичә дә каршы әйткән өчен кыйнады. Бала дип тә тормый. Нык үзгәрде ул, нык. Ичмасам, әнием дә үлеп китте. Ул йөрәк белән китеп барды. Ыныгын да күрә алмады. Кайгың зур булган икән, Зәлия. Әйе, менә 40-ын уздырып килдем. Өйдә кем калды? Беркем дә калмады. Өйне бикләп килдем. Балам тугач, ирем кертмәсә, авылга китәрмен инде. Анда яшәп булмас, Заһидә. Күзенә күренергә дә ярамый бит. Ярый, борчылма әле. Исән сау балаларыбызны табый әле. Аннары күз күрер. Башта безгә кайтырсың. Бәлки әле балаң тугач үзгәрер, менә күрерсең. Белмим шул. Борчылма, үзеңне сакла. Әлегә шулай дип торырбыз. Безнең өебез искиткеч зур. Син сыясың безгә. Аннары үзеңә берәр бүлмә карарбыз. Сез минем фәрештәм, доктор. Шул очрашуны кат-кат исенә төшерде Заһидә. Тик шуннан соң бер айлап чамасы ул аны күрә алмады. Әйе, исендә иде ул аның. Тик вакыты гына җитмәде очрашырга. Күрәсең, ир дигәне аны нык җәберләгән. Бу иратларны, үз баласын, үз хатынын ничек тилмерткән бит. Баланы үземә алам дигән катгый карарга килде Заһидә. Илгизнең кич килүен түземсезлек белән көтте. Һәм кызны алырга керүче шәфкать туташына: "Зинһар, аны бу палатада калдырыгыз" дип үтенде. Әмма әлегә ярамый шул. Әле ул баланың әтисен тапмыйча, прокуратура аны беркемгә дә бирә алмый. Ярый, Илгиз җаен табар. Ул кич белән Илгизгә йылый-йылый барысын да сөйләде. Илгиз хатыны белән ризалашты. Иртәгә баш табибка керәчәген, кирәк булса, прокурорга да барачагын әйтеп, Заһидәне сөендерде. Тик башта Илгиз адрес буенча аның ирен табып сөйләшәчәк әле. Заһидә балаларны имезеп торды. Аның инде чыгар көннәре дә җитте. Кыз әлегә бала тудыру йортында калачак. Заһидәгә аны килеп имезеп йөргә рөхсәт бирделәр. Озак барды әле ул эшләр. Иң беренче итеп Илгиз Зәлия торган йортка барды. Байтак шакып торгач, сакал-мыеклы, кырынмаган бер ир-ат килеп чыкты. Эчке якта хатын-кыз көлгән тавыш ишетелде. "Сезме ул, Шамил?" "Нәкъ үзе, син кем? Сиңа ни кирәк?" "Миңа нәкъ син кирәк. Синең балаң бала тудыру йортында ята. Син алачаксыңмы аны?" "Юк, ул минем балам түгел. Кирәксә ал. Тукта. Әллә ул синең балаңмы? Минем бывший синең белән типтердем әллә? Вәт кем икән аның атасы? Син кеше түгел икән. Аннары балам кирәк дип йөрисе булма. Аңладыңмы? Миңа кирәкми ул, бар ычкын. Мин отказ яздым инде. Хатынны күмгән көнне үк." Илгиз башка сүз әйтә алмады. Кеше түгел бу адәм. Ник юкка сөйләнеп торамсың дип чыгып китте. Аның йөрәге кысты. Ул Зәринәне үзем үстерәм, бу хәшәрәткә йөзен дә күрсәтмәячәкмен дип, үзенә сүз биреп өенә юнәлде. Зәринәне алып чыгар көн дә җитте. Заһидә белән Илгиз бала тудыру йортына дулкынланып килеп керделәр. Баланың кәгазьләре әзер иде. Алар алып килгән матур киемнәрне кидертеп куйгач, кызчык тагы да матур булып китте. Заһидәгә бу бала бик якын иде. Беренче көннән үк үзе имезде шул. Үз газизе кебек ул аңа. Заһидә еламый булдыра алмады. Зәринәне жәлләп акты аның күз яшьләре. Илгиз аны күпме генә юатса да, хатыны тынычлана алмады. Аның күңеленнән Зәлия китмәде.
Ул аны хәзер күкләрдән карап торадыр инде. Ярый әле Заһидә, син булдың балама дип уйлыйдыр дип, баланың йөзенә карады. Эй, сабыем, син туган көнеңнән үк ятим калдың шул. Әниеңнең йөзен дә күреп кала алмадың. Борчылма, балам. Мин синең үз әниең кебек булырмын. Ант итәм, сабыем. Әйдә, сине апаң белән абыең көтәләр иде. Син бездә иң кадерле кеше булырсың дип, үз-үзенә сөйләнеп, Илгиз кулындагы баланы бер кулы белән тотышып, бала тотру йортыннан чыктылар. Янында аларны түземсезлек белән Гөлсем апа, Ислам, Ира, Идел һәм Мәрьям көтеп торалар иде. Мәрьям: "Ура, минем кечкенә сеңлем кайтты, кечкенә сеңлем. Минем хәзер курчак уйнарга сеңлем бар. Әймә әбием" дип, кызчык машина ишеге төбенә үк килеп, кечкенә кызның битен ачып күрсәтүләрен үтенде. "Әйе, кызым, синең энекәшең дә, сеңелкәшең дә бар хәзер. Менә сиңа уйнарга да, аларны тәрбияләргә дә туры килер" дип, Заһидә кызын кочаклады да өйгә уздылар. Өйдә тынлык. "Мин кайттым" дип кычкырып елап җибәрде Зәринә. Аны тиз генә чишендерделәр, бөтен кеше аның янына җыелды. Ә Разил йоклый. Аны әбисе кыендырып йоклаткан гына иде әле. Шатлык өстенә шатлык иеп, өйгә тагын бер сабый кайтты. Эй тулы кеше, кунаклар, нарасыйлар, балалар, кайсы уенчык бүлешә, кайсы бәби карый. Әйтерсең лә бу өй бәхет утравы. Гомерлек булсын бу бәхетебез дип, Илгиз Заһидәсен кочаклап, аның колагына пышылдый. Ниһаят, Ислам белән Илгизнең дөньялары түгәрәкләнде. Аларның әниләре хәзер шул хәтле бала чаганы күкләрдән күреп сөенеп ятадыр инде. Исән чагында улларының бәхетле булуларын, эй тулы бала чага, оныклар булуын гел Аллаһыдан сорап утырды ул. Алар үзләре төп шәһәр кешеләре. Ислам белән Илгизнең әти-әнисе Рашат әфәнде белән Рауза ханым бик матур гаилә иде. Әтиләре Рашат абый гомер буе табиб булып, әниләре Рауза апа укытучы булып эшләделәр. Үзе табиб булса да, әтиләре озын гомерле булмады шул. 46 яшендә дөнья куйды. Әниләре 2 улын бер үзе үстереп, укытып кеше итте. Ислам олы малайлары чит телләр өйрәнеп, әнисе кебек укытучылыкка укыды. Ләкин мәктәптә озак эшләмәде. Хатынының бизнесы булганга, алар икәүләшеп бизнес эшенә кирип чумдылар. Исламның хатыны Салисә үзе белән бергә укып үскән бик тә ягымлы, акыллы ханым иде. Аңа да Аллаһы гомерне бик кыска итеп язган. Ул хатын-кыз авыру белән авырып, Исламны калдырып бу дөньядан мәңгелеккә китте. Ислам хатынының үлемен бик авыр кичерде. Нинди матур яшиләр иде бит. Рауза апа килененнән башка чәй эчәргә дә утырмый. Искиткеч тату, дус яшәде алар. Салисә дә әнкәй генә дип тора иде. Бала таба алмаганга кисәтү түгел, бер нинди кыек сүз дә әйтмәде Рауза апа килененә. Бар җирләре җитеш булды. Ислам әтисе салган төп йортта калды, ә Илгизгә алар өй җиткерергә булыштылар. Шул ук урамда аңа урын алып, йорт салырга ярдәм иттеләр. Илгиз әтисе сукмагыннан китте. Бәләкәй вакыттан ук табиб булам диде һәм булды да. Ул характеры һәм йөзе белән дә күбрәк әтисе Рашатка охшаган. Менә хәзер әти-әниләре уллары өчен шатланып, дуга укып, күкләрдән аларны күзәтеп торалардыр. Балалар үсә. Гөлсем әбиләре мәш килеп оныкларын караша. Инде Заһидәнең дә эшкә чыгар вакыты җитте. Балалар бакчага киттеләр. Чиста хисләргә нигезләнеп корылган тормыш бик матур гына дәвам итә, шөкер. Нигә кәефең юк, Илгиз дип сорады бер көнне иртәнчә янында Заһидә. Кичә сиңа сөйләмәгән идем инде, кадерлем. Синең булай да мәшәкатьләрең күп иде. Борчысым килмәде. Хастаханәдә бераз тынычлык бетте әле. Ни булды, Илгиз? Берәр эшең начар килеп чыктымы әллә? Начар дип, юк. Әйе, минеке түгеллә. Бер бомжны китерделәр кичә. Кар астында йокыга китеп, аяк-кулларын, гәүдәсен туңдырган иде. Миңа коллегалар операцияны кичерә алмый, 70% туңган диделәр. Юк бит, мин аның гомерен саклап каласым килде. Операцияны үзем ясадым. Соң шуннан
Үлдемени? Юк, үлмәде. Хәер, үлсә бишаракай бәлки котылган да булыр иде. Соң, ике аягын бот төбеннән үк кисәргә туры килде. Бер кулының бармакларын. Үзе ничек соң? Ничек булсын соң инде? Аңына килгәч, кычкыра башлады. Беркем тыя алмый үзен. Аякларымны кире куйыгыз. Кая минем кул бармакларым ди. Я Алла, Илгиз, яшь кешемесең? Кем белсен? Бер документы да юк үзе белән. Сакал үсеп, бөтен битен каплаган. Урамдагы бомж инде. Шама белән безнең тирәләрдәге кеше булырга тиеш дип уйладык. Соң аңына килгәч ник сорамадыгыз, кем ул, каян, ничә яшьтә? Бәлки аның гаиләсе, балалары бардыр, дип кызганып куйды Заһидә. Кая ул сорауга җавап бирү? Бөтен палата кешеләрен туйдырып бетерде. Бер туктамый кычкыра да акыра. Көч хәл белән укол ясап тынычландырган идек. Бер ярты сәгать йоклап алды да, тагын кычкырга тотынды. Мин аны аңлыйм, Илгиз, Аллам сакласын. Торган җиренә ике аягы, кулы булмасын әле. Аның урамда эчеп бомж булып йөрүенә кем гаепле, Заһидәм? Бары тик үзе. Шулай ансы. Ләкин миңа бик кызганыч андый кешеләр. Кызганыч булса, миңа булыш әле, Заһидәм. Ничек итеп? Син танылган психолог бит. Бәлки, аның белән кирип сөйләшеп карарсың. Син бит нинди генә авыруларны дәваламадың. Әнә сине күңелләре яралы кешеләр ничек көтеп торалар. Тылсым иям минем, Заһидәм. Чынлап та, иртәгә безнең хастаханәгә кирип чыга алмассыңмы икән? Ярый, кирермен, Илгиз. Тик мин булыша алырмын микән? Бу бит яралы кеше генә түгел, минемчә. Бу кешенең хәзер яшисе килми бугай. Әйе, яшисем килми, мине үтерегез дип кычкырып ята. Ярый, барып карармын. Әмма файдасы булыр микән дип уйланып куйды Заһидә. Рәхмәт, кадерлем, дип Илгиз эшкә ашыкты. Заһидә хастаханәгә килеп кергәндә, авырулар барысы да коридорда утыра иде. Килеп керүгә, ул каты итеп кычкырган тавыш ишетте. Коткарыгыз, бирегез минем аякларымны, үтерегез, китегез моннан. Булай ачыргаланып кычкыру аның йөрәгенә пычак булып барып кадалды. Ул яткан палатадан чыгучы шафкат туташы аппак булып агарынган хәлдә йөгереп диярлек чыкты. Укол кадарга маташканда, авыру энәне тотып алып, аның йөзенә бәргән. Исәнмесез, доктор? Менә уколда ясый алмадым. Берничек җиңә торган түгел. Анда ятучы бөтен авырулар чыгып качтылар. Ята торган түгел анда, үгез кебек үкрә. Нишләтергә соң бу кешене белмим. Төне буе акырып үкреп чыкты. Әнә авырулар барысы да коридорда утырып йокладылар. Заһидә куркып калды. Монда минем ярдәм тимәс, ахрысы. Нишләргә соң инде дип, палата ишеген ачты. Бу кеше бер үзе ята. Үзе, китегез моннан, үтерегез мине, коткарыгыз мине дип кычкыра. Заһидә әкрен генә карават янына килде. Авыру кан ичендә ята. Аякларына, кулына перевязка да ясый алмаганнар булса кирәк. Бөтен караваты канга буялып беткән. Палатада тын алмаслык тынчу. Бер мәл Заһидәнең башы әйләнеп китте. Ул якынрак килде. Субханалла. Аның йөрәге чыгардай булып типте. Бу бит уң күзе янында капкара миң. Зәбзәңгәр күзләр. Вәт сиңа мә, менә сиңа күрешү. Илнар, бу бит син? Илнар, син нишләдең? Син кем? Дип, кинәт тынычланып калды Илнар. Мин, Заһидә, танымадыңмыни? Илнар кинәт тынып калды. Ул бу очрашуны һич кенә дә көтмәгән иде. Ничә еллар буе эзләгән Заһидә менә шундый чибәр, җитмәсә табибә, аппак халаттан. Аның йөрәге кысылды. Гомерендә беренче тапкыр йөрәк әрнүен менә хәзер татыды ул. Әнә бит аның адаштырып калдырган, ничек арынырга белмәгән Заһидәсе. Ул нинди чибәр, күз явын алырлык матур. Эзләде ул аны, эзләмәде түгел. Ләкин сагынып эзләмәде. Хатыны куып чыгаргач, торыр урыны калмагач, барып бәрелер кешесе булмаганга эзләде. Чираттагы эштән кайтуына, аны эзләп килгән кешеләрдән арыган хатыны аңа киемнәрен тутырып, кулына чемоданын тоттырып, ишеккә юл күрсәтте. Ул ялынды, хәтта ятып елады. Балалар хакын уйла дип тә куркыткан булды. Ләкин аның хатыны туйган иде инде. Әле бер җирдән эзләп киләләр, әле икенче җирдән. Бу йортта ул кирдеш кенә иде. Хатынының әтисе завод директоры. Кызының кияүгә чыкканчы 2 катлы йорты, машинасы бар иде.
Яшә бит шунда рәхәтләнеп. Юк, аңа нидер җитмәде. Егет вакытында майтарган кырын эшләреннән сабак алмады. Өйләнеп, балалары тугач та тынычланмады. Артык рәхәт тормыш аңа килешмәде. Хәтта эшкә барган сайын бер кыз баланың тормышын җимереп, аны бәхетсез итте. Кеше бәхетен җимереп бәхетле булып буламы соң? Юк, билгеле. Өеннән бер чемодан белән чыгып киткән Илнар иң беренче Заһидәне ташлап калдырган тулай тракка юл алды. Беренче катта ук бер апа аннан кая, кемне эзләп йөрү белән кызыксынды. Ир Заһидәне эзләвен әйткәч, аның биредә күптән яшәмәвен әйтте. Илнарны әлеге тулай тракка кертмәделәр. Теге вакытта аның белән төн уздырган комендант хатынның әллә кайчан моннан эштән китүе ачыклангач, башын тотып озак утырды ул тулай трак янында. Син исәнмени? Бетмәдеңмени? Мин сине адаштырып калдырдым бит. Юк, бетмәдем мин исән-сау, Илнар. Күрәсең, мин сиңа ярдәм итәргә килдем. Әйе, син мине адаштырып калдырдың, ләкин мине Аллаһым, мәрхәмәтле язмышым ул адашкан урманнан тартып чыгарды. Мин бүгенгесе көндә 3 бала анасы, табибә. Мин бик бәхетле кешемен. Андый бәхетне китапларда да язмыйлардыр шәт. Ә менә син нишләдең, Илнар? Хастаханәдә тынлык. Бөтен кеше аптырашта. Ни бу? 2 тәүлектән артык монда бит Илнарның акыруыннан бөтен табиблар, шәфкать туташлары, авырулар арып, нишләргә белмичә аптырап яттылар. Заһидә палатага килеп керү белән тынлык урнашты. Коридорда хәтта кешеләрнең йөрәк тибешләрен ишетеп була. Авырулар әкрен генә палата ишек төбенә килеп бастылар. Үлек чыккан диярсең. Әллә чынлап та теге кеше үлде микән дип аптырашта калды халык. Мине син каргагансыңдыр, Заһидә. Шуңа күрә мин аякларымны югалттым. Мин генә микән, Илнар? Кеше бул, хәзер булса да. Син ничә кешене бәхетсез иттең? Я, исеңә төшер әле. Мин бер кешене дә бәхетсез итмәдем, юкны сөйләмә дип тавышын күтәрергә тырышса да, ул Илнар авызыннан бик әкрен чыкты. Зәлия? Зәлия? Син аны каян беләсең? Син аның баласын төшертереп, мәңгелек баласыз калдырдың, Илнар. Әле бу мин белгәне генә. Тагын ничә кызны бәхетсез иттең, Илнар? Я әйт әле. Син каян беләсең бу турыда? Илнар курка калды. Бу фәрештә түгелдер бит дип уйлап куйды ул. Әле генә бөтен кешене аякка бастырган Илнарның тавышы бөтенләй бетте. Ул минем башка караңгы эшләремне дә беләдер булай булгач дип, тагы да курка калды. Илнар, синең аркада калган ятим балалар, бу дөньядан китеп барган аналарның күз яшьләре, рәнҗешләре сине менә шундый хәлгә калдырган. Син ризамы? Вакытында мине дә карынымда балам бар көйене бер сынык иписез ташлап калдырган идең. Шулай да мин сине каргамадым, рәнҗемәдем дә. Киресенчә, сиңа рәхмәтле мин. Ә беләсеңме, ни өчен сиңа рәхмәтлемен? Миңа тормышымда яхшы кешеләр очрады. Аллаһым миңа бәхетне өйеп бирде, шөкер. Чөнки минем күңелем керсез, саф иде. Сиңа ышанып, газиз әниемне ташлап чыгып киттем. Син мине адаштырып калдырдың, песи баласы кебек. Хәтта хайван да шулай адаштырып калдырмый үз баласын. Илнар дәшмәде. Үз баласы турында бик сорыйсы килсә дә, аның сүз түгел, бер хәреф әйтергә дә теленең көче булмады. Әйе, аны язмышы хөкем итте һәм бик каты итеп җәзалады. Чөнки ул язмышына үзе хуҗа булмакчы иде. Юк шул. Без кешеләр язмыш белән идарә итә алмыйбыз. Аны Аллаһыбыз күкләрдәге китапка без туганчы бик күп еллар элек язып куйган. Безгә бары буйсынырга гына кала. Аның ничә ел буе чүплек савытыннан шишә җыеп, шуны сатып бер телем ипи алырлык акча җыеп йөрүе әле күрәчәгенең азыгына булган икән. Хатыны белән 2 улы аның кайда нишләп йөргәне белән дә кызыксынмадылар. Аны эзләп килгән хатын-кызларның очы-кырые булмады. Кайсы баласын тотып килде, кайсысы атасын. Алар арасында мондый сөйләшү булды. Илнар чыгып эскәмиягә утырып тәмәкесен кабызды. Аның янына үзе кебек бер урам сукбае килеп утырды. Тартырга бир әле, диде теге кеше. Мә, жәл что ли, тарт абзый. Син монда яшисеңме? Әйе, яшәдем элек.
Хәзер эшкәләп йөргән өчен куып чыгардылар да урамда яшим. Менә хәзер көннәр салкынайта башлады. Торыр җирем юк. Кара әле, брат, син мине үз яныңа берәр атнага гына булса да кертмәссеңме икән? Үземне берәрсе кертсен иде әле. Бүген генә 2 балалы ата кешене хатын куып чыгарды бит. Кит аннан. Ник чыгып киттең? Син дуракмы әллә? Менә шулай туры килде инде, абзый, куып чыгарды. Әнә күрәсеңме? Бер чемодан, армиядан алып кайткан чемоданыма күлмәкләрне тутырып бирде дә куып чыгарды. Сәбәбе булдымы соң? Әй, булдыла. Кызлар яратам шул мин, абзый. Шукынганнар, өйгә мине эзләп килгәннәр. Дурак. Кем инде сөяркәгә адрес бирә? Мин әйтмәдем. Эш урыныннан барып сорашып тапканнар. Да, синең эшләр начар икәнен икәш. Инде кая юл тотасың? Белмим, абзый. Берсен шул тулай тракка алып килеп адаштырып калдырган идем. Юкка чыккан заразы. Ник? Заразны идеме ни? Юкла, шибәр иде ул. Уңганда иде. Миннән авыры бар иде. Кайдасың ул хәзер? Белмим. Вахтерша ул моннан күптән китте диде. Кая икәнен белми. Начар булган ул инекәш. Әйдә минем янга. Син кайда яшисең соң? Әнә, күрәсеңме теге 5 катлы ине. Шуның подвалына шәп карават алып кердем. Мусоркага ташлаганнар иде байлар. Ул бик зур, икебез ятарбыз. Шул өйдә нинди эш бар? Көнлек ашарлык эшләп йөрим, зарланмыйм. Бер чиртуклык та калгалы әле. Минем әле бер җирдә бүлмәм булырга тиеш. Шунда барып карыйм. Анда да юл ябык булса, синең янга килермен, яме? Кил. Миндә ишек ачык синең өчен дигән булды абзый кеше. Илнарның кәефе бөтенләй төште. Ул башын салып, салкын яңгырга чыланып, уйга батып эскәмиядә утыра бирде. Нинди көнгә калдым бит. Нинди зур йортта, байлыкта чумып яшәгәндә өеңнән куып чыгарсыннар инде. Бу хатыннар каян гына минем торган җирне табып килгәннәрдер. Хәзер бабай белсә, точно йортка аяк бастырмаячак. Миңа хәзер ул йортка аяк басу түгел, урамнарына да керү куркыныч. Әнисе калдырган тулай трактагы бүлмәне дә сатып киткән булдылар. Аның да ышына чыга алмады ул. Аннары теге абзый янына китеп барды. Абзый ул килгәндә ни тапканын салкын идәнгә җәеп, ашап, чиртук чимереп утыра иде. Ашка бетеренгән Илнар сумкасын бәреп атты да, ашыга-ашыга абзый янына килеп утырды. Һәм ул бу подвалда үзенең озакка калуын чамалады. Бу төнне аның күзенә йокы кермәде. Ул әллә авылга әнисе янына кайтып егылыргамы дип тә уйлап карады. Юк, беренчедән хатынның әтисе әнисе яныннан табып төрмәгә утыртырга мөмкин. Икенчедән, әнисенең авыру икәнлеген туганнары хәбәр иткәч тә, авылына әнисе янына кайтмады ул вакытта. Бәлки, әнисе инде бу дөньяда юктыр да. Туганнары аны кертмәячәк. Абыйларының кайда яшәгәннәрен дә белми ул. Аның үз дөньясы, үз мәшәкатьләре булды. Гаилә, ата-ана, туганнар аны бөтенләй кызыксындырмады. Яз җиткәч, алар җиләк-җимеш ашарга дип шәһәр кырыенда урнашкан бакчаларга ауга чыктылар. Анда ачык калган өйләргә кереп, ашап-эчеп, юынып яшәделәр. Бер вакыт шулай алар йоклап ятканда хуҗалар килеп керде. Менә эләкте аларга, көч-хәл белән кытылдылар. Полиция чакыртырга дигәч, теләсә нинди эшкә дә ризабыз, тик безне аларга гына бирмәгез дип ялвардылар. Шуннан соң хуҗаның нинди пычрак эше бар, эт урнына шунда эшләделәр. Калган ашлар ашап, сөяк кимереп яшәделәр. Эш биткәч, хуҗалар аларны куып чыгарды. Алар тагын икенче бакчага барып урнаштылар. Хуҗалар күренмәде, бакчада ни генә юк. Ул җиләк, ул слива дисеңме? Карлыганның нинди генә сортлары юк. Хәтта 2 төрле виноград та бар. Бу безнең бәхет дип бик сөенештеләр. Атна буена шул бакчада ашап-эчеп кунак булып яттылар. Өйне дә ачып керү авырлык тудырмады. Хәтта йозакны да ватып торасы булмады. Бер тимер чыбык кисәге белән бераз боргалагач, ишек ачылды. Эй, шатландылар инде. Эй, бик матур. Берәр байныкы булса кирәк. 2 катлы бу йортта ни генә юк. Суыткычны ачып карасалар, башлары әйләнеп китте. Әллә ничә төрле казылык, аракы, каклаган каз кисәкләренә хәтле бар. Алар өстәл җәеп, рәхәтләнеп кунак булдылар. Көндезләрен бакчага чыгарга курыктылар.
Күршеләре күреп калып, хуҗаларга хәбәр итәрләр дип шикләнделәр. Урамда эңгер-меңгер төшкәч кенә чыгып, җиләк-җимеш җыеп алып кирип ашадылар. Вәт кунак булып карадылар. Эшлисе юк. Каян акча алып, ни дә булса ашарга табу турында уйлыйсы юк. Ашыйлар да йоклыйлар, ашыйлар да йоклыйлар. Ул өйгә тоташтырып салынган агач мунчасы гына нитра. Көн сайын мунчада юындылар. Алар күбрәк икенче катта яшәделәр. Аның зур тәрәзәләреннән кем керә, кем чыга, барысы да ачык күренеп тора иде. Бер 10 көнләп булдымы икән бу җәннәт тормышы. Ял көнне булса кирәк, кинәт кенә кичкә таба йорт хуҗалары килеп төште. Брат, кара әле тизрәк, монда хуҗалар килде булса кирәк. Кит аннан, нишлибез инде хәзер дип, куркуыннан нишләргә белмәгән Илнар тәрәзә кырыена килеп күзәтә башлады. Ай-һай, тагын эләктек дип иптәше тагын да курка калды. Монда бит бик күп машина килде, брат. Кара әле син, кара, дәү корсаклы абзыйлар әллә бишәү шунда кирип киләләр бит. Нишликсең? Безне бу юлы точно полициягә тотып тапшыралар. Ычкыныйк моннан, диде Илнар. Өлгермибез, кирип киләләр дим бит. Әйдә тизрәк подвалга төшик. Ашык давай. Вакыт калмады. Монда озак уйларга вакыт юк. Алар тиз генә беренче кат аша агач баскыч буйлап ничек кирәк алай подвалга төшеп өлгерделәр. Абзыйлар ишекнең ачык икәненә бераз аптырасалар да, гауга чыгармадылар. Дусларның эшләренә бераз гына җылы кирде. Подвалдагы чылан кебек бер бүлмәгә кирип, шунда тын алырга да куркып, агайларның сөйләшкәннәрен тыңлап утырдылар. Менә тагын берничә машина килде. Өйгә тагын шәп-шәп иратлар кирде. Хатын-кызлар юк. Нинди дә булса түрәнең бәйрәме булса кирәк. Тәмле бәлеш исләре аларның борыннарын кытыклады. Ниһаять, җыелышып беттеләр ахрысы. Өстәл тирәли утырыштылар. Сөйләшкәннәре ап-ачык ишетелеп тора. Бераз капканнан соң алар эшлекле сөйләшү башладылар. Касыйм Әнәсович, сезне узган бәйрәмегез белән котлыйбыз дип сүз башлады берәү. Сезне без бик ихтирамлы, тәҗрибәле, ярдәмчел кеше дип беләбез. Сез безнең арада иң абруйлы җитәкче. Ничә еллар буе кырыйга тайпылмыйча, үзегезне жәлләмичә эшлисез. Рәхмәттән кала бер сүз юк сезгә. Исәнлектә, саулыкта озак еллар буе тагын бергә эшләргә насыйп булсын иде. Кызыгыз һәм 2 ыныгыгызның да бәхетләрен күреп сөенеп яшәгез. Рәхмәт, дустым. Эшлибез язган булса. Кызымның беренче ирен табып утыртсам, тынычлап эшләргә генә кала. Ул баш кисәрне барыбер табам, Алла буйырса, диде хуҗа. Илнарның өстенә салкын су сиптеләрмени. Ул җыерылып килде. Чөнки хуҗа Гөлинәнең әтисе аның бабасы иде. Ничек соң ул аның тавышын башта ук танымады. Хәзер аңлады ул. Бу йорт аның бабасының бакчасы икән бит. Менә сиңа мә, ул ничә ел буе кияү булып яшәсә дә, бер тапкырда бу бакчага килеп карамады. Хатыны чакырса да, миңа анда ни калган? Әнә малайларны ал да, әниеңнәр белән үзең генә бар дип кенә җикеренде. Терсәк җитми шул тешләргә, җитми. Эх, карале нинди җәннәттән кулак каккан ич ул. Хәзер качып йөри. Менә хәзер ул бер кайчан да шәһәргә кайта алмаячак. Подвал сугбае булып йөриячәк. Авылна да кайту юк. Аны эзлиләр. Нишләргә? Бабай хәзер эләктерсә, башын туп-туры төрмәгә тыгачак. Ул кармакка эләгеп маташа түгелмесең? Тизрәк ычкынырга кирәк моннан. Ничек ычкынырга? Ул иптәшенә шыпырт кына чыгып китәргә кирәклеген әйтте. Алар сакланып кына чыланнан чыгып, бу йорттан ничек ычкынырга кирәклеген күзәтергә булдылар. Эзли торгач, подвалның ишеген таптылар. Илнарның ишенә бераз җылы кирде булса кирәк. Кулыннан нәрсәдер эләктереп, ишекне шуның белән ничек кирәк алай ачты. Ләкин чыкканда, караңгыда чилеккә абынып егыла яздылар. Тавышка өйдәгеләр аптырап калды. Хуҗа алар бәхетенә үзе түгел, машина йөртүчесен чыгарып җибәрде. Васил инем, бар әле карап кер, нинди тавыш бар анда, диде ул. Васил чыкканчы, Илнар белән иптәше бакчага чыгып өлгерделәр. Эй малайлар, сез кемнәр? Сезгә ни кирәк дип, караңгыда аларның йөзләрен күрмәсә дә, берсенең җилкәсеннән эләктереп алды Васил. Зинһар өчен җибәр безне, начальник, безнең ашарга бетте. Моннан ерак булмаган өйдә яшибез.
бакчада берәр җимеш булмасмы дип кергән идек дип, Илнарның иптәше ялынырга ук тотынды. Ашарыбызга юк, ипи генә бирмәссең микән, дус, дип ялварды тагын. Хәзер бераз көтеп торыгыз, алып чыгам, диде Васил, бу сукбайларны жәлләп. Һәм өйгә кереп китте. Ул кереп китү белән Илнар качарга уйлады. Тукта инде, дус, ул хәзер ашарга алып чыгам диде бит. Синең башың эшлиме юкмы дип Илнар аны җилкәсеннән этеп диярлек алып чыгып китте. Минем башым эшләсә, булай качып йөрмәс идем мин. Элексек безне юк итәләр бит, беләсеңме шуны? Киттек тизрәк дип, алар моннан качып кытылдылар. Илнар ничә еллар буе җәй көне шәһәр кырыендагы бакчаларда, кышын подвалларда йоклап гомер кичерде. Аның тәмам исәнлеге бетте. Ашарына калмагач, чүплек савытларында актарынды. Ә бер көнне бик каты эчеп, кышкы салкында кар астында йокыга киткән. Теге вакытта бабасының тырнагына эләгеп төрмәдә утырып чыкса, аякларын туңдырмаган булыр иде дә бит. Анда да үзеннән алда аның хәйләкәрлеге чапты. Заһидә чыгып китәргә җыенганда, Илнар көч хәл белән теленә килде. Соңгы үтенешемне үтә, зинһар. Нинди үтенеш инде ул дип, Заһидә кызы турында сорар дип бераз куркып та калды. Син бит табибә. Шулай булгач, мине ничек юкка чыгарырга кирәклекне беләсеңдер. Минем бу дөньяда яшисем килми. Ничек инде юкка чыгарырга? Үтерергә дип, калтыранган тавыш белән Илнар Заһидәнең күзләренә карарга тырышты. Ә Заһидә аннан күзләрен яшерде. Юк, Илнар, сорама. Син яшәргә тиеш, беләсеңме? Синең хәзер яшисең килмиме? Бик тә яшисе килгән кешеләрнең синең аркаңда гомерләре киселде, Илнар. Зәлиянең үлеме өчен, минем ничә ел буе елап уздырган гомерем өчен, һәм синнән тагын елап калган ятим балалар, аналар өчен син әле яшәргә һәм түләргә тиеш. Гафу ит, мин хәзер бик кырыс тадыр. Ләкин башкача булдыра алмыйм. Ул ятим балаларның хакы бар синдә, ишетәсеңме? Хакы бар. Мин сиңа ярдәм итә алмыйм, Илнар. Юк, хуш. Ул чыгып китте. Илнарның шушы яшенә җитеп чыкмаган күз яшьләре яраларын юды. Аның хәзер аяк-куллары түгел, ә күңеле, җаны йылы иде. Шундый да усал, кырыс, каты күңелле кешенең дә күз яшьләре чыга икән. Күңел әрнүе ай-һай әши икән. Аны бер ни дә дәвалый алмас хәзер. Заһидәне бөтен кеше түземсезлек белән көтеп алды. Алар барысы да аптырашта. Ничек итеп ул бу кешене тынычландыра алды икәнсең? Әйттем бит, кадерлем, аны син генә тынычландыра аласың дидем. Син бит фәрештәм минем. Хастахана коллективы, авырулар исеменнән сиңа олы рәхмәтемне җиткерәм, кадерлем. Ничек тынычландыра алдың соң син аны? Әйт әле, дип сорады аннан Илгиз. Илгиз, миңа кайтырга кирәк, җаным. Хәзер кайтарып куям, Заһидәм, хәзер. Юк, зинһар, үземә генә кайтырга рөхсәт ит, ярыймы? Миңа үземә генә калырга рөхсәт ит, җаным. Илгиз аны кабат борчымады. Аңа авыр булгандыр бу кеше белән эшләве. Ял итсен дип ишектән озатып калды. Ә Заһидә хастахана ишегеннән көч хәл белән чыгып китте. Урамда тын гына кар ява. Ул уйларына бирелеп, якындагы эскәмиягә барып утырды һәм күз яшьләренә ирек бирде. Нигә елыйсың ул? Заһидә үзе дә аңламый ник елаганын. Аның Илнарга булган мәхәббәт хисләре бер тамчы да сакланмаган. Анда ярату хисе бөтенләй юк. Киресенчә, нәфрәт хисе көчлерәк. Кеше буларак Илнарны бик жәлли. Ул ике аяксыз, гаиләсез, хәтта торыр урыны да булмаган ятим. Мәрьямның әтисе. Аны хәзер туп-туры картлар йортына озатачаклар. Икенче яклап карасаң, ул бит үзе дә бик күп кешене елатты. Зәлиянең гомере дә аның аркасында киселде бит. Аның бу дөньяга тумыйча калган баласы. Тагын күпме бәхетсез кешеләр Илнар аркасында тилмереп гомер кичерделәр. Ә өендәге хатыны, балалары, Заһидә тагын да ныграк иңри башлады. Хәзер инде аның күз яшьләре Зәлия дусты, аның ятим калган сабые өчен ага булса кирәк. Шул кеше аркасында ул бала Газиз әнисенең күкрәк сөтендә имә алмый калды бит. Ә әнисе 9 ай буена йөрәк астында йөрткән баласын
күрә алмый үлеп китте. Күпме ялгышлар, тетрәнүләр, бәхетсез язмышлар. Һәм шуларның сәбәпчесе Илнар. Аллаһ Тәгалә аны кырыс хөкем итте. Аллаһ үзе белүче, үзе хөкем итүче шул. Заһидә әкрен генә торып өенә атлады. Ара бик ерак булса да, аның бүген җәяү генә кайтасы килде. Ул уйлары белән ялгызы гына сөйләшеп кайтырга булды. Шундый матур бүген көн. Агачларга калын булып ягылган ак кар бөртекләре күңелне сөендереп, ялтыр-ялтыр килә. Ул бүген Зәринәнең әнисе алдында зур бурычын үтәгән сыман булды. Өстеннән авыр йөк төшкәндәй тоелды. Нигәдер аның күңеле бүген иреккә чыкты. Аны өйдә газиз балалары көтә. Ул бүген бик тә бәхетле. 3 баласы, яраткан ире, әнисе янында. Ә бит ул да күпме авырлыклар күрде. Һәм барысы да һаман шул Илнар аркасында. Юк, Заһидә аның шундый хәлгә төшүенә сөенмәде. Әмма тормыш кануннары бөтен гамәлләрне дә гадел хөкем итә. Ул бары тик шуны аңлады. Иртәме соңмы, кеше үзе кылган хаталары өчен түләргә тиеш. Бу бәхетне күрер идемме мин? Бәхетсезлек баштан узмаса. Кыя таудан суга егылып төшкәч, бәхет үзе кулын сузмаса. Авыр булса да, Заһидә аның гаиләсе янына барга булды. Иртән шәһәр комитетына китте. Фамилиясын белә, бәлки аңа Илнарның торган урынын табарга анда ярдәм итәрләр. Ярты көн эчендә Шәмсуаров Илнарның торган урынын тапты да. Менә Заһидә бик матур бистәдә 2 катлы йорт каршында басып тора. Кыш көне булса да, йорт яны бик чиста. Әйтерсең, бу йортка кар яумаган. Өйгә илтә торган плитәләре дә чип-чиста итеп себерелгән. Ул пөхтәлек, матурлык хөкем сөргән йорт капкасындагы төймәгә басты. Тик ни дип әйтер икән соң ул аның хатынына? Нигә килдем дияр икән? Йортка килеп керү белән каршысына бик зур эт чыкты. Ул өрә башлады. Өтергән тавышка өйдән бер мөлаем гына ир-ат чыкты. Исәнмесез? Узыгыз әйдә диде ул. Кемне эзлисез? Миңа сезнең хатыныгыз кирәк иде. Ул өйдәме? Әйдә, кирегез әйдә. Ул аш-су янында, узыгыз. Димәк, хатыны тормышка чыккан дип уйлады Заһидә. Ире бик әдәпле кешегә охшаган. Ис киткеч зәвыклы, бай йорт. Җиһазлары да яңача, матур, затлы итеп эшләнгән. Күренеп тора, тормышлары бай. Нәфесен тыя алмыйча Илнар шундый тормышка шөкер итә белмәгән дип уйланып кергәндә, аның каршысына бик тәшибәр, башына яулык япкан, биленә алъяпкыч бәйләгән бер ханым килеп чыкты. Абау, кунак бар икән ләбаса, узыгыз әйдәгез кирегез дип Заһидәне ачык йөз белән каршы алды. Ә бит ул чыкмаска, нинди йомыш белән килдең дип аны түргә чакырмаска да мөмкин иде. Эх, нинди шәп кешене ычкындырган Илнар. Ул һаман эченнән аны ачулана керде. Саумысыз, мин Заһидә булам, табибә. Сезнең белән аерым гына сөйләшергә дип килгән идем. Мөмкин булыр микән? Әлбәттә, әйдәгез икенче катка менәбез, анда аулаграк дип ул Заһидәне икенче катка кунак бүлмәсенә алып менде. Утырыгыз, әйе, мин сезне тыңлыйм. Исемем Гөлинә була. Әйе, мин таныш исемегез белән. Беләсезме, Гөлинә? Мин сезнең элеккеге ирегез Илнар турында сөйләшергә килдем. Тыңлыйм сезне, Заһидә. Тик без күптән аерылыштык инде. Мин хәзер башка кешегә кияүгә чыктым. Торып бетә алмадыгызмы, Гөлинә? Авыр сорау. Бу турда сөйләргә кирәк микән, белмим. Дөресен әйткәндә, аны исемә дә төшерәсем килми. Әйтегезче, сез табибә булгач, димәк, ул хастаханәгә эләккән. Әйе, аның хәле бик начар. Ул инвалид. Аякларын бот төбеннән үк кистеләр. Бер кул чугын. Абау икән, димәк, доигрался. Нигә алай дисез? Беләсезме, Заһидә? Мин инде башыннан ук сөйлим сезгә. Казан кызы мин. Әтием зур завод директоры, әнием юрист. Мин бер кыз гына. Байлыкта, муллыкта үстем. Институтта укыганда бер оешмага практика узарга җибәрделәр. Шунда таныштык без Илнар белән. Ул шул оешмада машина йөртүче булып эшли иде. Минем башымны әйләндерде ул. Әллә ничибәр булмаса да, ниндидер тарту көче бар иде аның. Шулай дуслашып киттек.
Әти-әнием билгеле инде каршы булдылар аның белән йөрүемә. Без шулай бер еллап очрашып йөргәч, мин авырга уздым. Бу турда сөйлисем дә килми. Әти бу турда белгәч, кайгысыннан авырый ук башлады. Әнием дә Илнарны кабул итмәде. Һәм мин аңа ябышып кияүгә чыктым. Илнар балаңны алдыр дип әйтеп карады. Әмма мин каршы булдым. Без башта кеше фатирында яшәдек. Аннары әтием туачак баламны жәлләде булса кирәк. Менә бу бистәдәге 2 катлы йортка күчерде. Илнарга монда кунак егете булып яшәргә туры килде. Хәтта җиһазларны да әтием алып куйды. Иремнең бу йортта бер кадак та какканы булмады. Бераздан безнең улыбыз туды. Бала туу белән ул мине командировкага җибәрәләр дип, ниндидер авылларга урып җыю эшенә йөри башлады. Менә шуннан бирле ул авылдан авылга урып җыю дип йөрде дә йөрде. Ул киткәч, әти-әни булыштылар. Аның өйдә юклыгына барыбыз да өйрәндек. Аннары икенче улыбыз туды. Илнар һаман шулай кайта китә йөрде. Әти, 2 балаң бар бит, җитәр колхозда эшләп йөрергә дип тә әйтеп карады. Әйдә миңа заводка эшкә кил дип тә чакырып карады. Юк, берничек тә ризалашмады. Мин баштарак белмәдем. Авылларда кызлар белән типтереп яшәп яткан икән. Соңгы кайтып китүеннән соң 2 апа килде. Авылдан кызыбыз белән чыгып китте диләр. Мин аларга табышам, кызыгызны дип ышандырып калсам да, ул кайткач мине кыйнап ташлады. Ялган сүз сөйлисең дип кычкырды гына. Аннары ул киткәч, аны эзләп тагын бер әти кеше килде. Кызыбызның авыры бар дип. Кыскасы, доктор, миңа аны эзләп килүчеләрнең саны артканнан-арта барды. Белмим, кайсы авылда ничә баласы бардыр. Мин аны соңгы кайтуында чемоданына күлмәкләрен төяп урамга куып чыгардым. Шуннан соң өйгә кертмәдем. Ул өйгә ташлар ыргытып, бөтен тәрәзәләрне ватып, дулап чыгып китте. Улларым тәрәзә янына барырга әле дә куркалар. Аннары әтием белән әнием тагын килеп чыкмасын дип, ярты ел бездә яшәделәр. Әти мин аны накажу дип эзләтеп тә карады, таба алмады. Димәк, аны Аллаһ Тәгалә наказал уже. Мин аңардан алданган кызларны гына бик кызганам, Заһидә. Күпме әрнү, күз яшьләрен төяп йөри бит ул. Димәк, үзенекен тапкан, үз язмышын үзе язган. Бер тамчы да жәлләмим мин аны. Киресенчә, аннан алданган кызларны, аларның хәсрәткә баткан ата-аналарын, туган сабыйларын кызганам. Ничә кеше язмышын шелпәрәмә китерде бит ул. Улларымның аның йөзендә күрәселәре килми. Ул бит шул балаларына бер шоколад алып биргән кеше түгел. Бу байлыкның кадерен белмәде ул. Мин 5 ел элек тормышка чыктым. Ирем Дамир искиткеч акыллы кеше, матур яшибез, Аллага шөкер. Улларым аңа әтием дип өзелеп торалар. Мин Илнарны һич курыкмыйча җинаятчы дип атыйм. Сез мине белә килешәсезме, Заһидә? Әлбәттә килешәм. Мин сезгә бары тик бәхет телим. Сез олы бәхеткә лаек кеше. Һәркем бәхетенә үзе юл яра, Гөлинә. Сез аның туганнарының, әти-әнисенең кайда яшәгәннәрен белмисезме соң? Алар белән аралашасызмы? Беләм. Әни күптән вафат инде. Миңа шалтыратканнар иде абыйлары. Мин 2 бала белән гел ялгызым кайта алмадым әнине соңгы юлга озатырга. Акча салып җибәрдем. Чыгымнарына тотарсыз дип. Бик рәхмәтләр әйтеп, абыйлары хәбәр иттеләр. Аннары әнинең 7-сен, 40-ын, елын мин биредә уздырдым. Мулла чакырып укыттым. Илнар ул әнисе белән дә, абыйсы белән дә аралашмады. Әнинең хәлен белеп килик дисәм дә, кул гына селтәде. Әнисен хөрмәт итмәгән ир-ат хатынын да хөрмәт итми диләр бит. Ул әйтем дөрес. Газиз әнисен җирләргә дә кайтмады. Заһидә, мин сезне арыттым бугай. Гафу итегез. Әйдәгез шәйләп алыйк әле. Рәхмәт, Гөлинә. Минем эштән кайтуым иде. Өйдә балаларым көтә. Хушыгыз. Доктор, аның туганнарына хәбәр бирергәме соң? Юктыр миңа калса, диде Заһидә. Ул үз акылында, үзе хәбәр бирсен, көче җитсә. Хушыгыз, доктор. Ярдәм итә алмавыма ачуланмагыз. Рәхмәт сезгә, Гөлинә. Заһидә чыгып, якында гына урнашкан бакчадагы утыргычка барып утырды. Әйе, ул үзе өчен яңалык ишетмәде. Ләкин ул тетрәнде, аның йөрәге кысты. Ул Гөлинәгә чак кына минем дә Илнардан кызым үсә бит дип әйтми калды. Әнә шулай тагын бер алданучы, әнисен хәсрәткә салучы,
Ирегезнең корбаны сезнең алдыгызда утыра дип, аздан гына ычкындырмый калды. Илнар, Илнар, нинди явыз кеше икәнсең бит син. Синең шундый кеше икәнеңне белү өчен күпме еллар узарга, күпме сынаулар үтәргә кирәк булган. Ничә кешене бәхетсез иткәнсең бит. Сиңа хәзер беркем дә ярдәм итә алмаячак. Синең урының картлар йортында. Әгәр язмыш тарафыннан кыйналган, җәберләнгән кешеләр сине кабул итсәләр. Заһидә тирән сулап куйды. Әйе, Аллаһ Тәгалә ире белән Заһидәгә бик мәрхәмәтле булды. Алар да бит абынмадылар түгел. Сынауларны сабырлык белән, акыл белән үттеләр. Аларның икесенең дә күңелләре саф, күңел дәфтәрләре бер топсыз булганга да, аларга Аллаһы шушы сынауларына карата рәхмәтле ярдәмен дә бирде. Әле кайчан гына икесе ике бүлмәдә тулай тракта идән юып, ашханәдә тәлинкә юып көн күрделәр. Икесендә ике бала иде. Заһидә ир апасы очрамаган булса нишләр иде икән? Әйе, Заһидә иргә бик рәхмәтле. Аллаһыга рәхмәте шиксез зур Заһидәнең. Әнисен дә шөкер хәзер бик хөрмәтләп тора ул. Балалары әнием дип яратып кына торалар. Зәринәсе дә берни сизми, үз әти-әнисе дип яратып яши. Бәхет өчен тагын ни кирәк? Уйлары да бик тирәнгә китте аның. Ул Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт укый, мәчеттән ишетелгән азан тавышын тыңлап, газиз сабыйлары, яраткан ире, кадерле әнисе янына өенә ашыкты. Кайтып керүгә аның күзе ишек төбендәге иске генә ират киеменә төште. Кем булыр икән бу? Әллә авылдан берәрсе килде микән дигән уй килде башына. Әкрен генә ишекне ачып керде Заһидә. Керүгә ишек төбендәге урындыкта утырган бер ирне күрде. Ул аны танымады. Исәнмесез, Заһидә дип торып басты ир. Исәнмесез, диде Заһидә. Заһидә, мин кызымны күрергә килдем. Нинди кызымны? Сез кем соң? Мин Зәлиянең ире, Шамил булам. Аңлашылды. Бик соң уянгансыз. Кем? Шамил. Нәрсә? Хәзер әти буласыгыз килеп киттемени? Отказ язганда ни уйладыгыз? Гафу итегез мине, Заһидә. Сез миннән түгел, мәрхүм хатыныгыз Зәлиядән сорарга тиеш идегез гафуны. Инде соң, ул хәзер сезне бер кайчанда гафу итмәячәк. Кызымның да тормышын бутап йөрмәгез хәзер. Аның әтисе дә, әнисе дә бар. Ул башка әтине белергә тиеш түгел. Шунда Заһидә аның өс башына күз ташлап алды. Бу кеше әле генә эчүеннән туктаган булса кирәк. Күзләре шешенеп беткән, өс киеме хәерче кешенеке сыман. Заһидә бу кешегә Зәринәнең язмышын тапшырамысың? Юк, билгеле, юк. Әгәр Зәлиянең үлемендә катышыгыз булмаса да, мин сезгә кызыгызны күрсәтер идем. Сез аны кыйнамаган булсагыз, ул дөнья куймас иде. Ничек итеп кулыгыз күтәрелде аңа сугарга? Отказ язганда ни уйладыгыз? Минем анда башым томаланган иде. Юк, томаланмаган иде. Ирем сезнең янга 2 тапкыр барды. Миңа бала кирәк түгел, ул минеке түгел дигәнсез бит. Мин ДНК узарга әзермен, дип торып басты Шамил. Әле сез шулаймыни? Хәзер сезгә бала кирәк булдымы? Барыгыз, күземнән югалыгыз, юкса мин барбер кызымны алам үземә. Күрсәтегез миңа аны, дип кычкырга тотынды Шамил. Мин хәзер полиция чакырам да, Зәлиянең үлемендә гаепләп, сезгә дело ачтырам. Сез ризамы, дип куркытты аны Заһидә. Шамил полиция сүзе чыгуга тыптын калды. Соңгы арада гына да инде 2 тапкыр утырып чыкканын исенә төшерде. Куркуыннан тиз-тиз генә аяк киемнәрен киеп чыгып китте. Заһидә Зәринә өчен куркып калды. Ничек итеп аны сакларга хәзер? Бу кеше бит килеп йөдәтеп йөрергә мөмкин. Түземсезлек белән Илгизнең кайтуын көтте ул. Илдарны урнаштырыр өчен әле бер картлар йортына, әле икенчесенә шалтыратып карады баш табиб. Аның ни сәбәпле шундый хәлгә төшүен белү белән картлар йортыннан баш какты. Берничек тә ризалашмады. Хастаханәдә дә тотар чамалары калмады. Озак җәфа чигеп ятты Илнар. Һәм ниһаять аны еракка башка өлкәгә озаттылар. Казан каласы аны кабул итмәде. Чөнки ул Казанга укырга килүе белән башлаган мәкерле эшләреннән арынмады. Аны Казан каласы тәрбияли алмады.
Сынауларын да биреп торды бит югыйсә. Әмма ул аннан гыйбрәт алмады. Ул үзе майтарган хаталары, әшәкелекләре, гөнаһлары һәм тәнендәге яраларыннан да катлаулырак булган күңел яралары белән хастаханәдән картлар йортына китеп барды. Әллә каргыш, әллә ялгыш, әллә язмыш хөкем итте Илнарны. Һәр кем бәхеткә юлны үзе яра. Укыды Алсу Каюмова.